Ayaz Гыйләҗев. Яра. Илдар Кыямов укый. Борынгы Булгарда дуамал аксөякләрнең берсе юк кына гаиб өчен аталы-уллы ике адәмгә 100 таяк хөкем кылган. Ата улы алдында хурлыкка калмас өчен тешен кысып 100 таякны алган. Улының аркасына беренче таяк төшү белән илереп кычкырып җибәргән. Җәзалауны тамаша кылырга яраткан аксөяк: "И адәм, 100 таякка түзгән идең. Улыңа төшкән беренче таяктан ук нигә шулай кычкырасың?" дип сораган. Адәм: "Тегеләре тәнгә төшкән иде. Бусы нәкъ йөрәккә барып сукты бит, хөкемдар", дигән. Шәкүр. Сөләйман картның иң соңгы актыккы өмете дә киселде. Төпчеге сугыштан кайтмады. 44нең көзендә үк үзелгән иде Габдулланың хәбәре. Алайда Сөләйман үзе дә, Газиз карчыгы Зөләйха да кадерле улларының эссез-өнсез югалуына ышанмадылар. Әнә иш, Шәфигулла Хәбибенең хаты хәбәре 43нең уртасында ук килми башлаган иде. Дөреш күрәзәчесе 3 йомарланмай бәрабәренә багып үлгәнгә чыгарды. Ә егетең сугыш бетеп айда үтмәде, бакыр 5 тиен кебек ялтырап кайтып керде. Үс башыда хайран ару, гимнастерка белән чалбары уңып, җиңүчләре, балагычлары сизри башласа да, бүтән түшендәге орден медальләренең шуты юк. Талир тәнкәләр сарышкан шулпы кебек атлаган саен шиңгел-шиңгел килеп торалар. Каты яраланып госпитальдә яткан икән. Кылый Мәрфуганың Салижаны да кайтты. Ул да 4 елга якын туташтан сугышта йөреп, ялгыз әнкәсенә кыш теле чаклы 4 хат язды микән? Кайткан әнә. Кәҗә башы урамының Габделхайын Зәйдән атка салып китереп ташладылар. Ике аягы да тез тиңентен юк икән бишараның. Аяклары булмаса да кайткан, туган җирен таба алган. Башы күзе исән, куллары төп-төзек. Хатыны Саҗидә сәкедә һушсыз яткан иренең кисек тезләрен кучып-кучып 2 көн туташтан үкседе диделәр. Кайтканнарның һәммәсе диярлек беренче көнне үк булмаса да, атна өчендә югарышка Сөләйманнарга менде. Сугыш елларыннан сиңгән гадәт, авыл арасында хәбәр тиз тарала. Кайтуга ук Габдулланың өнсез-эссез югалуын ишеттеләр. Ишеттеләр дә савап санап Сөләйман картның ишеген кактылар. Берәүләргә Габдулла яшьтәш иде, икенчеләргә дус, өченчеләргә чыбык очрак булса да туган тиешле. Бүтәннәр Сөләйман картның ил агасы булуын, авыл арасындагы абруен хаклап килделәр. Кайтучылар йоп-йомшак ак киез җәелгән тәбәнәк сәкегә чак җайлашып, кысыр чәй иштеләр. Сугышта күргәннәрен, госпитальләрдә, юлда, вокзалларда юлдашларыннан ишеткәннәрен сөйләделәр. Сәке түрендә сул тезен бөкләп, 2 кулы белән шуны кычып утырган Сөләйманга да, табын белән кече як арасында күләгә кебек шым гына йөргән эре сөякле Зөләйха карчыкка да ярарга тырыштылар. "Югала торган егетме Габдулла? Кайтыр" диештеләр. Әйткәнебезчә, ярага һәр май шифалы. Кайтучыларның якты күзләре Сөләйман картны күтәреп җибәрә. Ул көймәләрнең генә дәрьяда изе калмый дип әңгәмәне сөенечле якка бора. Бу араларда гел ару тешләр керә дип сүзен йомгаклый. Иренә ышанырга һәм карышусыз буйсынырга күнеккән Зөләйха бугазына килеп тыгылган ачы төерне йотып җибәрә дә елмайганда әйтә: "Әнә иш, кайтып табылып торалар. Иншаллах, безнекенең дә ризыгы киселмәгәндер әле", дип куйгалый. Аллаһы Тәгалә алай ук шәфкатьсез булмасла, ди Сөләйман, көн яралганда кояш чыгышына карап. Зөләйха карчык иренә сиздермәскә тырышып, көн байышына карый да тирән итеп бер көрсенә. Сөләйман исә: "Әнә, Мөхәммәд картның 4 малае, 2 кияве алынды. 6-сы тиң тасырдашып кайтып керделәр. Хак 2 улының сыңардан куллары юк. Бер кияве мина ярчыгы тиеп сул күзен Герман җирендә агызган. Алайда һәр кайсы әлегә эшкә ярарлык, бала чагаларына әти, хатыннарына ир" дип, бераз ярсып әңгәмәгә нокта куя. 45нең җәе чамасыз узак узды. Ниһаять, күпләрнең өмете үзелгән, кыска сөенечләре узак хәсрәт белән алышынган айлар үтте. Көз кинәт килде. Җир туңып та өлгермәде, калын юрган булып кар төште, сиздермәстән көзгә кыш ялганды. Кышын сүнеп, басылып торган өметләр язын тагын яңардылар. Сукага, тырмага, чәчүгә төшкәч,
кышкы өннәреннән чыккан кешеләр ешрак очраша башлады, бер-берсен юаттылар, өметләндерделәр. Сүзне, сүз күңелне җылытып, бүген кайтып кермәсме дип тик тумалдан коймак изделәр. Каклаган казлар чырмаларда эреп, һаман эленеп торды. Җиләк-җимеш какларын ширләгәндә дә капмадылар. Шаулап гөрләбүк булмаса да, сабан туйлары узды. Пешәнне җыеп алдылар, урак өстедә үтеп китте. Бу юлы чиратын белеп кенә ябырылып кара көз килде. Көзге каткакларны, көзге өметләрне каплап ак кар яуды. Чана юлы төште. Инде югалганнар да табылды, үзләре кайтып җитмәгәннәрнең хәбәре иреште. Фәлән авылның фәлән кешесе улыгызны күреп кайткан дигән имеш-мимешне ишеткәч, Кәҗә башы урамыннан Хөсәен Кәримов 80 чакрымдагы Мишәр авылына, Чистай ягына кара буранда чыгып китте. Башын бөгеп, сакалын түшенә терәп чыгып киткән иде, күкрәген киереп, тула оекчан кайтып керде. Шул тикле кабаланган Хөсәен Кәримов, өр-яңа чабатасының кылкасы да калмаган. Улы исән икән, Германда пленда бергә булдык, озакламас Миннәхмәт тә кайтып җитәр дигән Мишәр. Сөләйман белән Зөләйха тирә-яктагы хәбәрләрне түкми-чәчми җыя-җыя, әбәткә кадәр төш сөйләп, өйләдән соң төш юрап, 45-тә сабырлык саклап Габдулланы көттеләр. 46-да узды. 46-да Сөләйман картның ышанычын какшаткан 2 мөһим вакыйга булды. Көннәрдән бер көнне күптәннән хәбәре килмәгән, инде югалды дигән даны ныгыган Таҗетдин малае Шәкүр кайтып төште. Хәбәрләрнең төрлесенә ияләнә башлаган югары авыл бу юлы тоташтан гөч килде. Башта ышанмадылар. Таҗетдинның бу ягы терәлгән, теге ягы авышкан ихатасына яу төште. Шәкүр бик нык җәрәхәтләнеп, камалышта калып, немецларга әсир төшкән икән. Шушы хәбәрне ишетүгә йөрәге бүтәнчә җилкенә башлаган Сөләйман карт Шәкүр солдатны көн көтте, төн көтте, 3 көн узды, атна үтте, 10 көн, Шәкүрнең шәүләсе күренмәде. Чыгып йөрми икән диделәр. Иртәнчәктә мунча керә, кичендә барып чабына дип ишеттерделәр. Чыгып та йөрмәгәч, адәм балаларын күрәсе килми торгандыр. Бераз әл-хәл алсын дип Сөләйман да Таҗетдиннәргә төшәргә кыймады. Кайткан шәпкә йөрәксенеп барып кергән булса, булай бурсаланып, тилмереп ятмас иде. Солдатларны үз түрендә күрергә гадәтләнгән Сөләйман бу юлы тәмам һушы таралып, югалып калды. Шәкүрнең килми калуында шикле бер ымда күрде. Габдулласы турында бер күңелсезлек ишетеп, шуны җиткерергә базмыйча, күз яшерәм әллә егетең. Төш, белеш дип инәлә Зөләйха бичара. Сөләйман дәшми. Күзе капкада булса да, авыл арасына чыгып китәргә кыюлыгы җитми. Нидер тота. Көн үткән сайын күңел түрендә ямьсез шомлы каралык куйра. Мөгаен, Шәкүр Габдулла белән бер чордарак алынган иде. Шуны искәреп булса да менәргә кирәк иде дә, юк. Баганалары бер турга ава төшкәннән соң сөйрәлеп кенә ачыла торган капка, куркып кына шыгырдагач, Сөләйман белән Зөләйха тәрәзәгә капландылар. Керүченең Таҗетдин малае икәнен алар чак таныдылар. Шәкүр ипләп кенә нигәдер як-ягына карана ишек алдын бүлеп үтте. Булдырга менгәч тә колагын акрын искән җилгә куеп тыңлап торды. Ишекне 2 куллап ачты. Ишектән кергәндә бусагада абынды, гаепле төс белән хуҗаларның аны көтеп катып калган гәүдәләренә карады. Сөякчел йодрыгын юмарлады, тавышын кыса төшеп кенә сәлам бирде. Хуҗалар икесе 2 яктан талпынып, аның карлыккан сәламын йотып алдылар. Мәктәптә физкультура укытучысы иде Шәкүр. Биек, авылча төз буйлы, бөдрә башлы чая егет иде киткәндә. Бөкрәеп, ярым пеләшләнеп, суырылып кайтып кергән икән. 2 яңагында да яра җөйләре зәңгәрләнеп тора. Сул күзе йомыла төшкән, ул стенадагы сәгать йөреше уңайына милт-милт итеп тартышып ала. Картлар берәү сөйләшергә сүз таба алмыйча, аккан казык кебек кымшанмыйча басып тордылар. Шәкүр ияртеп кергән кайгы хәсрәт әлегә сүзгә худ бирмичәрәк тора иде. Ниһаять, 3-4 җирдән ак кургашын белән ямалган җиз самавыр, очрашу авырлыгын җиңеләйтергә теләгәндәй, кыяр кыймас кына җырлап сәкегә менде. Киез өстенә җәелгән шакмаклы кызыл ашъяулыкка 3 чынаяк тезелде. 3нче чынаякны нәкъ Шәкүр бите кебек ашык-пошык ямалган чынаякны куйганда, Зөләйха чак кына идәнгә төшереп җибәрмәде.
Карчык Шәкүрнең йөзенә карап алган иде. Бик юка туралган, борчак уны катыш арыш оныннан иләмичә пешерелгән, уалып торган ипи килде. Хуҗа табынының юкалыгыннан читенсенеп күзләрен түбәнгә төшереп тирән генә бер көрсенде дә, кунакның кан качкан зәңгәр су иреннәренә күтәрелеп карап тынды. Кирфеге дә селкенмәде. Мәңге ачылмаска кысылган бу авыздан нинди сүз чыгар? Шәкүр сәлам биргәннән соң бер сүз әйтмәде. Ипи телемен олылап ике куллап тотып алды да, иң әүвәл авызына түгел, күзенә таба якын китерде. Бер ягы чатнаган борын яфракларын киңәйтеп иснәде. Ипи, ипекәй дип кайнарланып пышылдап, ашыкмыйча гына теленең бер читеннән капты. Сирәгәеп калган сынык тешләре арасына ипи кергәч, ул рәхәтлектән күзләрен йомды. Капкан сыныгын ялыктыргыч озак итеп чәйнәде. Чәйнәгән арада теленне әйләндерә-әйләндерә күз тирәсендә йөртте. Хуҗалар дәшмәделәр. Кунакның газаплы сүзсезлегендә алар белмәгән, моңарчы белә дә алмаган тирән бер сер бар кебек иде. Телемнең яртысын чәйнәп юткач кына Шәкүр чынаякка үрелде. Инде суына да башлаган шөгендер катыш кишер чәен вак-вак йотымнар белән озаклап ичте. Уалып тезенә коелган ипи балчыкларын, тырнаклары ярылып сынып беткән бармаклары белән берәмтекләп учына җыйды. Учин авызына каплаганда башын артка чөйде. Моң тулы күзләре көйгән кирфекләре арасына кереп югалып тордылар. Шуннан соң гына ул үзенә текәлеп торган ике пар комсыз, сүзгә зарыккан күзне абайлады. Читенсенеп учин тезенә ышкыды. Авызы майланып шомарып беткән кисәсеннән корымлы казан кебек кап-кара тәмәке янчыгы суырып чыгарды да, кем йортында утыруын абайлап, аны тиз-тиз кире тыкты. Зөләйха кунак алдында бушап калган сапсыз чынаякны самавыр борыны астына куеп, тагын чәй ясады. Борыны тыңкыш самавырдан тигәрҗеп юандыгы гына су акты. 3 пар күз текәлеп чынаякның тулганын көтеп тордылар. Кысылган иреннәр арасыннан аксак-туксак сүзләр чыга башлады. Тавышы да шушы кайдар су кебек нәзик, әйткән сүзләре дә өзек-өзек иде солдатның. Сугыш нәрсә? Нәрсә кәй дисеңме? Кулга корал кергәч сугышасың анысы. Плен яман, плен. Бер заман командирлар качып бетте. Припаслар юк. Кергәндә үк 3 кешегә бер мылтыкка 10 ярым патрон биргәннәр иде. Плен әшәке. Качтык без аннан, Сөләйман абзый. Пленнан дим. 2 түгел, 3 качтым. Икесендә тутылдым. Эт итеп кыйнап сул аяктан баганага асып куйдылар. Явыз ул, немец, вахшидән дә явыз. Әне кешкәем, ник тудырдың бу дөньяга дип кычкырасы килгән чаклар булды. Кычкырыр идең дә, кем ишетә аны? Өченчесендә Шәкүр француз партизаннары арасына барып кергән. Анда партизаннарны маки дип атыйлар икән. Тел белмибез. Кием әдәм ыстырамы? Башта ышанмадылар, ябып асырадылар, шүтеки ашарга бирделәр. Инде сүнде дигәндә, җиз самавыр тагын бер талпынып, җыламсырап куйды. Өчесе дә бу тавышка игътибар иттеләр. Шәкүр 2 төймә белән беркетелгән туш кисәсеннән дүрткел бер төргәк чыгарды. Ашыкмыйча гына сүтәргә кереште. Кат-кат чорнаган икән, башта ак чүпрәккә. Аны тараткач, эчтән кургаш кәгазь килеп чыкты. Ул да сүтелеп беткәч, Шәкүр кулында пичәтле, икегә бүкләнгән юка гына катыргы калды. Сөләйман 2 кулын сузса да, Шәкүр катыргыны ычкындырмады. Бармак очларына гына элеп, хуҗаның күз төбенә якынайтты. Шушы документ булмаса, әгәренки, Сөләйман абзый, кайту тәтеме иде? Да, дөнья бездән кәмит ясады, икмәктер. Шу алды инде халайыклар сугыш юлларында, яхшылары да бар адәм балаларының. Мәгәр арада эт кош та җитәрлек икән. Урталай бүкләнгән катыргыны язып җибәргәч, уң кырыйга сыланган берәүнең фотосы күренде. Аннан козырексыз кара кепкасын кырын салган улы күзле, ябык кеше чикерәеп карап тора иде. Җентекләбрәк карагач Сөләйман карт кәртечкәдәге кешенең Шәкүр икәнлеген төсмерләде. Күзе әлегә шактый ачык күрсә дә, латин хәрефләре белән язылган сүзләрне укый алмады. Гадәтенчә, "Мәле син әйтәм, карашы" дип катыргыны каршыгына сузмакчы иде. Шәкүр куркынып катыргыны үзенә тартты. Макиларда булуымны раслаган документ дип аңлатты. Кәртечкәдә Шәкүр хәзерге сыман тауша алмаган. Күзләре дә исән түзек, шәше дә белен кебек кара кепкасы астыннан бүселеп, бүдрәләнеп тора. Димәк, Франциядән соң да күрәчәге булган икән егетнең.
Сораштырасы килә картның. Түземсезлектән эче авыртты. Күз аллары караңгыланды, әмма өлгермәде. Шәкүр икенче чынаягын эчә башлады. Бу юлы да бер дә ашыкмыйча, кулыннан чынаягын тартып алмагайлары дип як-ягына караңгылап, анда да кабаланмыйча тәмләп эчте. Эчеп бетергәч, ипләп кенә йомырысын чынаягына каплады, ике учында Зөләйха сунган чүплән башлы шакмаклы тастымалга сөртте. Ис калмаганмы дип тастымалны күз югарысына күтәреп карады. Шуннан соң гына сәкедә тез турында яткан документын баягы тәртипкә китерә башлады. Башта ак кургаш кәгазь белән урады, аннары ак чүпрәккә төрде, төргәк капкачлы кисә төбенә кирип урнашты. Ике төймәсендә ныгытып каптыргач, нидер әйтергә теләп талпынды, сүзе бер кавым ишетелми торды. Франциядән инглизләр юлып алды безне. Коткардылар да әсир итеп, проходка тиеп, илләренә аппардылар. 3-4 көн тоткач ук Англиядә калырга кыстырга тотындылар. Үзә төтәгенә түгел, көн сайын үгетлиләр. Шәтердәп торган бер марҗа титрәгенә урысча сөйләп, без әзмәс французча да сукалый башлаган идек. Әллә урысчаны аңламыйлармы дип французча да кыстап карыйлар. Инглизчә дә кыстыралар. Ә без татарлардан 2 егет идек. Кайтабыз дигән русча да, татарча да җибәрәбез тегеләргә. Терәлеп катты тегеләр. Рәшәгә кайтсагыз, башыгыз Себердә шәрәяшәк диләр. Күрәбез, җәлләп сөйлиләр. Калучылар булдымы? Диде ашыгып каушап Сөләйман. Эт кош булмаган җир бармы? Кемдер калгандыр. Мәгәр минем сүзем гел бер булды. Кайтам, ифшо. И анда күргәннәрне сөйләсәң, Сөләйман абзыкаем баш китәчәк. Англичанда да безнекеләр күпме? Дип сүз катты хуҗа иләс-миләс кенә. И кым-кырыш. Аларда күргәннәр инде актыккысы дисәк, мин әйткәнгә син ышанмассың, Сөләйман абзый. Аннан башны исән-аман алып кутылдык. Кызыл әләм селкеп узатып калдылар. Яр буена җыелган халык юлга ризыгын мазарын бирде. Илегезгә кайткач кирәге чыгар дип кием салым тоттырдылар. Союзниклар. Кызыл әләм селкеп каршыда алдылар. Пароходтан төшкәч җирне кочаклап, җылашабыз. Кутылдык дип бер-беребезне үбеп тә алабыз. Бер баракка илтеп яптылар да сәгать ярым үтте микән, ишек алды сыман җиргә чыгарып тезделәр, чишендерделәр, авызларны ачып карыйлар. Кәгазь мазар акча эзлиләр дип пышылдаша иптәшләр. Шәп шәрә торабыз шулай. Актык чиктә әйберләремне аралап шушы документны саклап кала алдым. Аны да алмакчы булалар. Бирмәдем. Артка лык-лык тибәләр. Әле генә үпкән туган ил җирен тырмый-тырмый җыладым. Фильтрация пунктында ярты ел яттык. Немец хәтәр иде. Булар алардан да хәтәррәк булып чыкты. Чакыраларда мылтык түтәсе белән төяләр, таяк белән кайызлыйлар. Англиядән нинди задание белән кайттың? Син кайсы ил шпионы дип теңкәне корыталар. Тикшергәндә ялгышлык белән француз телен әзмәс беләм дип ышкындырганмын. Рәшәй җирендә авызың биктә турсын икән улагай. Ачылмасын да, ябылмасын да. Шәчләрем картаеп куелмады. Учма-учма юлкый торгач сирәкләнде. Шушы документ булмаса исән калулар юк иде. Шәкүр түшенә бер сукты да, тәрәзәләргә төшкән моңсу кояш нурларына карап тынып калды. Аның сеңердән генә торган аягына йомшак, җеп-җылы кай песи килеп уралды. Зөләйха карчык күзенә терәлгән явылыкның чылануын күрсәтмәс өчен җәһәт кенә кече якка кирип китте. Кайтыр! Габдулла да кайтыр! Диде Шәкүр саубуллашканда. Ул югала торган егет түгел. Үлеменә дә бирешмәс. Сугышта премьер башлап куркак үлә. Алайда Сөләйман абзыкаем, мин сөйләгәннәрне берәүгә дә тишмә. Җанның тиз генә чыкмаганлыгын әйтергә теләп, премьерга гына сөйләдем буларын. Кайттык менә. Ахыры хәерлегә булсын. Кайтыр, Габдулла. Килеп үзләрен юаткан өчен бүтән чагында чын күңеленнән рәхмәт укып кала торган Сөләйман бүген Шәкүрнең соңгы сүзләренә ышанмады. Киресенчә шундый кискен вакыйгалар тутырып үткәннәрен сөйләгәннән соң һич көтелмәгәндә әйтелгән төче сүзләр аны шиккә төшерде. Шәкүр нидер белә, нәрсәнедер яшерә кебек тоелды. Бүтән чакта солдатлар булып киткәннән соң ничектер күңелләре ачыла торган иде. Сөләйман белән Зөләйха кайта-кайта Габдулланың бала чагын, егет булып җитүен, сугышка чыгып киткән көнен ваклыклары белән хәтерләп, тәмләп сөйләшә, һәр чак яңача сагына торганнар иде. Бүген икесе урман аланының ике читендә моңсу сагыш галәмәте булып утырган ике төп кебек тып-тын калдылар. Шулай тәкъдирдә язганы булды. Кайтасылар кайтып бетте,
югалып торганнар табылды, хәбәре юкларның хәлен сугыш елларында азынган күрәзәләр, багучылар, әпши карчыклары ачып бирде. Улың вафат, көтмә, диделәр алар бактыручының коры кулына карап. Ашлы сулырак өйгә тап булсалар, кайта ирең яки улың, күрдә тур. Әйткән иде диярсең, уравыш юллардан кайтырга чыккан, диештеләр. Дөреш күрәзәсе фәләннәргә төшкән дигән сүз йөри башлауга, алъяпкыч итәгенә бер дистә күкәй тутырып, шуның янына барырга ниятләп чыккан иде Зөләйха. Капка төбендә аны карты туктатты. Кая барасың? Тәкъдирдә язган икән кайтыр. Дистә күкәеңне әнә Биби Җамалларга керт. 5 баласы белән ятим калды, савап булыр. Шәкүр кирип чыкканнан соң атна үтте микән, Зөләйха карчык түбән очтан каударланып, битеренеп кайтып керде. Шәкүрне кичә иртәнчәк Зәйдән килеп алып киткәннәр. Бүген дә кайтармаганнар, диде ул керәкрешкә. Сөләйман картның йөрәге өзелеп төшкәндәй булды. Йөрәге дөрес сизенгән икән. Шәкүр югалганның 3нче көнендә үк аны районга чакырып алдылар. Барса да барды Сөләйман, бармаса да барды. Язуда военкоматка фәлән сәгатьтә килеп җитәргә диелсә дә, военкоматта аңа бүтән юл күрсәттеләр. Кызыл кирпечтән салынган тимер рәшәткәләр тоткан вак-вак тәрәзәле бу йорт яныннан үтеп китәргә дә шүрли иде туры яшәгән Сөләйман. Бүген башын аска иеп, кипшергән иреннәрен ялап шул ихатага барып керде. Ялтыр киң кайышлар белән билен, иңен кат-кат ныгытып буган яшь кенә бер егет күп сөйләп аңлатып тормады, картның якасыннан эләктереп алды. Чит ил шпионы сездә булган? Шәй янында озаклап сөйләшеп утыргансыз. Нинди задание белән кайтуын сөйләдеме? Сезнең әлегә изе табылмаган улыгыз Габдулла белән кайсы илдә күрешкәннәр? Шәкүрнең нинди планнарын беләсез? Улыгыздан алып кайткан хатта нинди сүзләр бар иде? Киң кайышның бер сартыннан берсе яудырган авыр сораулары күктән төшкән ташлар булып мин аңгырайтты. Сөләйман җавап бирә алмады. Күзләрен чилт-чилт йомып сантыйланып утырды да утырды. Аны бүлмәдә кичкә кадәр тоттылар, янадылар, төрмә белән куркыттылар. Иң ахырдан, улыңнан бер хәбәр килсә, немедленно безгә җиткер, дип җиз төймәләр белән чуарланган калын ишектән кырыс кына чыгарып җибәрделәр. Бәлә бәләне ияртә. Кайгы бүтән кайгыларга да юл саба дигәннәр. 2нче көнне кичкырын өйгә Мөхәммәд карт килеп керде. Сөләйман белән Мөхәммәд яшьтәшләр. Бала чакта җан дуслар булмасалар да бергә тәгәрәп үстеләр. Исәйгәч, кичке уеннарга, аулак өйләргә бергә йөрделәр. Олыгайгач та читләшмәделәр диярлек. Мәгәр сугыштан соң аралар ерагайды. Юк, Мөхәммәднең 4 улы, 2 кияүе исән аман әйләнеп кайтканнан көнләшмәде Сөләйман. Кайтсыннар бүрек. Бүтән киткән кеше үлеп калырга димәгән. Дөнья бетмәгән, дөнья читенлек белән булса да яши. Югары авылда да аны кемдер яшәтергә, алга таба илтергә тиеш тирле баса, бер үк кайтсыннар гына. Тулларны юатырга, үксезләрнең күз яшын сөртергә җылы куллар кирәк. Мөхәммәднекеләр нәсел-нәсәпләре белән инсафлы, кешелекле, гадел яшәделәр. Исән кайтканнар икән ишле бала чагалары куанычына, эшчән хатыннары сөенсенгә. Бер уе белән гаҗәпләндерде, бер сүзе белән өшетте Сөләйманның тәшвиш тулы җанын Мөхәммәд. Шул авыр сүз арага җил кертте. Сугышка кадәр югары авылда җыйнак кына ипле генә мәчет бар иде. Айлы манарасы авылны бизәп, гүзәллек биреп тирә-юньне ямьләп тора иде. Мөхәммәд тә, Сөләйман да ни сәбәптәндер мәчеткә барып йөрмәделәр. Ата-бабалары бәйрәм-сәйрәмнәрдә пушкыртып җибәргәләгәч, кирип чыгалар да шуның белән вәссәлам. Укыган дыгалар да гап-гади такмазадан узмады. Ят татыр, идәннәре тап-такыр. Олыгая төшкәч тә күңелләре мәчеткә тартылмады. Инде сугыш ачылып илдә хәүф башлангач, Мөхәммәд кинәт үзгәрде. Мәчетнең манаралы чакларын сагынып сөйләде. 2 сүзнең берсендә Аллаһы Тәгалә, Ходай, Тәңре дигәннәрне кыстырды. Сөләйман бу юлы кырдашына иярмәде. Әйткәнен әдәп белән тыңлады, каршы төшеп әрепләшмәде, җайлашып та маташмады. Шулай яшәп ятканда 45тә Мөхәммәд Сөләйманны урамда туктатты да, Тәңредән ерагайдың кырдаш, диде. Көтелмәгән, ят гаепләү иде бу. Болай да Кураш Сөләйман картайса да туп-турысını саклаган озын буйлы Мөхәммәд алдында куырылып төште. Менә мин сугыш елларында 5 вакыт намазының берсен калдырмадым.
Намаз арты сайын улларыма, кияүләремә исәнлек именлек сорап бер Ходама ялвардым. Теләгәннәрем кабул булды иншалла. Ялваруларым барып иреште. Балаларым тезелеп исән кайтты. Мең шөкерләр Ходама. Турыдан-туры әрләү дә, кыйыклатып кына мактану да бар иде бу сүзләрдә. Әр сүзләренә Сөләйман көтелмәгәнчә 40 җавап кайтарды. Андый изге җан икәнсең, кордаш. Тәңре белән турыдан-туры алыш-бирешкә дә керер чамаң бар икән. Нигә шунда бер тапкыр булса да минем улым өчен дуга кылмадың? Нигә аның исемендә Худайга ирештермәдең? Гарәфә киче иде бу. Кичтән гаеткә барырга ниятләнеп яткан Сөләйманның иртән нигәдер зиратка аягы тартмады. Бармады карт. Күтәрелеп бер Худасына каршы сүз әйтмәсә дә, күңеле икеле-микеле уйлар белән туп-тулы иде. Соңгы дәвердә әҗәл, үлем, тәмук газаплары хакындагы авыр уйлар күңеленә еш-еш хуҗа булып алса да, Сөләйман җир кешесе иде. Җирдә яшәүенә куанып, яшәүеннән тәм табып, курыкмыйча яшәде. Моңарчы үз гомерендә 2 тапкыр гына Худайга эндәште. Икесендә дә балалары өчен ялварып баш орды. 3 балалары булды аларның. Көтүп алынган, кадерле, тансык беренче балалары кыз иде. Разыя исемле. 4 яшенә кадәр ул бу сизелмәгән иде. Кыз 5 яшенә чыккач, ата-аналары аңа шигәебрәк карый башлады. Яшьтәшләреннән соңгарак кала түгелме бу бала? Гәүдәгә дә кәй, аяк-куллары да нәзегрәк, муены да нечкә. Кызны айрым ашатырга тотындылар. Алдыннан куе сөт, каймак, май үзмәделәр. Табадан сикереп төшкән беренче коймаклар да аңа булды. Егәр кертә, тәнне ныгыта дигәч, татарда булмаган яшелчә ашларын пешерделәр. Юк, кыз тамакка нәзберек калды, буйга да үсмәде. Беренче классның беренче көнендә үк кызга кәтүк дигән кушамат тагылды. Җылап кайтты кыз, атна буе сабагына йөрмәде. Укытучысы килеп юатып, китап каләмнәр туттырып юмалагач кына, киндер букчасының пышмагын чәйнәп мәктәпкә китте. Телгә беткән шәтертән кыз булып җитеште Разыя. Ызгышканда берәүгә дә авыз ачтырмады, оятсыз сүзләр белән олыны да, кичене дә җиңде, үзенә буйсындырды. Тулы булмаган урта мәктәп тәмамлап, 1 ел яшелчәдә эленке салынкы йөрде дә, туып үскән авылына, ата-анасына күрше күләнгә ләгънәт укып, яман сүз белән каргап, яраслауга торф эшенә китте. Ата-анасы хәйр-фатихасын бирмәде, кыз сорамады да, китә башлагач күңелләре балавызланган ата-ана кызларын җылап, хәерле сәфәр теләп озаттылар. Шул көнне кичтән, аулаграк чакны сагалап алып, Сөләйман шишмә башына, йомыры таш эргәсенә менде. Кесәсеннән ак намазлык чыгарып чирәмгә җәйде, кыйблага карап тәңресенә баш орды. Бердән бер кызымны харап итмә, берүк. Түбәнеш Ибраһим көненә калдырма. Ибраһим кызы Марига урман кисәргә барган җирдән куенына акча, бүксәсенә бәбәй тутырып кайткан иде. Аңа зиһен бир, түземлек өстә, ярдәмеңнән ташлама дип ихлас ялварды. Шишмә анасының хәтерен саклап, Тиле Баһавига, Аксак Сиддикка садакалар бирде, тирә-юнең диванасы Гыйлванны атна дәвамында ашатып ишертеп өендә асрады. Озак кайтмады Разыя шул китүеннән. Үзе шикелле үк тәбәнәк, дәү шуен башлы муенсыз рус егетенә кияүгә чыгып, бергә җайсыз кысылышып төшкән сап-сары фотоларын салдылар да тындылар. Сугыш беткән көзне каты, җирән, кыл чәчле, сипкеле пучук борынлы муенсыз 2 малайын ияртеп, Разыя югары авылга кайтып китте. Малайлар татарча бер авыз сүз белмиләр, үзләренең татар имие имгәннәрен онытканнар. Бабаларының көмештәй кыска чәче өстенә кунган кара кәләпүшне бер-берсенә төртеп күрсәтәләр дә, ярыла-ярыла көләләр булар. Чаплашка, чаплашка дип шаркылдыйлар. Сөләйман оныкларын иркәләргә кулын сузса, яраслау муенсызлары шырылап качып китәләр. Прәнек кәнфитне дә кыргый бүреләрдәй карап тартып алалар да качалар. Озак юанмады Разыя. Тиз китте. Ата белән ана тынычланып калдылар. Икенче балалары Юсуфҗан таза бәдәнле, егәрле егет булып үсте. Төскә биткә дә күркәм, теле дә ягымлы. Сөләйман белән Зөләйха аңа карап сөенеп туймадылар. Әмма егетнең бер кимчелеге бар иде. Артык тамаксау. Ашарга утырса һич туюны белмәс, гуҗ бине гонук иде. Бер утырганда 12 бәрәңге дурычмагын күз ачып йомган чөбекләп куя. Ярма ташы хәтле бәлешнең йогында калдырмый, ояга менеп 8 җылы күкәй ишә. Олы бер шүлмәк сөтне тын тартмыйча шөмереп бетерә торган иде. Ипи телемен кул яссуы калынлыгы кисә.
Вак бәлешләрне бер кабуда йота, ашны, ботканы шүмеш хәтле агач кашык белән сусайды. Пилмән бөгә башласа, Зөләйха кулсыз кала. Чөнки Йосыфҗан бер утыруда 200 пилмәнне сыпыртып бетерә иде. Яшь чагыннан шундый бирән булып үсте. Үскән саен кумагайлана барды егет. Кунак килгәндә, табында ят кеше барында аны кеше якка күчерә башладылар. Авыл арасында Сөләйманның Йосыфҗаны бирән булган, гуш кебек тыгына икән, һич туйдырыр әмәл калмаган дигән яман сүз чыкты. Разыяның авыл күрше арасында йөргән сүздән туеп, башын алып улакканын яхшы аңлаган Йосыфҗанны аяп, төрле гайбәтләрдән сакларга тырыштылар. Мәктәпкә узатканда ярты бөтен ипигә ярты кадак май ягып тамагын ныгыттылар. Букчасына вак-төяк ризык, 4-5 катлама, миштә тәгәрәткән 2 кило бәрәңге, киндер, мәктүбе ише туклыклы ризыкларны төяп җибәрәләр иде. Тутырып җибәрәләр, кайтканда букчада бер бөртек ризык калмый. Йосыфҗан авыл уртасындагы мәктәптән югарышка кадәр разбой салып менә, «Әнәй, карыным ачты!» Зөләйха малайны капка төбенә чыгып, я күпер өстенә үк менеп каршы ала. Кулында әрчелгән күкәй, карабыдай тәбикмәге яки бер кыерчык ипи була. Көтү каршысына төшкән Йосыфҗан әнкәсе кулындагы сарыкларга дигән каткан-котканнарны чәйнәмичә генә йотып җибәрә иде. Сабый чагында тавыкларга сипкән ярманы чүпләп, ярма ташы ялап теңкәгә тигән малай үскән саен бирәнен кутыртты, ашады да ашады. 41-нең июнендә үк Йосыфҗанны сугышка алдылар. Немец ядрәсеннән дә артык курыкмады Сөләйман. Сугышта кеше үлеп бетми, бомбалар, миналар турында да уйлап хафаланмады. Сугыш икән, күрәчәгең үзең белән. Кеше арасында ничек тә үз-үзен югалтмас. Бер җәһәттән борчылды ата күңеле. Улы тамагын ничек туйдырыр? Солдат өйрәсенең бүген куе, иртәгә сыйык, берсе көнгә бөтенләй тәтемәслеген карт яхшы чамалы иде. Разыясына ак юл, хәерле сәфәр азагы сорап, шишмә башына менеп, йомры таш ягасында Худасына ялварганнан соң, нәтиҗәсе күренмәгәч күкләр белән арадашлыгы тагын бер сызыкка суынган булса да, ул борынгыдан, ата-бабасыннан килгән ныклы гадәт буенча, нәкъ кичке иңгердә янә тау башына менде. Күңеле тулып ашканга, чыдары бетеп, моңсуланып, Тәңрегә ялварды. Йосыфҗанымның карынын тук ит. Тап әмәлен, берүк әдәм көлкесенә калдыра күрмә дип иңрәде ул. Шишмә анасының рухына багышлап, Сукыр Миңлебикәгә тавык суеп илттерде. Тиле Баһави ул чакта үлгән иде инде. Әрвахлар рухына кат-кат дуга кылганда аны да онытмады. Аның намына да оҗмах сорап Худага ялварды. Урынын җәннәттә ит бичараның. Бу дөньяда татымаган рәхәтлекләр әйлә. Теләкләре изге, сүзләре ак иде. Әмма бу теләгдә кабул булмады. Тәңресе чарасыз калган атаны тыңламады, бик күп адашкан күңелләргә юл табышкан, ятимнәрне иркәләгән, тулларны юаткан шишмә анасы аның гүзерен ишетмәде. Йосыфҗан сугышка да барып җитә алмады, шунда шанлы шәүкәтле шәһәре Казаннан еракта түгел, Суслонгер дигән каһәрләнгән урында запас полк татырганда эше китеп, дизентерия дигән афәттән җан тәслим кылды. Хурланды Сөләйман. Атна ай дигәндә сакалы тоташтан агарды. Гәрләнде Зөләйха, төс сынлы бүтән карчык иде, сыгылып төште. Кызы кыз булмады, улы ул. Тугры ире Сөләйманнан уялды. Яулыгы белән мин кунган авыз читен генә түгел, күз кашларын бөркәп йөри башлады. Сул беләгенә тимрәү чыгып йөдәтте. Гомере тоташ хурлыктан тора кебек тоелды. Йосыфҗанның вафаты хакында авыз ачып сөйләргә читенсенделәр. Әзмәүрдәй ир-егет булып сугышка, ил сакларга чыгып китте. Тфу! Дөньялыктан алып киткән ширен телгә кертмәс өчен әллә ниләр бирерсең. Иш китеп якты дөнья белән араңны үз инде. Куркак белән так янәшә йөриләр. Куркакның ише китә диләр югары авылда. Тамак тамукка кертә. Тамак эт белән бер сукмактан йөртә. Ашагандыр шунда бер-бер ярамаган ризык бирән корсак. Улы хакында шундый яман уйлаганы да булды Сөләйманның. Инде бар өмет, соңгы өмет төпчек уллары Габдуллада иде. Габдулла. 4 саны төгәл туды. 6 айда 2 ирен арасында тешләр җемелдәде. 11 айда тәпи басып китте. Яшь ярым дигәндә теле тәмам ачылды. Башлап әйткәне әттә булды. Тиз-тиз үсте, җитез булды. Яшьтәшләреннән бер ягы белән дә калышмады. Зиһене нык, кулы егәрле, нәфесе тыйынкы, тамакка ашавыда ипле килешле, һәр яктан камил иде Сөләйман белән Зөләйханың төпчек уллары. Олан дибендә шәйде Сөләйман улына чиксез яратып, оланым,
Төпші китеп балайны артык иркәләмәделәр. Күрше күлән көнләшеп, иелеп суда эчмичә үсте Габдуллалары дисә дә, ышанмагыз, иркәләмәделәр. Күз тидерүдән курыктылар. Малай тиз тернәкләнде, ут борчасыдай үсте, бик яшьли кул арасына кереп, әтисе белән пешәнгә чыкты, ат сакларга йөрде, сабан тырмага да яшьтәшләреннән иртәрәк төште. Тагын бер күркәм ягы бар иде баланың. Моңлы иде ул, җырчы иде. Тавышы үтә моңлы иде Габдулланың. 5нче класстан аны авыл сәхнәсенә менгерделәр. Инде моннан ары бер концертта аның моңлы тавышыннан башка үтмәде. Габдулла үсеп буйга җиткәч, авыл яшьләре бик улы хәстәрен күреп, Галиябану пьесасын куйдылар. Габдулла Хәлил Галиябануны түбән очның Зәйтүнә уйнады. Авыл халкы йылы-йылы ах итте. Инде сакаллары чаларган ил агалары да шушы кичтән Габдулла очраганда беренче булып бөгелеп сәлам бирделәр. Ул үтеп киткәч, борылып карый торган булдылар. Яңа ел алдыннан декабрь азагында аларны район олимпиадасында җиңүчеләр итеп зәйгә чакырдылар. Авыл артистларын, кием салымнарны, декорацияләрне төягән 6 ат, дуга кыңгырауларын шиңләтеп, буран уйнатып зәйгә барып керде. Зәйдә ул чагында күбесенчә руслар яши иде. Югары авыл танытларын ишетеп беләләр, район газетасында Габдулла белән Зәйтүнәнең рәсеме басылды. Җырчы моңлы егет хакында халык арасында сүзләр күп йөрде. Шул сәбәплеме, спектакль карарга байтак халык җыелды. Клуб Кызыл Чиркәүгә урнашкан иде. Кыш буе ягылмаган Чиркәү клубның аулаграк почмакларында бәс сарылып яткан. Мәктәп директоры сәхнәгә чыгып, Галиябануның эчтәлеген кыскача гына русча сөйләп бирде. Аннан уен башланып китте. Салкынны да, почмактагы бәсне дә, залда руслар утырганында туймадылар югары авыллар. Габдулланың моңы һәммәсен әсир итте. Спектакльне менә дигән итеп уйнап чыктылар. Күңелләрне тетрәндереп җырладылар. Олы якалы, озын итәкле йомшак бәрән тулыпларга чумып, Габдулла белән Зәйтүнә арка терәп бер чанада кайттылар. Клубта чакта туңганны сизмәделәр. Чанага утыргач, әллә ничек кенә тәннәре өшеп, калтыранып китте. Җылынырга тырышып, алар бер-берсенә тыгызрак тартылдылар. Толып аша булса да бер-берсенең тән кайнарлыгын тоеп, юлның шактый озынлыгын да, суыкның көчәя баруын да абайламадылар. Гаҗәп, эштә, репетицияләрдә гел бергә булып кичке уеннарда очрашып, кулга-кул тотынышып җырлап биеп йөргәннәрдә Габдулла белән Зәйтүнә аңлаша алмаганнар иде. Шунда 12 чакрым арада Зәй белән югары авылны тоташтырган кышкы юлда алар бер-берсенә үтә якын икәнлекне аңладылар. Оеп кына кар явып торды. Талгын-талгын күтәрелгән җил ишле кар бөртекләрен өертеп уйный. Дугадагы көмеш тавышлы пар кыңгырау, туктаусыз шиңгелдәп төнге юлны бизи, аңа гаҗәеп кабатланмас ям өсти. Тирән чукырга төшкәндә дилбәгәне тоткан егет, ул Исмәгыйльне уйнаган иде, атка ирек куеп шөңгереп җибәргән иде, чана салулады. Зәйтүнә белән Габдулланы калын йомшак карга сибеп калдырды. Бусы да бер мәзәк иде. Ялт итеп калкынып өлгергән җитез егет сикереп торып Зәйтүнәгә булышты. Кыз ныклап аякланып өлгергәнче аны кочагына алды. Әллә иреннәр иренгә тиде, әллә юк, белми дә калдылар. Әмма егет белән кыз арасында нидер булды. Нидер туды. Нидер мәңге югалмаска яралды. Чанага менеп утыргач, алар аркаларын аркага якын китерергә куркып бардылар. Йөрәкләр бер-берсен ышанычлы аңлаганнан соң, язгы чәчкәләр кебек ачылып киткән күңелләр ихтыярсыз бер-берсенә тартылганда, мәхәббәткә сүзләр кирәк микән? Габдулла белән Зәйтүнә теләп тә, очраклы рәвештә дә гел очрашып тордылар. Кичләрен ул Зәйтүнәне озата барды, ниләр хакында гына сөйләшмәде алар. Авылның бүгенгесе, үткәне, яшьләр, картлар, чит ил хәбәрләре, кайсы якка керсәләр сөйләшеп туймаслык гади сүзләр таптылар. Мәгәр алар бер чакта да сөю, гыйшык-мышык турында әңгәмә кузгатмадылар. Сөям димәде Габдулла. Зәйтүнә дә ул ят кадерле сүзне әйтергә базмады. Сүзләр икесе өчен дә артык иде. Югары авылның ике җырчысы, егет белән кыз, иң нечкә күңелле табигать балалары, бер-берсенә әнә шулай сүзсез генә тартылдылар. Сугыш башланды. Габдулла Юсуфҗан абысыннан 3 көнгә соңга калып китте. Кичен алар Шишмә башында тарлавыкта очраштылар. Икесе ике яктан килеп, йомры ташка кулларын куеп тордылар.
Сөям димәде Габдулла. Аның шын күңеленнән гомерлеккә яратуын Зәйтүнә булай да белә иде. Мин дә димәде кыз. Зәйтүнәнең бары тик үзен генә сөйгәнен, җаны тәне бөтен барлыгы белән яратканын Габдулла аңлый ала иде. Көт мине димәде Габдулла. Зәйтүнәнең атна айлар гына түгел, еллар буена үзен көтәчәген, мәңге тугры калачагын белә иде егет, инана иде. Көтәрмен димәде Зәйтүнә. Ул да шушы моңлы егетне, бердән-берен, кадерлесен мәңге көтәчәген, аннан башка яши алмаслыгын сизә иде. Ике арада тиңдәшсез олы бер сер бар иде. Тормышта кеше арасында алар ике кеше, Габдулла белән Зәйтүнә булсалар да, кадерле еллар дәвамында сәхнәдә Хәлил белән Галиябану булып калганда, аларның икесенә бер җан иңә иде. Уен белән чын, шул кадәр тыгыз аралашалар иде ки, егет белән кыз татлы кавышу хисләренә чынлап турып чумалар иде. Җыр булып түгелгән сүзләр, моң булып ташыган җырлар алар арасын мәңгелеккә ныгытып өлгергән иде инде. Алай гынамы? Мирхәйдәр Фәйзи, татарның бөек мәхәббәт җырчысы, Габдулла белән Зәйтүнәнең Хәлил Галиябануы аша залда утырган яшьләрне дә уятты. Аларның бәгырен җылытты. Шул гади вакыйгалардан торган бөек спектакль күпме буын яшьләрендә мәхәббәт иманы тәрбияләде. Җан кинәт икегә бүленде. Габдулла китте, Зәйтүнә калды. Габдулла китте дә югалды, кайтмады. Сөләйман карт белән Зөләйха карчыкның соңгы өмете суынды. Шәкүр кирип чыкканнан соң, Сөләйман картны рәшәткәле тәрәзәгә чакырып алганнан соң, аларның өмете тәмам киселде. Нидер сынды, нидер üzülде. Габдулланың кайтачагына ышанган ярты җан Зәйтүнә калды. Ул көн туса тилмереп җанының икенче яртысын, Габдулласын көтә иде. Габдулланың кайтмаслыгына Сөләйманны ышандырган икенче шомлы шикне Шәкүрдән соң Мөхәммәд, аның кордашы, алып килде. Шәкүр дә югалды. Тик аның кая таба китеп гаип булганын югары авыллар чамалыйлар иде. Аяз Гыйләҗев. Яра. Мөхәммәд. Мөхәммәд аларга истә оста югында көтмәгәндә килеп керде. Гомере буе тик торуны белмәгән Сөләйман карт колхоз эшеннән бераз читләшсә дә, өй арасында тынмый шөгыль күңел юаткычы табарга тырыша. Ихатада, өй арасында мәш килә иде. Купкан койма такталарын икешәр-өчәр тапкыр үлчәп, вәзенләп ныгыта, ишек алдан урам тыкрыкларны һәр иртәдә себереп чыгара, тавыкларга җим сибә, койдан су ала, ялгаш чапчакларны мөлдерәмә тутырып куя. Кышын эш тагында ишәя. Ул һич иренмичә урам карын көри, тыгырыктан шишмәгә юл ача, бер караңгыдан икенчесенә кадәр үзенә эш таба иде. Мал туарның астын карау, ашату эшертү, мишкә утын кертү, кеше улактан кулашага көл тутырып ындырга сибү, һәммәсе аңа йөкләнгән. Аның өстендә иде. Брук Зөләйха хаталанып Сөләйманның эш өлешенә кермәсен. Карты күз агы белән карап бер генә сүз әйтә. Сиңа әйтәм. Шуннан һәммәсе үз урынына кайта. Сөләйман үз эшендә, Зөләйха үз сукмагында. Өйдә, хуҗалыкта аңа да эш җитәрлек. Сугыштан соң беренче тапкыр кибеткә кадак кайтты. Аны күкәй тапшырганнарга бүлеп бирделәр. Сөләйман булдыр баскычының күгәреп-чиреп беткән кадакларын суырып, алар урынына яңаларын кагып маташа иде. Җил капка ыңгырашып кына ачылды. Аннан шактый җитез кыланып Мөхәммәд килеп керде. Өстендә яңа дип әйтерлек яшел бушлат, аягында таза солдат ботинкалары. Сөләйман аны күргәч, ямаулы брезент бияләйләрен билбавына кыстырды да, читкә борылып борынын сеңгерде. Кулын алъяпкы читәгенә сөртеп, кордашын ым белән генә утырырга чакырды. Шунда баскыч тактасына утырып дога кылдылар.
Соңгы айда аларның юньләп очрашканнары да, очрашсалар юньләп сөйләшкәннәре дә юк иде шикелле. Ни сөйләшсеннәр? Сукмаклары бер булса да, язмышлар үзгә. Сүзләр ялганмый, берекми, оешмый. Мөхәммәд 45-тә малай артыннан малай каршылады. Артык җәелмичә генә каршылау мәҗлесләре үткәрде. Сөләйманны баштарак өндәп караганнар иде дә, төшмәгәч чакырмас булдылар. Малайлар артыннан түш киереп кияүләр кайтты. Мөхәммәдне очраткан сайын Сөләйман үзенең ятим ялпы калуын, бәхетсезлеген ачыграк аңлый, күңеле өшеп, җаны тараеп кала иде. Нигә килде икән бүген? Нишләп йөри? Килгән икән йомышы бар. Килгәч тын гына буйыгып утыра икән, йомышы авыр, четерекле дигән сүз. Мондый чакта килгәннең сүзен ишетергә кирәк. Берсе өйгә өндәргә ашыкмады, икенчесе әнә шулай такталары ашалган баскычта утырган килеш кенә йомышын кузгатырга яхшы сынмады, шактый вакыт тынсыз утырдылар. Ниһаять, Мөхәммәд башын калкытты. Сүз йогыннан сүз ясап, тактада таралып яткан кадакларга ымлады. "Яңартабыз диген, диде. Сырауы чырайсыз, төссез иде. Моны икесе дә аңлап, тагын сүзсез дәрьяда ага башладылар. "Бакчага керик булмаса", диде Сөләйман. "Улы кешене баскычта утырту килешми, кунакны өйгә дә дәшәсе килми иде. Шәкүрдән соң берәүне дә күрәсе килми иде Сөләйман бичараның." Керделәр, утырдылар. Сүз сүрән генә үргеп китте. Сүрән үргесә дә, Мөхәммәд әйткәннәр Сөләйманның баш түбәсенә агач тукмак белән китереп суккандай булды. Мөхәммәднең сугыштан исән-имин йөреп кайткан, өйләнмәгән улы Кәримҗан Зәйтүнәне алырга ниятләгән дә, ике якта ризалашкан. Хәзер эш анда, Сөләйманда гына терәлеп калган икән. Төпчек улының теләген куәтләп, Зәйтүнәне киленлеккә сорарга йөри икән Мөхәммәд. Шәкүрдән соң гел томаланып торган кулагыннан үтеп, бу хәбәр аңына барып җиткәч, Сөләйманның Мөхәммәдне пыр туздырып куып чыгарасы килде. Ни пычагыма йогышсыз йомыш белән аның катына килгән ул? Ярый, Зәйтүнә ятим бала булсын ди. Кызның әткәсе, Сөләйманның яшьлек дусты Габделәхәт, күп еллар элек чәчәк зәхмәтеннән дөнья куйды. Ярый, шулай да булсын ди. Габделәхәтнең җан дусты иде, хак. Ә Зәйтүнәнең кеме инде Сөләйман карт? Кеме? Ярак кардәше дә түгел ичмасам. Кызны очратканда юньләп сөйләшкәннәре юк. Очратса, Зәйтүнә шып туктап кала да, чамасыз алланган битен читкә борып, күзләрен яшерә. "Сау гына йөрисеңме, балам?" Әйткән бар сүзе шул Сөләйманның. Ни белә Сөләйман Зәйтүнә турында? Нинди уртак гамнәре бар аларның? Бармы? Булганмы? Калганмы? Өйләнә икән өйләнсен әйдә Мөхәммәднең кәнфит суырып үскән төпчеге. Ул Кәримҗаннан гаеп кыек эзләргә тотынды. Шу, аяклары да камыт бугай әле аның. Бер тишедә алга чыгып калкынып тора, тәмәке дә пыскыта шикелле. Ала икән алсын, бара икән барсын Зәйтүнәсе. Ачу дулкынының иң беренчесе бүтән гәүдәңне изеп таптап уза. Кеше бер мәлгә йырткыч җанварга әйләнә. Сөләйман ике кулы белән чытырдатып эскәмия тактасына ябышты, күзләрен йомып җиргә текәлде. "Син, кырдаш, сыравымны ишетмәдең бугай", диде Мөхәммәд бераздан. "Ишеттем. Ишетмәгән кая? Кычкырдың ләбаса." Былтыр Сабан туе өстендә мәйданда кызлар арасында ул киенгән ясанган Зәйтүнәне күреп калды. Шыркылдашкан иптәшләре рәтендә ул буйык кына бара. Ят кунак кызы сыман берәү белән дә сөйләшми иде. Мәйдан уртасына аны җырларга чакырып карадылар. Ике аягының берсен атламады ул чакта кызый. Тук һәм тәкәббер амбарчы Вәли Мөҗәһитенең Зәйтүнә тирәсендә йомгак булып тәгәрәвен күргәч, яшь чагында шактый кыдырач кызу канны Сөләйманның җене котырды. Шул кичтә үк саклап торып, тугашлар тыкыргында ул куна җилкәле, текә күкрәкле егетнең якасыннан кайрып алды. "Син", диде ул, тынын көчкә алып, "буяң җитмәслек кәүрелмә. Син яшь, көчле, егәрле егет. Мәгәр усаллыкка калса, барыбер мин сине җиңәм. Үзең чамала шуннан." Мөҗәһит кызулыкның серен аңламады. Улы кеше белән талашып та тормады, тик бу шәкәле шуны кемдер күреп калган икән. Икенче көн иртән картына кисәтергә күнекмәгән Зөләйха почмак яктан күренмичә шыпырт кына аңа дәште. "Сиңа әйтәм", диде. "Ни әйтәсен?" шундук аңлап алды Сөләйман. "Улың өчен яшь җилкенчәк белән тәмсезләнеп йөрисең", диясе килә икән Зөләйха. Шунын әйткәндә, Зәйтүнә Сөләйман картның күңел тоткасы, якты юанышы, сагышлы өмете иде. Әти дип шушы кыз килергә тиеш иде бит аның йортына.
Шушы кыз аның дәвамчыларын, ул сөясе ыштансыз малайларны бәкедән алып кайтырга тиеш иде. Шушы яшең җитеп, җанга якын бабай дигән әле ишетмәгән сүзне дә шушы кыз балалары яңгыратырга тиеш иде. Шушы кыз аны да Зөләйхасын да чиксез бәхет белән күмеп, аның Габдулласын, уланын, кадерлесен яратырга тиеш. Юк, килен килгән кеше ким кеше түгел. Килен ул йортның бизәге, өмете, кояшы да. Сөләйман карт бик күптәннән Зәйтүнәне киленем булачак дип сөеп, күзе белән назлап тора. Кыз тирәсендә егет җилән бөтерелә дигәнне ишеткәндә, ул бетеренә, пушаманга төшә, өзлексез борчыла иде. Карчыгы белән Габдулла хакында ни генә сөйләшсәләр дә, әңгәмәнең азыгы һәр чакта Зәйтүнәгә барып туташа иде. Инде өмет шул яктан да киселәме? Кем диген әле? Кордашы, замандашы Мөхәммәд һәммәсен үзеп бузып ташлап, тураклап, Сөләйман картны шомлы өметсезлек дәрьясына ыргыттымы? Зәйтүнә дигәндә моңарчы аның күңеле җылынып китә. Кызның төпле генә егетләрне яучылаганда бурып җибәргәнен ишеткәч, оланны көтә, Габдулланы дип куана иде. Район үзәгендә военкоматта эшли башлагач, Вәли Мөҗәһитенең Зәйтүнәне сорап барганын көнне сәгате белән ишетте карт. Кызның ризалык бирмәвен төшенгәч, ул урынында басып тора алмады. Тук урында Зәйдә эшкә урнашкан егеткә барырга ризалашмаган икән, көтә дип шашты картның күңеле. Көтә икән, өметләнә. Кызлар күңеле сизгер, Зәйтүнәнең күңеле дә сизенгәндер мөгаен. Габдулла исәндер, бүген булмаса иртәгә кайтыр дип ышанычын ныгыта, шик-шөбһәләрен тарата иде ул. Шәкүрнең 7 ят җирләрне бер итеп урап кайтуы аның уйларын бүтән якка кертеп җибәрде. Әгәр Шәкүр шикелле гарипләнеп кайтып керсә, кайтып керүгә аны дөбердәтеп алып китсәләр, әллә кайтмауы яхшыракмы әлегә? Дип уйлаган мизгелләре дә булды картның. Зәйтүнәне читтән генә күреп калса да, күңелендәге шомлы уйларны аста калдырырлык җылы өметләр дә уянгалады. Менә хәзер барысы да бетте. Өй алды ишек ачылды һәм аннан «Сиңа әйтәм» дигән мөлаем тавыш яңгырады. Бу Зөләйхасы. «Сиңа әйтәм» дип кабатлады ул тагын да йомшаграк итеп. Сөләйманның исә карчыгы эндәшенә җавап кайтарырлык түгел, күтәрелеп карарга да көче калмаган иде. Күлмәген дымландырып, тир тамчылары изелеп сытылып аска шуыштылар. Йодрыклары мәңге ачылмастай бер йомарланды, бер язылды. Мөхәммәд аның хәлен аңламады, бәхетле мизгелдә бәхетсезләрне аңларлык дәрәҗәдә түгел иде ул. Төпчек баласы өйләнәмәти дигәч, кемгә өйләнергә нияте барлыгын да белдергәч, Мөхәммәд яңарып, яшәреп китте. Кыз биргәндә аналар бәхетне яңача татыса, ул өйләндергәндә аталар бәхетле борчылалар. Мөгаен Габдулланың кайтмавыдыр. Кыз күңеле һәммәсен сизгәндер. Тормышның кызларга гына насыйп яшертен ымнарын аңлагандыр. Нигә миңа киләсе иттең? Диде ниһаят Сөләйман. Кыз шулай сораган. Ул әйтер дә, кыз бала, менә сез нишләп миннән кыз сорыйсыз? Аның язмышында минем дәхилем юк. Сөләйманның тавышы суык, төсе кыяфәте ширленеке кебек иде. Кордашына нык итеп, үткәзерлек җавап бирәсе килә аның. Иреннәре генә буйсынмыйлар. Теле ирегән, иреннәр салкын яфрак кебек дерелдиләр. Мөхәммәднең дә ачуы уянды. Син, кордаш, ачык итеп аңлат. Ризамы син? Рәнҗемисеңме? Кыз тәгаен шуны белергә теләгән. Мөхәммәд сүзен шул урында кырт кисте. Әйтеләсә әйтелгән иде. Әлбәттә, ул кордашының җанын кырт урталай телеп үткәнен башына да китермәде. Я Рабби, ни булган бу кадәр? Берәү өйләнә, берәү кияүгә чыга. Нигә шулай дөм урынып утырырга? Олан кайтмады. Югалды, кайтмас та. Шуннан уйлаганда кыз бала күпме көтә ала. Тере кеше яшәргә тиеш. Тере җан ишен, иш кушын эзли. Дөрес алары хак. Малай кайтмады, югалды. Алайда нигә шул тиклем кабалана кыз? Ник бүген уянган күңеле? Шәкүрнең кайтып төшкәч тә кабат югалуы тәшвишләндергәнме аны? Ул күргән гыйбрәтләрдән соң шикләре үрчедеме? Юк, монда нидер бар. Зәйтүнә алай капыл-капыл гына ризалашмас. Әллә электән үк шул уйда булып, Шәкүрнең кайтуы ниятен ашыктырдымы? Сөләйман сабырын җыеп өлгерде. Улыма ярашылган кыз түгел. Яшь чакта дуслашып йөргәннәр икән, кем белән дус булмаган. Бүгенгә улым хәбәрсез югалган. Кыз безне шулай олылап, эш башлардан әүвәл киңәшергә уйлаган икән.
Аңа рәхмәттән бүтән сүз булмас. Риза булмый, нишлисең диде. Сиңа әйтәм, тагын Зөләйха. Нинди кайгыртучан мөлаем һәм күңел күнеккән тавыш бу. Сөләйманның үксеп-үксеп җылаганын ишетәм әллә, Зөләйха. Егылып, җир тырмап җыламас өчен эскәмия тактасына бармаклары тирәнрәк сеңә барганны күреп торамы? Эндәшә дә, җавап мазар көтеп тормый, тагын югала карчыгы. Ике картның, ил агаларының, ике кордашның чытык йөз белән сөзешергә җыенган тәкәләр кебек ян бакчада суык гөлләр арасында бик озак утыруын күрмим әллә ул. Сөләйманның җиңелүен, сүздә аста калуын, хәле мөшкил икәнен сизгер җаны белән әллә кайчаннан бирле тоя, йөрәге бәргәләнә, ярдәмгә килергә дип ярсып талпына да, нидер тыйлыктыра, туктата. Мөхәммәд кат-кат рәхмәт әйтеп чыгып китте. Капканы япмады, ачык калдырды. Туйга рәхим итегез дип әйтергә теләде, тыелды. Шул чакта телен тыя алган өчен соңыннан үз-үзенә рәхмәт укып йөрде. Яхшылык эшләде. Туйга да чакырса, кордашы алдында мәгънәсез, чурсыз бер әдәм актыгы булып калачак икән. Сиңа әйтәм, диде Зөләйха картының япа-ялгызы калганын күргәч. Кысып ачылган өй алды ишеге ярыгыннан аның моңлы күзләре генә йылтырый. Ишек аның кулларына ияреп сизелерлек калтырый иде. Бу юлы да карты аңа җавап кайтармады. Бакча капкасын ачык калдырып, ишек алдына чыкты. Җиргә терәгән иске иләк кысасын алып, койма казыгы башына илде. Өйгә керде. Бер минутта кире әйләнеп чыкты. Башына ак киез эшләпәсен кигәч, карчыгы Сөләйманны айрата-айрата. Гомер иткән карты пәйгамбәрләргә сәләтле, хакимдар ил агаларына охшап китә иде. Тик бүген ак эшләпә дә аның кыяфәтен бизәмәде. Каушаган чырайына эшләпә кырларыннан тонык күләгә төште. Менә ул кулларын артка кушлап, быжыралап, акрын гына Мөхәммәд ачык калдырган капкадан чыкты. Капкалары таушалган аларның. Җил капка. Сугыш чыгасы елына кырынды өсте урманыннан 5 имән багана кайтарып, һәйбәт җил дә үтмәслек урыс капка утыртырга җыендылар, өлгермәделәр. Имән кискәләр хәзер дә лапас астында ышыкта җилдән, яңгырдан качып, мыштым гына нидер көтәләр. Сөләйман да капкасын япмады, чыкты да уңга борылды. Олы су буена төшә башлады. Шуал елгасы буйлап уңга борылганда аны Зөләйхасы куып җитте. Карчыгы гадәттән тыш дулкынланган иде. Сиңа әйтәм, диде ул шактый коры тавыш белән. Кая китеп барышың булай? Барыйм әле, диде Сөләйман. Шуалның нык ук ачулы мыгырдавына колак салып. Нинди хәбәр җиткерде тагын Мөхәммәд? Шуның белән күрешәсең дә тәмам акылыңны җуясың. Дөньяда мин барын унытып бетерәсең. Син теләгән җиреңә барырсың, ә мин монда берни белмичә дивана булып калам. Йомры ташка барам дисәң, 2 балаңа җиңеллек сорап барып карадың ләбаса? Ни файдасын таптың? Мөхәммәд хәбәрен нигә миңа ачмыйсың? Ни әйтергә? Ярты сүз белән карчыгын ничек ипкә китерергә, ничек юатырга? Мөхәммәд әйткән сүзләрне ничекләр юкка чыгарырга? Зәйтүнә, Мөхәммәд малаена чыкмасын дип авыл советына дәгъвалап бара алмассың. Колхоз председателенең хәсрәте дә ул түгел, аның мазасы башыннан ашкан. Авыл аш, авыл ялангач. Кешеләр бәрәңге яфрагына ачы сулы алабута кушып ипи пешерәләр. Хәзрәт янына йөз тотып, укыма алырга никах дисәң, жүләргә чыгарырлар. Әллә кайчан җир тузанына әйләнгән улың өчен кеше башы бутап йөрмә диячәкләр. Мондый чакта аптыраганга юл кайда дигәндә, бердән бер баш урыр җир йомры таш кала. Тарлавыкның югары очында нәкъ кыйблага карап мул сулы чишмә ага. Изге чишмә дип йөртәләр аны тирә-якта. Чишмә анасы төннәрен утырып ял итсен өчен, чишмә башында ук кәп-кәкре, тубырлы кабыклы, тармаклы бутаклы тал агачы үсә. Айлы төннәрдә чишмә анасы талда утырганда су агышы әкренәя. Кайсы бер төннәрдә бөтенләй туктый, тына диләр. Таң яралганда ыргылып тагын килеп чыгып, бөркелеп агаймыш. Талдан сулдарак, тарлавыкның читендә үләннәр бетеп, ташлы калкулыклар, чукырлар башланган урында хикмәтле йоп-йомры таш утыра. Таш шактый дәү, аркылыга метрдан аша, нык, ничә еллардан бирле ник бер кыйпылчыгы кубып төшсен? Яңгыр җилләр дә имгәтә алмый аны, кар бураннарга да бирешми йомры таш. Аны байтактан изге санаганнар. Олылап,
бәйет тә чыгарганнар. Югары авылда бәетне белмәгән кеше юктыр да әле. Әй, йомры таш, татар башы кебек таш, татар ашы кебек таш, татар яше кебек таш. Әй, йомры таш, күпне күрде безнең баш, күпне күргән башлар гына бу дөньяда түгә яшь. Әй, йомры таш, йомарлан да тәгәрә, кайгы хәсрәт күргәннәрдән шәфкатеңне жәлләмә. Кемнәрдер бәет борынгы түгел, аны теге Герман сугышы биткәндә Австриядән әсирлектән кайткан солдатлар гына чыгарган дип бәхәсләшәләр. Монысын йомры таш белми, шишмә анасын саклап утыра да утыра. Зәй юлында, уңда шул төбәкнең иң бийек ноктасы Кашка тауда, таш кыяларның берсендә нәкъ йомры таш сыярлык кына бер тишек бар. Аны изгеләр куышы дип йөртәләр. Имеш, югары авылларның изге шишмә анасы үзенә иптәш итеп йомры ташны шул кыядан китереп утырткан. Ширләп киткән, тазалыкка туймый башлаган карчык-корчыклар айның 14нче кичәсендә тауга менәләр дә, кыйблага багып, йомры ташка кулларын куеп торалар. Белгән дугаларын укып теләк телиләр. Ярыннан айрылган кыз-кыркын, бәбәй табалмаган яшь киленчәкләр, ата-аналарын җуйган ятим ялпы, юлдан язган өметсезләр, байгышлар ярдәм истәп йомры ташка ялваралар. Кашкатау куенындагы изгеләр куышын югары авыллар ябып бикләп тотарга тырышалар. Берәр юнсезе куышны ачып ташласа, тау итәгеннән ургылып җил күтәрелә дә, ыргылып авыл өстенә барып та җитә. Һә, диләр югары авыллар, куыштагы изгеләрнең тынычлыгын бозганнар. Юкбар ырымнарга ышанмаган Гадел Сөләйман карт, 2 тапкыр ялынып йомры ташның мәрхәмәтен татымаган әдәм, бүген тагын нигә бара? Ялварырга барамы? Үпкәләп карарга җыенамы? Зөләйха Шуал ярында озак тормады. Кабыл тибел генә ишек алдына керде, абына сөртенә ындырга, бәрәңге бакчасына чыкты. Шунда дәү яфраклы, ире сабаклы көнбагышлар арасыннан Сөләйманын күзәтергә кереште. Карты беразга күздән югалды. Басманы чыккач та олы су буе куе таллык. Язын таллар су иркендә кала. Ел сайын диярлек шашып тилереп аккан олы су тал кәүсәләрен урап, аркан итеп ишеп, гарипләндереп бетергән. Таллардан арарак өянкелек. Агачларны Сөләйманның ата-бабалары, күпчелеген ул үзе утырткан. Өянкелек шишмә суы төшә торган тарлавыкка кадәр бара. Өянкелектән чыккач Сөләйман айрым ачык күренә башлады. Ул кабаланмыйча диярлек тарлавыкка кирип китте. Аны күзәтеп кирфек кагарга базмаган Зөләйханың шиге таралды. Йомры таш янына бара Сөләйманы. Мөгаен генә теге сасы күзән хәйләкәр тук төлке Мөхәммәд хәбәрнең авырын шишә алмаслыгын җиткергәндер. Үшегеп йомры ташны таудан тәгәрәтеп төшермәсен тагын. Әллә ни күрерсең. Ялварырга бармыйдыр, юктыр. Өмете киселгәч ни дип ялынсын. Нинди хәбәр китерде Мөхәммәд? Хәбәре авырдыр. Югыйсә ил агасы, зирәкләрнең зирәге, гадел, ярдәмчел, эшсөяр Сөләйман урчык хәтлегенә калып, үзе ышанмаган йомры таш катына бармас иде. Зөләйханың олы су буласы килде. Һич шиксез ул тар басманы үткән картының аягына ияргән кайгы хәсрәтләрен үзе белән агызып китәр иде. Зөләйханың бер генә минутка зәп-зәңгәр күктә тирбәлгән гөнаһсыз ак болыт буласы килде. Мөгаен ул бөтен иңе белән азга гына кояшны каплап, картына җиләс җиңеллек китерер иде. Зөләйханың хәзерге мәлдә искән җил буласы килде. Тау тарлавыгына керә башлаган картының сагышларын үзе белән очыртып китәр иде. Китәр иде дә урман кырлар, сары көтүе утлап биргән тау киртәшләренә кайгыларын түгеп чәчеп бетерер иде. Зөләйханың бик азга, токмаш кабарып чыгарлык вакытка гына йомры таш буласы килде. Картының кытыршы учлары ташның шадыра яңакларын сыйпаганда, Мөхәммәднең нинди яман хәбәр ияртеп килгәнен аңлар иде Зөләйха. Карчыкның бер арада гына изге шишмә анасы буласы килде. Сөләйманның арган йөрәгенә ял бирер иде ул. Сөендереп шилтерәр, җырлар иде. Юк шул, юк. Искән җил булып та иркәли алмый бүген ул картын. Сердәш булып сайраша да алмый. Шишмә җыры булып юата да алмый.
Җыр димәктән тагын Габдулласы исенә төшеп йөрәге телгәләнде. Бигрәк моңлы бала иде шул. Кибетче Әсмәбикә бер мәлне һич уйламаганда, "И Зөләйха, бигрәк моңлы инде бу Габдуллагыз. Яшәмәс бу. Тәңре ашыктырып үз янына алыр. Моңлы балалар вафатларыннан соң фәрештәгә әйләнеп, Тәңре катында хезмәт итәләр икән", дигән иде. Ай тулды. Зөләйха кибеткә кермәде, сепаратка иң актыккы булып барды. Әсмәбикәгә юньләп сәлам бирмәде, аның юравын кичермәде. Бара Сөләйман, тауга менеп бара. Аяклары таш сукмакта, гәүдәсе тарлавыкта чайкала, күңеле кайда икән? Бут төбенә чаклы кыяракны, шапшак кулындагы тимрәүне, тавык күкәе булып кабарган олы авырны дәвалый аладыр да йомры таш. Әллә кай җирләрдә югалып, дөнья давыллары ак сөякләрен ят чокырларда тараткан улыңны шишмә анасы гына коткаралар микән? Янып ялварып йөрүдән ни файда? Әй йомры таш, татар башы кебек таш. Күш каһәрләр! Зөләйха карчык чыдамады, ачык капкадан бакчага кирип тулган тавыкларны пыр туздырып куып чыгарды. Сөләйман карт күренми иде инде. Аяз Гыйләҗев. Яра. Сөләйман. Зәйтүнә кияүгә чыкты. Мөхәммәтнең тамыры нык, тирәнгә киткән. Башта туйны зур итеп уздырырга, күрше авыллардан туганнарны дәшәргә ниятләгәннәр иде, инде алдым бирдем хәл ителгәч, моңарчы басынкы гына, тыйнак кына йөргән Зәйтүнә булай диде. Нигә алай? Кешене күп җыймыйк. Вакыты да андый түгел, булай да. Вакыты ул иде. Канлы сугыш беткән еллар, җиңү тантанасы йөргән еллар. Күңелләр калкына башлаган тарихи еллар. Ни әйтергә теләде икән Зәйтүнә, ярым йортына бүлеп, булай да сүзе белән. Кияү буласы Кәримҗанның шөбһәле күңелен нидер ачыттырып тырнап үтте. Ул карышмады. Карышырга чамасы бәләкәй иде. Егет җүләр түгел. Ул Зәйтүнәнең үзеннән күп өстен, бик күп мәртәбәләр көчле икәнен аңлады. Үзе дә төшеп калган егет түгел. Артында Мөхәммәт тукымы дигән даны бар. Әмма Кәримҗан моңарчы әтисе күләгәсендә, нәсел-нәсәбенең канат астында яшәгән икән. Моңарчы ул алар сүзеннән чыкмады. Шулай тыңлаучан булу аңа сугышта да ярады. Командирларның сүзен тыңлый белде егет. Кушканны төгәл үтәде, дары төтенен мул иснәгән картырак солдатлар янына сыенды. Алардан акыл алды. Өлкән абыйлары, җиңгиләре туй мәсьәләсендә төзегән матур планнарының Зәйтүнәнең бер сүзеннән җимерелүен күреп торсалар да, Кәримҗанны аяп, алар да тузынып тормадылар, юк икән, юк. Кәримҗан әтисенә күтәрелеп бакты. Абыйларына, алар да түгәрәкләнеп тып-тын калып Зәйтүнәгә карап торалар. Ник берсе кыеп сүз әйтсен. Төнлә йокларга яткач, чыбылдык чаршау артыннан әнисенең сак пышылдавы ишетелеп калды. Бу кыз Зәйтүнә әйтәм, килеп җитмәс борын ирләр сүзеннән өстен куя башламадымы үзен? Мөхәммәт көрәк-көрәк арык кулларына башын куеп уйланып ята иде. Янәшәсенә килеп ауган карчыгына җавап биреп тормады. Туй хакында чыннан да көндез сүз узайтып тормады. Һәммәсен яшьләргә тапшырып, үзе күләгәдәрәк калырга тырышты. Балалар моны сизде. Әткәйнең картаюыдыр, дип уйлашты алар. Югыйсә моңа кадәр җитди тормыш чакларын хәл иткәндә, соңгы сүз һәр чак Мөхәммәт авызында була торган иде. Гаделсез чакларында да гаиләдә аңа каршы туру юк, карышу бу гаиләдә гадәткә кермәгән иде. Ике якта килешенеп, туй көне аталып, кунакларның саны билгеләнгәч, Мөхәммәт инеш буйлап кына югары очка менеп китте. Нияте шишмә анасына, йомры ташка сәлам биреп төшү иде. Тарлавык авызына җиткәч, кинәт кире борылды.
Борылып карагач, чуал буенда яшеллек ишендә күмелеп утырган Сөләйман кордашының ихатасы күзгә чалынды. Минмәде тауга Мөхәммәд. Шулай иттеләр, туйны гади генә, җырсыз нисез генә үткәрделәр. Кәримҗан табында ялгызы утырды, Зәйтүнә кеше якта яңа әнкәсе тирәсендә аш-су кырында булды. Яшь киленнең уңганлыгын, искиткеч пөхтәлеген, җитезлеген, нәрсәгә тисә дә кулы ятып торганлыгын 3 киленне, 2 кияүне 7 кайнана күзе аша ничә санап үткәргән Сафура тиз аңлап алды. Малайга алтын кыз туры килде дип куанды ул. Элеккеге солдатлар бераз кәгеп алгач, үзләренең туйда утырганнарын да онытып, фронтта күргәннәренә икеле-микеле мәзәкләр дә кушып сиптерә башладылар. Сәхабиләр Әхнәфе, Кәримҗанның дусты, уң аягы бөгелми торган гарип солдат аракыны калай кружкага мөлдеремә тутырып салды да эчеп җибәрде. Шунда ук үксеп еларга да тотынды. Олы кияү, эчкән аракың күз яшы булып кире чыга икән, әрәм итмә инде син аны, эчеп азапланма дип Әхнәфне әрләп талды. Әхнәф елады, Кәримҗан җырлады. Тавышы әллә ни түгел иде егетнең. Абыйлары, кунаклар бер авыздан "Кияүне җырлатыйк" дигәч кенә баш бирде. Берне җырлады, икене, арча көен башлап ташлады. "Галиябануны җырла, Галиябануны" дип шаулады кунаклар. Кияү кеше тамагын кыргалап, алар сораганны башларга торганда гына кеше яктан коймак өелгән куштабак тотып Зәйтүнә килеп чыкты. Хикмәтле мәзәкләр шунда өзелде, кунаклар дәррәү айныды, Кәримҗан шып туктады. Зәйтүнәнең 2 күзе тулы яшь иде. Кунаклар кем туенда утыруларын аңладылар, яшь киленнең кудрәтен, көчен күреп, Сафура тагын да ныграк хайран калды. Зәйтүнә азга гына йомшап китте дә, горур басып кеше якка керде. Күз яшьләрен берәүгә дә күрсәтмәс өчен елмая төшеп бәлешне табын уртасына китереп утыртты. Бүлмәгә хуш ис таралды. Малайга кызның асылы туры килде дип уен дәвам итте Сафура. Ир булып ярый алса гына инде. 47-нең язы җитте. Язгы матур көннәрнең берсендә Зәйтүнә ир бәбәй алып кайтты. Карт мулла абзыйны туйга чакырмаганнар иде. Зәйтүнә теләмәде. Инде бу юлы исем кушарга чакырдылар. Ил күз бар, килен. Атаң да яратмас. Бер үк карышып, кәефен кыра күрмә диде, айрата юхаланып Сафура. Улы туган куаныштан Зәйтүнә ризалыгын бирде. Мулла абзый килде. Көмеш таш чәче өстенә кара кәләпүшен бастырып куйган, шундый килешә үзенә, сусыл иреннәрен каймалаган, көмеш дага сакалы да ипле, сүзләре дә сайланып кына чыга. Бер тәлинкә өреле тавык шулпасы ашады. Шеметеп кенә 2-3 тапкыр ит капты, сахабәләр тормышыннан риваятләр, гыйбрәтләр сөйләде, йомры башлы нәни малайга Хәлил исеме кушып кайтып китте. Аңа бер дистә күкәй, бер йомарлам акмай һәм 10 сум акча бирделәр. Бек зур бүләк иде булар ул еллар өчен. Акча бирмәсәң дә ярар дип пышылдап маташкан Сафура Зәйтүнәгә бер карап алды да тынды. Мулла абзыйга акчаны килен сунды. 47-нең җәенә дә керделәр. Кайтмады Габдулла, югалды. Чакырыйк мулла абзыйны. Балабызның җаны кая барып сыенырга белмичә тилмереп йөридер. Рухына Коръән укытыйк дип инәлде Зөләйха. Сөләйман аның инәлүләренә җавап таба алмады. Бер инәлде Зөләйха, 2 ялынды, 3-нчесендә яшьле күзләрен текәп торды да сәке киезенә капланды. Сөләйман күп сүзлелекне яратмый. Бер үк сорауны 3 кабатлаганны өнәми дә, кичерми дә иде. Белмим әллә Зөләйха ничә еллар күзгә күз яшәгән картының холык-фигылен. Яши холык үзгәрә диләр. Юк сүз, сафсата. Үзгәрми кеше. Яшәгән сайын холкының ятышсыз якларын яшерергә генә өйрәнә. Уңай якларын алгарак чыгарып йөртә башлый. Кеше картая, йөзен җыерчыклар каплый, чәч сирәгәя, агара, тырнаклар ярыла, тешләр сирәгәя, колак катылана, тезләр йомшый. Буе бәләкәйләнә. Күр, җентекләп кара. Бөтенләй яңа кеше йөри сыман. Әтекәлебрәк карасаң, кешенең үткәндәге чалымнарын тулысынча табасың. Холык та шулай. Бер карасаң яңа кеше, әмма ул үзе булып калган. Гадәтләре дә шулык. Пырдымсыз калган. Телгә беткән һаман телчән. Малай чактагы кара бүкәй сирәк теш арасыннан сүзне бүген дә акчага гына сатып чыгара.
Саран бәндә һаман саран бака, тьфу, каберең якын булмасын. Сөләйманның яшь чагындагы холкы бер дә үзгәрмәде дияр идең, аңа бер яңа сыйфат өстәлде. Яшь бала тавышын яратмас булды. 47дә балалар гел туа торды. Күбесенчә малайлар туа иде. Җир ана, безнең кудрәтле тудыручыбыз, үзенең кыр урманнары, диңгез дәрьялары, шүл таулары язмышын хәл итәрдәй иратлардан ятим калганын белеп, аналарның карыннарына ир бәбәйләр генә җибәрде. Әнә, Зәйтүнә Хәлилен алып кайтты. Әхнәфнең 2 игезәк улы туды. Байтак кешеләрдә, силә бишекләрдә, кабык арбаларда югары авылның зәп-зәңгәр өметле күгенә текәлеп, кап-кара, сап-сары татар малайлары карап яталар иде. Сугышка бармаган Кылый Минәшнең кызы туу авылда зур бер вакыйга булды. Синең кызга миндә егет үсә, дип Минәшне кунактан кунакка йөрттеләр бәхетле югары авылда. Әлегә гел малайлар туды. Алар хәтер тавышлар чыгарып җирне күкне яңгырата башладылар. Ирлек куәтләрен ничә еллар файдасыз яткырган, ирлек көчләрен Европа илләре буйлап йөртеп алып кайткан гайрәтле татарлардан көр тавышлы бәбиләр генә туды ул көннәрдә. Сөләйманга да сөенергә, куанырга иде дә, юк, бәби тавышына, бала чырчуына күнегә алмады. Ул урам буйлап түбән учка төшеп бара. Тәрәзәләр ачык. Урам капкалары бәбәй арбалары кирип чыгып йөрсен өчен ябылмаган. Агачлардан төшкән куе күләгәләрдә кабык гөмбәзле җиңел арбалар. Тәрәзә җиләсендә эчтә ак чүпрәкләр белән томаланган үрмә бишекләр. Зар-моң түгелгән әби-сәбиләр ирененнән бүген бишек җырлары агыла. Көпер төбендәге ямь-яшел чирәмлектә сап-сары каз бәбкәләре белән рәттән исәйгән малайлар тәгәрәшә. Үз очыннан ипле генә атлый башлаган Сөләйманның адымнары кинәт үзгәрә. Аяклары кылдый-былдый адашып як-якка кайрылалар. Я бер тыкырыкка кирип китә карт, я икенчесенә. Кая сөрлексә дә, кая барса да бүтән җирдә бала тавышы, бала чага чырчуы. Бала тавышы чыгарып авыл өстеннән торналар уза. Кыйма казыкларына кунган каргалар да бүген бала булып кычкыра. Чыпчыклар да балаларга ияреп бер тавыштан сөенечле чыркылдашалар. Чебиләрен ияртеп капка астыннан чуар тавык чыга. Чебиләр аңа бәби малайлар булып күренәләр. Белә, бала тавышы яратмау иң зур күферлек, оят, хурлык. Кеше белсә, адәм тәганәсенә калырсың, мөртәт дип атың чыгар. Нишләсен соң бичара ятим карт. Кыю янында яшь киленнәр үчти-үчти бәбәй сөя. Бәбиләрен бер-берсенә күрсәтә мактанышалар, тешләрен саныйлар, учтан учка күчереп авырлыгын сыныйлар. Урам эскәмияләренә тезелешкән карчыкларның арык тезләренә карлыгачлар булып малайлар тезелешкән. Картлар әнә намаздан чыгып киләләр. Алар да Алла турында түгел, бала хакында сөйләшә. Сугыш елларында авылның бик күп хәсрәтен өлешчә үзенә алган карт хәзрәт Минһаҗетдин тәмам яшәреп китте. Ул хәзер көн саен диярлек бәби чәенә йөри. Угыз кыймагы ашый, сүннәткә утырта, һәм көн саен улы буып кайткан солдат кайышында чаж-да-чыж бритвасын үткенли. Сүзеңнең кадерен белергә теләсәң, телеңнең урынын бел дигән кагыйдә белән яшәгән Сөләйман бөтенләй диярлек телдән калды. Карчыгы Зөләйха белән ни сөйләшсен? Уе кая табагына тәгәрәсә дә гел Габдуллага барып туктала. Юктан гына башланган әңгәмә дә аңа барып ялгана. Бер көн тавыклар яман да кытакларга тотынды. Элек булса, һава үзгәрәдер мөгаен дияр иде. Юк бит. Зөләйханың тик тормас теле сүзләрне бер якка тәгәрәтә башлады. Сиңа әйтәм, исеңдәдер, Җаббарлар бер елны Чаллыдан кунакка кайтканнар иде. Тау башында тары уңган ел иде. Бик тере, бик шук малайларын иярткәннәр иде. Аты кем иде соң әле үзенең? Ярар, анысы онытылган. Арбага төялеп пешән әйләндерергә барган идек. Көне шундый матур иде. Кайткач теге шук малай әллә каярада тавык оясына менеп тә киткән, итәген тутырып күкәй алып төшкән. Тавык ояларына безнең Габдулла хуҗа бер дә тыңгылык бирми иде ояларына. Гел кармап, гел тикшереп тора иде. Кунак малайының үзеннән алда күкәй җыеп төшүенә гәрләнде бит әй. Йылый, һич тыяр әмәл юк. Яшертен генә төз лапаска менеп, күкәйләрне таратып, көчкә көйләдек малайны. Менә сүз дисәң сүз. Хан заманында килгән кунакларны,
Аларның пәри арбасыннан төшеп калган малайын телгә алгач, нигә Габдулланы китереп кыстырырга инде? Безнең Габдулла җылак түгел иде. Хәзер генә ул балачага сатык күкәй булып, җыларга гына тора. Шәйләп утыралар иде, үзеннән үзе шәйнең яме, авызның тәме китте. Сөләйман ишек алдына чыкты. Ары каранды, бире каранды. Эш табалмагач, таш амбарның тимер ишеген ачты һәм сискәнеп куйды. Салкын иңгердә аңа таба әллә ничә пар күз карап тора иде. Ул авыр тимер ишекне шапылдатып япканын абайламыйча да калды. Бер авык куркуын үткәреп торгач, тагын ишекне ачты. Ишек ярыгыннан аңа ияреп, көн яктысы кирде һәм ул түшәмне терәткән сөян баганага эленгән йөгәнне күрде. Кайыш йөгәнен оланына дип Сөләйман үзе теккән иде. Үзе җизләде. Җиз төймәләр тоныкланган, авызлык тимере күгәрә башлаган. Ул тизгенне тартып карады да, йөгәнне буш бурага ыргытты. Шыңгылдап, сызланып барып төште йөгән. Йөгән җизләрен яшьле күз дип күрә башла инде. Зөләйханы сүккән була тагын. Ә үзе җил сырпаланып үтте. Көн кичигеп килә иде. Күкне җиңелчә болытлар каплаган, офыкта куйырып тыгызланып болытлар астында алсу пәрдә, шәфәк кызарып янып тора. Ул ушын ак кашлары өстенә куеп батып барган кояшка карады. Һәм шәфәк ни хәтле матур булмасын, барыбер сүнү, үлү инде, дип сызланды. Көтү иртәрәк кайтты бугай. Урамда бала-чага йөгергәне ишетелде. Сарык бәрәннәре бәэлдәде. Олы имчәкләрен селлин селтәп сыйырлар үтте. Җил сизелерлек көчәйде, капка шыгырдады. Изгеләр куышына кагылганнар бугай дип пошынды Сөләйман һәм үз уеннан үзе куркып китте. Абыр-чыбыр ырымнарга, юк-бар юрауларга илгәрдә бер ышанмый иде карт. Хәзер кинәт үзгәрде. Шикшел, вакшыл, куркакка әйләнеп китте. Кем ача изгеләр куышын? Малай шалай дисәң, берәүнең дә әлегәчә тотылганы юк. Әллә күкләр эшеме? Тәңре кодрәтеме? Җил чыгарып, күкләр югары авылларга бер әмер китерәләрме? Шуммы? Хәбәрме? Көтү каршыларга Зөләйха да чыгып китте. Мышлап кайтып кергән сыерга ашлы су эчертеп, аны лапас астына куып кертте. Сыер җиленен җиз кумгандагы җылы су белән кат-кат юды, корытып сөртте һәм чиләк төбенә сөт тамчылары сызылып төште. Эш юкта эш табып Сөләйман сыер койрыгына сарган тигәнәкләрне чүпләргә кереште. Сыер бу хәлне яратып бетермәде ахырысы. 2-3 тапкыр койрыгын сыртына тидереп алды. "Сиңа әйтәм", диде Зөләйха. "Нәрсә?" Бу юлы Сөләйман карчыгының ишарәсен аңламады. "Тигәнәңнең шаты сөткә төшә күрмәсен. Төшсә сүзәрсең. Шаты бик вак була аның тигәнәкнең." Сөләйман карышмады. Ушын учка ышкып бер читкәрәк китте. Кичке булут дулкыннарын кисеп уйнаган карлыгачлар выж-выж килеп һаман аскарак төштеләр. Картның колак төбеннән 2-3 тапкыр йомылып үттеләр дә, лапас өрлекләренә ябышкан сандык ояларына кереп югалдылар. "Ни хәбәр китердегез сез, кушкайлар? Кичке җил, син ни сөйлисең? Кара кучкыл болытлар, сезнең канатларга нинди хәбәрләр утырып килә? Хайваннарны абзарга ук кертәсеңме әллә? Сиңа әйтәм. Җиле көчәя, кертсәм дә кертермен шул." Җил төне буе тынмады. Бер туктаусыз улады, ярсып тәрәзәгә килеп урынды, өй ишыгыннан түрдән урын таләп итте. Бер өлгенең замаскасы купкан икән, пыяласы селкенеп тора. Сөләйман карт турып, зәгыйфь өлгене мендәр белән бастырып килде. Хәзер уч төбе хәтле пыяла табармын димә, әнә иш, Шәкүр ни сөйләп китте. "Европада тәрәзәләрне пыялалы итәр өчен дә 10 ел кирәк булачак әле, ким түгел", диде. 10 ел. 10 ел. Җил давыл төн ката агачларны талады. Морҗага кирип бөтерелде. Әллә нәрсәләрне вата җимерә ишек алдында туктаусыз буталды. Бәрәңге ызаннары олы суга барып җитәм дигән урында Сөләйманның нәни генә агач бакчасы бар. Ян бакчада карлыган крыжовниклар шомырт агачлары куйрып утырса, арт бакчада 3 нарат, 3 ак кайын һәм 3 бөртек кенә чыршы үсә. "Утыртма кайын", диде аңа бер мәлне Мөхәммәд. "Урыс агачы бит ул." "Мин кайын үсә торган җирдә яшим", дип өсеп җавап бирде Сөләйман. Кайыннар шәп кенә үсеп, ныгып китте. Нарат белән чыршыда алардан күрмәкче калкынып, ныгып маташалар. "Нигә алар өчәр генә?" дип кызыксынды күрше күлән.
Бусына Сөләйман җавап бирмәде. Аңлаганга болай да аңларлык, өчәр-өчәр, 3 җирдә. Берсе кызы Разияныкы, икенчесе Юсуфҗанныкы. Өченче оя оланына, төпчегенә адарынган. Гаҗәп бер уйласаң, кәтәнә Разияга багышланганнары да егет агачлардан калышмый, төп-төз булып үсеп маташалар. Юсуфҗанныкылар нәзегрәк, озыннар, оланга билгеләнгәннәр төптән юан чыгып киңәеп, шәбәеп бик усакка тууларына ышанып, күзне иркәләп утыралар. Өчесенең дә тамырлары, кәүсәләре монда, ә үзләре кайда? Нигә бәрәңге җиреңне әрәм итәсең, диде бер заман Мөхәммәд. Әрәмме юкмы, анысын Сөләйман үзе генә белә. Агачлар ул көткән, ул өметләнгән балалар кебек нык, зифа, иң мөһиме, алар һәр вакыт янда, ындыр түрендә. Пешәнгә лапас өстенә менсәң дә, талгын җилдә чайкалышып утыралар, бакчага көл түгәргә чыксаң да, алар сине гөҗләп сәламлиләр. Язын кайын яфракларыннан сабый чагыйсы килә. Тереклек исе, яшәү исе килә. Моңайган чакларында Сөләйман агачларга рәхәтләнеп эндәшә. Вакыт аккан сайын җил котырынды, өй бүрәнәләре мүкләнгән, сыланган җикләреннән атылып чыгардай селкенәләр. Гүя каядыр китәргә ашкынып улый, көрсенә, юлга чыккан пароходлар кебек аваз сала, хушлаша. Мич арасында бер туктаусыз шәүләләр бии, аларның аяк тавышына кадәр ишетелеп китә. Идәннәр мыдыр-мыдыр гәпләшәләр, йөзләгән аяк эзләре урын өчен талашалар, тыйынкы гына ызгышалар. Сәке бер яктан икенче якка сабыр гына шуып бара да, урын үзгәләгәнне яратмыйча кире кайта. Ишек алдында пәри туе булып иске себеркеләр, төпсез иләк кысалары, тәти ватыклары тәгәри, 100 ел кузгалмаган тишек казан шыңгырдап барабан булып бәргәләнә башлый. Өй искерде, йорт җир бетәште, дип уфтана да борылып ята Сөләйман карт. Яңасы кемгә кирәк? Сары маңкалы чаплашкыларгамы? Йокламады диярлек Сөләйман. Зөләйха торып, көлһуалласын, ләхәүләсен укып, юшкәне япканы да ишетте. Лыштыр-мыштыр мич арасында уралуын да абайлады, дәшмәде генә. Таң алдыннан яңгыр сибәлә бузды. Иренеп кенә еракта күк гөрселдәде. Тагын бер дөбердәп алды да тынды. Тып-татып йөргән сәгать тавышын ишетте Сөләйман. Йөри икән. Карт гомеренең өметсез, чарасыз минутларын санаучыны давыл гарасат та туктата алмаган икән. Ул торып чыкканда ындыр ягыннан кумганын тотып Зөләйха килә иде. Сиңа әйтәм, диде ул. Бәрәңге сабакларын җил аударган. Сөләйман аны ишетмәде. Ул урам якка чәчрәп авып төшкән капкага карап каткан иде. Ауган капканы җирдә яткырасы килмәде аның. Кулларын төкрекләп, кызарынып бүртенеп капканы күтәреп торгызды да, койма баганасына илтеп сөйәде. Капканың ике баганасы да төптән чиреп, муртайып, кырт сынып чыккан иде. Ауган капка янында озак юанмады Сөләйман. Ияк астын кашып бер көрсенде дә, кәгазь калынлыгы гына чыланган туфракны иске резин галуш белән сыта-сыта олы суга таба, ындыр түре бакчасына китте. Аһа, нарат чыршыларга берни булмаган, җил тимәгәндә кебек аларга, кайыннар. Сурайып сузылып үсеп киткән Юсуфҗан каенын җил нәкъ биленнән сындырган. Разия каенының дәү генә бер бутагын кайырып төшергән. Габдулла каены гына, төптән юан чыкканы, төн буе җил белән рәхәтләнеп тартышкан шикелле лепердәп утыра. Бутагына кунган кош сайрый. Сөләйман карт кош сайравын ишетеп шып туктады да, ипләбрәк бара башлады. Кош нәни күзләрен уйнатып бер карады да очып китте. Арт бакчадан олы суга чыгып йөрер өчен тар гына капка калдырган иде Сөләйман. Хәзер ул шуны ачты. Олы суның иртәнге сәламен тыңлап, елга ягына колагын куеп торды. Басма аша бүген җитезрәк чыкты, ашыкты. Гарип, бөтеренке гәүдәле таллар янында да тукталып торды, биле авыртып китте. Кулын билгә куеп, күзе белән тирә-якны тентеп капшап, тагын атлады. Өянкеләр арасына барып керде. Әй тураган икән аларны җил. Беләк юанлыгы ботакларны сындырып талап бетергән. Ятим ботаклар белән сукмак үзе дә, сукмак яннары да түшәлгән. Шәрә диярлек калган талларны күргәч, карт ахылдап куйды. Җилнең иң хәтәре кызыл талларга килеп урынган икән. Юан ботаклар сынып, кайрылып, төп кәүсәдән аерылырга теләмичә, төрлесе төрле якка җилгә иелгәннәр, сөрлеккәннәр.
Татарның һәр агачка төгәл мөнәсәбәте бар. Имән кебек ирләр ди ул. Яшь кызлар сыман зифа каеннар ди. Каен кайгылы агач дип тә өсти. Куркак усак, кире беткән карама. Тал агачына татарның мөнәсәбәте бүтәнчәрәк, моңлы, сагышлы. Таянып ял итә торган талларымны кискәннәр дип җырлый татар күңеленә сагыш кушы килеп кунганда. И тал нечкә, талдин билләрең нечкә, талдин нечкә билләреңне үстердең үкенечкә. Бусы егетләрнеке, йөрәк авазы. Габдулла да бер тапкыр Зәйтүнәгә шушы җырны җырлаган иде түгелме? Кайда ишетте соң аны Сөләйман? Шушы ындыр түрендәге бакчада утыралар иде ишалар. Ул сәнәк тырма алып төшеп, сынган ботакларны җыештырып, ялганырдайларын бәйләп куярга булып, ашыга кайта башлады да, басманы чыккач сискәнеп туктап калды. Шу, баягы кош сайрый, сандугач. Сандугачны сирәк кеше күрә. Күрә икән, билгеле ул, я хәбәргә, кайчагында көйнешкә, күп вакытта сөенешкә дип белә иде Сөләйман. Ипләп кенә, иелеп килә бакчага карады. Сандугач, Габдулланың җилгә давылга бирешмәгән каенына кунып сайрый. Азаннар буйлап, ауган бәрәңге сабакларын турайта, кулына ябышкан балчык кисәкләрен селкеп, бирегә таба Зөләйха төшеп килә иде. Сандугач аны күрде дә очып китте. Аяз Гыйләҗев. Яра. Зөләйха. Зөләйха гөбедә май яза. Сөяннән ясалган шома, хуш исле гөбесен ике тизе арасына кыстырган да, атлавычын бер җайга гына аслы-өсле йөртә. Атлавыч лыпырдап аска төшеп киткәндә, бер-ике тамчы сөт аның битенә килеп куна. Уң як шигәсендә ярты ясмык хәтлегенә көрән су миңе бар аның. Битенең аклыгын, матурлыгын тагын да бизәр өчен махсус кунган миң. Аңа да сөт тамчысы килеп шәшерәгән. Төне буе ул давыл үкерүен түгел, картының борсаланып, бәргәләнеп кыйналуын тыңлап ятты. Җилне, мурҗа улавын үзек-үзек ишеткәләде. Тәрәзә пыяласының үзәккә үтеп зиңгелдәвенә дә исе китмәде. Картының көтелмәгән хәрәкәтләрен, уфылдавын, көрсенүен тоеп, аның өчен янып тончыкты. Сөләйманның хәлен аңлый Зөләйха, булышагын алмый. Авыр чакта иренә ярдәмгә килә алмавы аның рухын изә, кешелеген кечерәйтә иде. Атлавыч эшкә күнеккән кулларда җитез йөри. Бер төшә, бер менә, аппак гөбе селкенергә дә өлгерми кала. Бисмилласын әйтеп тотынгач, буыннары языла, бүтән чакта сызлаган кул башлары, бил, терсәкләр онытыла, Зөләйха машина кебек эшли дә эшли. Гөбедә аска өскә йөргән атлавычның тавышы тоныклана, сөт борчаклы куйра да кинәт сыйыклана. Борынга әче әйрән исе бөркелә, май төшә. Өй алдыннан йылтыр бүксәле озын муенлы кринканы алып кереп, әйрәнне шуңа агызгач, Зөләйха эшенең олысына, тантаналысына тотына. Әйрәннән бушаган гөбегә сап-салкын чишмә суы тутыра, гөбене су белән чайкатып, сап-сары, хуш исле майны учлап-учлап алып юмарламнарга тәгәрәтә. Майы 4 юмарлам булды. Сыйырдан уңдылар. Сөте куе, кайнатып суытсаң, 2 бармак калынлыгы каймак утыра. Гел-гел кайнатагына алмыйлар. Налоглары түләнеп бетмәгән, зайым акчасында май саткач илтеп бирәсе, йон тапшырмаган, күкәй, 4 имчәккә карт белән карчык кына ябышып ятмыйлар. Тагын әллә кемнәр, әллә ниләр килеп тоташкан әле аңа. Алайда каймаклы сөттән өзелми Зөләйха. Бер шүлмәкне базның иң суык җирендә тота. Белмәссең, берәрсе кайтып керәсе булса. Зөләйха тына белми. Әнә самавары бу ата башлады. Кайнарланып гөбене юып чыланга чыгарды, атлавычын корытты, ары килде, бире чапты. Бер заман исенә килсә, таң калды. Һай, Аллакай дигәнең яңа язган, иртәнге шәйгә генә тутармын дигән майны сары май итеп иртеп тә бетергән. Менә Сантый, менә Тинтәк баш, 6-5. Ни дип иреттем мин моны? Аптырады, йөдәде Зөләйха. Ахыр чиктә исенә килде.
башына бер уй төште. Балаларның берәрсе кайтып килүенә түгелме, Ходаем, дип үз-үзен юатты. Шактый узак юанды Сөләйманы. Сынган, таланган агачларны көйләп йөри бугай. Ул югында он иләп куярга да өлгерсә, Зөләйха амбар ишеген киң ачып, җилпушын яктыга таба тартып, он иләргә кереште. Аз гына солы уны бар иде аның. Күрше Латипныкылар атлы эшкә йөргәндә солы да ияртеп кайта. Бүтәнне дә, онны да шулардан ак майга алыштырып алган иде. Шуны арулап иләп куярга булды. Или, иләгенә кулын ышкып карый, бер бөртек көрпәсе шүп чары ияреп калмый моның. Солы оны иләгәндә җиз иләктә учы белән әрсез кылчык биялеп кала торган иде дә, ни булган? Солыныкы дип бүтән төрле он алып чыккан мәллә бу тинтәк? Зөләйха онны иснәп карады. Учында төкерекләп изеп бакты. Ихлас солы оны. Шунда гына исенә төште. Узган атнада җомга көн берәрсе кайтып керсә куймак изәрмен дип онны иләп куйган иде ләбаса. Онытылып китеп, тагын иләккә ябышкан. Ул юк эш белән амбарда маташкан арада карты кайтканда лапаста нидер эшләргә җыенып йөри башлаган икән. Тәртә астына бүкән кыстырып, капка баганалыгы имән кискәләрне кузгатырга азаплана бу. Тырыша я тәртәсе шуып чыга, я бүкәне читкә тәгәри, кузгалмый гына авыр имән баганалык. Уң яктан кирип карады, сул яктан килде, көче бетеп имән кискә өстенә менеп утырды, озаклап маңгайын корытты. Бик шыгар иде Зөләйха. Атылып барып җитеп хәленнән килгәнчә картына ярдәмләшер иде, ярамый. Сөләйманның кырку хулкы ирләр эшенә тылкышырга рөхсәт итми. Бер эшкә тотына икән, үзе генә булсын, бер үзе. Бер чакны шулай Карама куыш урманындагы аланга пишәнгә менделәр. Аларның пае шунда, юлга якын гына урында иде. Чабып әйләндереп, киптереп, күбәләп кайтканнан соң Сөләйман мөлаем генә тавыш белән карчыгына эндәште. Сиңа әйтәм, бу аның әйдә җыен, йөк өстендә торырсың дигән әмере иде. Сугыш башланган, балалар таралышкан ел иде. Камыт аркалык җыештырып шактый озак изаландылар. Пишәнгә барырга соңгарак та калдылар. Юртып диярлек бардылар, төяделәр, Зөләйха йөк өстендә торды. Картының буйык күңелен күтәрергә теләп, "Сиңа әйтәм", дип эндәште. Бу аның мал-туарның бәхете бар икән, бигрәк затлысын әзерләгәнсең курмының, тукран башта сарут кына дигән мактау сүзе иде. Зөләйха карты астан биргән пишәннең учмасын да кыймаска тырышып эшләде. Бастырыклагач тырма белән тарап караганнар иде, ник бер бөртек үлән куйылсын. Кузгалдылар, баралар, урман авызы еракта түгел инде. Яңгырлар бу арада еш яумаса да урман юлы шактый дымлы. Чокырларда караеп лай ята, суы чупырдап торган тирән генә чокыр янына барып җиткәч, Сөләйман билендәге бәләкәй балтасын тотып, бер уңга кирип чыкты, сулга кайрылды, вак-төяк куакларны кыеп төшерде, тизгенен алып атны уңга борды. Күчәр башлары агачларга тиеп китсә дә, җайлы гына баралар иде. Инде юлга чыгабыз дигәндә, бия кинәт башын шүйеп җибәрде. Койрыгын яу кырындагы байрак кебек уңга-сулга җилфердәтте. Аннан куш аяклап тибенергә, сикерергә тотынды. Зөләйха, "Сиңа әйтәм", дип кисәтергә дә өлгермәде, шашкан күк бия арт аякларын терәп алгар кылды. Һәм алда торган Сөләйманны егып таптап юлга чыкты. Чыкты да кинәт бурылды, киндек оясыннан атылды, арт арба пишәнен ие белән сулга янтайды, авып та китте. Куйлыктан үткәндә алар шөпшә оясына юлыкканнар икән. Шөпшәнең дә нинди әле? Бармак иресе, явызы, бусан дип йөртелә торган аш күзе. Бусаннар тирә-юнны тутырып, выжылдап уча башлагач, Зөләйха кыты чыгып, ап-караны айырмыйча битен каплап алга чапты. Сөләйман, егылса да тизгенне кулыннан ышкындырмаган. Бераз сөйрәлеп барганда хәзер дүрт аякланып турып маташа. Нинди кыдыраш, көйрәк кеше булса да, Сөләйман мал-туарны рәнҗетмәйде. Атларга олы хөрмәт белән иркәләп эндәшә торган иде. Хәзер дә күк биянең йомшак яңакларын сөеп, атны тынычландырды. Зөләйхага бер генә сүзен әйтте. "Сиңа әйтәм". Сирәк җырый торган хәлгә юлыкканга күрә, Зөләйха картының ишарәсен аңлап җиткермәде. Качкан җиренәрәк кайтып, картының күзләренә карады. "Сиңа әйтәм, алгарак бар да көт мине. Бер көн үткәндә пешкән бөрлегәннәр күргән идем, сыйлан", диде Сөләйман. Зөләйха инәлеп, "Сиңа әйтәм", дип әйтеп карады. Бу аның "Бер башыңа авыр булырла, булышыйм" дигән үтенече иде. Нәтиҗәсе булмады. Сөләйман аның барлыгын күптән уныткан кебек эшкә тотынды.
Бастырыкны шишеп, пешәнне ауган арбадан бушата башлады. Зөләйха кайнар күз яшьләрен куя-куя, күз бәйләнгәндә, карты әйткән уйсулыктан бүрлегән эзләп карады. Тапмады. Сөләйман йөкне бушаткан, арт арбаны алгы күчәр өстенә менгереп утырткан, пешәнне төягән, бастырыклаган, шактый торып күз бәйләнгәндә генә күк бияне йомшак кына каулап урман авызына килеп җитте. Нигә булышырга рөхсәт итмәде икән? Әллә ирлегенә көч килдеме? Хурландымы? Арба аударуына көчсезлеге дип санадымы? Зөләйха белми дә калды, сорарга базмады. Зөләйханың 1000 сынаганы, 100 ялгышканы булды. Яши-яши ул бер иманны ныгытты. Тиешле тиешсез чакта кул арасына кермәскә. Вакытсыз чакта аяк арасында уралмаска. Артыгын белмәскә. Түзем һәм шыдан булырга. Шушы кагыйдәләргә тугрылык саклаганда гына Сөләйман кебек ир белән яшәп була. Ә Сөләйман Мөхәммәдкә ачылып китеп бер мәлне, минем Зөләйхам кебек 100 хатын белән яшәп була, дип ышкындырган иде, соңыннан үкенде. Хатын кызны тәненнән җаны чыкканда гына мактарга ярый. Капка баганалык имәннәрне кузгатырга чыгам дип юкка гына очына Зөләйха. Егәре ташып тормый, яше дә җитәрлек, бер кулы да гарип. Анысы булай булды. 21-нең ачлыгын югары авыллар авыр кичерделәр. Ачлыктан интекмәгән гаилә калмагандыр. Ярый Зөләйхаларның сыерлары бар иде. Ул мал акыллы, сөтләш һәм юаш иде. Бер чакта да көтү каршысына чыкмадылар. Кыла сыер имчәкләрен як-якка гыру чайкап, мөгри-мөгри кайтып җитәр иде. Җил капканы сыңар мөгезен чайкап ача, булдыр баскычы каршысына килеп Зөләйханы дәшеп чыгара иде. Сауы да рәхәт иде аны. Имчәкләренә тотынуга кулны тиңсез рәхәтлек биләп ала торган иде. Шул кыла сыер коткарып калды аларны. Әле Габдуллага яшь тә тулмаган. Көзгә кергән мәл, иртән ипи пешерделәр дә, өйдә эссе дип юкларга чыланга чыктылар. Бишекне дә шунда чыгардылар. Бала астын карарга дип уянган Зөләйха шылт иткән ят тавыш ишетеп Сөләйманына дәште. Сиңа әйтәм. Тавыш саңгырау гына тагын кабатланды. Икесе дә турып утырдылар. Өй алды астында кемдер бар иде. Мал йөришәк түгел, этләре юк. Таң яралып килә. Шуланың бала үче хәтлегенә карындык тәрәзәсеннән саран гына яктылык агыла, тавыш тагын кабатланды. Агач караватыннан Сөләйман идәнгә сикерде. Аның күлмәк җиңенә Зөләйха килеп ябышты. Сөләйман аппак күлмәк ыштаннан ялан аяк тын тартырга да тыелып, чолан ишеген ачты. Ишек катындагы биек искәмиядән ялтыр йөзле үткен юныш балтасын алды. Чолан турында, аста аларның нәни генә базлары бар. Ашыкканда, күзләр салкынга борылганда алар гел-гел менеп йөрү була дип, кар базына төшеп тормыйлар. Нәрсә караны, катык сөтне өй алды асты куышына гына төшерәләр. Сөләйман өй алды келәсен балта очы белән күтәрде. Аллы-артлы икәүләшеп ишек алдына төштеләр. Карасалар, ике шәүлә өй алды асты тактасын кайырып ташлаганнар да тишектән нидер чыгарырга маташалар. Каракларның тышкы яктагысы ишек шыгырдаганны ишетеп, читән аша урамга элдерде. Икенчесе куш куллап чүлмәк тотып такта арасыннан кысылып килеп чыкты. Сөләйманның балтасы ялтырады, чүлмәк җиргә төшеп көлгә әйләнде, татлы ис бөркеп җиргә катык акты. Кичтән генә йотып төшергән идем дип уйлады Зөләйха. Угрының баш очында балта ялтырады. Кулыңны чабып үзәм дип кычкырды Сөләйман. Нык кычкырды. Чапма дип иңрәде Зөләйха беренче тапкыр иренә каршы төшеп. Чаба күрмә! Шулай диде Зөләйха һәм үз куллары белән каракның дерелдәп торган кулларын каплады. Арага кысылган карчыгына ачуы чыгып, ярсуы кабарган Сөләйманның балтасы һавада бер сызгырып алды да Зөләйханың сул беләгенә барып керде. Сөяккә кадәр төште, чәчрәп кан чыкты. Катыкка буялган угрының битенә, яңакларына ал яулык төште. "Ах!" дип ыңгырашты Зөләйха. Сөләйманның шикәрдәй аппак күлмәк ыштаны да канга манчылды. Ул арада Зөләйха уң кулы белән яулыгын йолкып алып, ярасын кат-кат урады. Сөләйман исенә килеп лапас пышмакларыннан үрмәкүш пәрәвезе алып килде. Ярага агач череге сибеп кат-кат бәйләделәр. Бәдри Камалы ничек кай арада чыгып ышкынгандыр, Зөләйха белән Сөләйман искәрми дә калдылар. Ул арада Габдулла тавыш бирде, чыланга керделәр. Канның һаман саркып торуына борчылып, Сөләйман Зөләйхасын иртәнге чәйдән соң Зәй больницасына алып китте.
Зәйдә врач булып бик абруйлы, бик һәйбәт, татарча татарлардан да оста сөйләшә торган, заманында Польшадан сөрелгән Сигизмунд Вжесневский эшли иде. Сугыш алдыннан каядыр алып киттеләр дә башын югалтылар бахырның. Лида һәм Валя исемле кызлары гына калды. Зөләйханы шул карады, ярасын нечкәләп эшкәртте, бәйләде. Абыстай, ни булды дип сорады. Зөләйха коелып төште. Сиңа әйтәм, дип яшьле күзләрен тутырып Сөләйманга карады. Бу аның төшендер зинһар, ир кеше бит син, аңлат духтырга. Ничек итеп мин чит ират каршысында авыз ачарга кыйм дигән аңлатмасы иде. Сөләйман да аңлатып тормады, дөресен сөйләргә базмады, ялган сөйлисе килмәде. Дөресен әйтсә, Бәдри Камалын өтөрмәнгә тыгулары бар иде. Поляк революционеры Сигизмунд Вжесневский акыллы кеше иде. Ул күпләрне сүзсез дә аңлый. Сүзсез дә кайгы хәсрәтләрне, бәхетсезлекләрне аңлый ала иде. Бишара Камал, байгыш, кушаматлары ук кытлык Бәдри иде аларның. Ашарына беткәч кая барсын? Кичә Зөләйханың катык оетканында, өй алды астына төшереп утыртканында күреп торгандыр инде. Шунда Зөләйха кулына Вжесневскийның име килде. Кулы төзәлде, җөйләнеп торган эзе генә калды. Эш тотканда әллә ниләр уйламыйсың, әмма әз генә тик торганда да башның тамырларын уйларның төрлесе били. Нәни генә вакыйгалар да яңаша мәгънә алып күз алдыннан тезелеп үтәләр. Улыгайды Зөләйха, таушалды. Киянтә чиләк белән су алып кайтса, күз аллары караңгылана, баш әйләнә. Имән кискәләрне кузгатырга тотынган картына булышырлык хәле дә, дәрт дарманы да юк. Карты да йомшаган, бирешкән, тагын тәртәгә тотына. Юк, имән баганалыклар кымшанып та карамыйлар. Шунда, шул мизгелдә аның күңеленә яңа уй, яман уй, әшәке уй килеп кунды. Әгәр мин картымнан алда үлеп китсәм, дип уйлады ул. Сискәнеп китте. Көтелмәгән әрсез уй аның буынын алды. Ул, татар карчыгы карты имән баганалар белән бергә көрәшеп ятканда, сәкегә барып ятты. Үлеп китсәм, ул бишара нишләр? Кая барыр? Кем кулында калыр? Кем кулыннан үтәр? Соңгы сулышында каны качкан иреннәренә, карчыгына бар тик ягымлы сүзләр генә багышлаган иреннәренә, кодрәтле серле йомры таш яныннан, җирнең үзәгеннән тибеп чыккан чишмә суын кас канатына манчып, кем тидерер? Әйе, хәле барында үс башын карар, мунчасын ягар, аш суга да кулы килешер, тамагы аш булмас, мәгәр җаны ничек түзәр? Парсандугач булып, гомер буе бер җайга сайрашкан җаннар кап урталай бүленгәч, ул ничек яшәр? Олы су буйларына юкка гына төшеп йөримени ул? Кодрәтле йомры таш ягасына уйнап кына барып баш ырамы? Басма уртасына кереп су агымын тиктәскә генә күзәтәме? Уланы турында уйлый ул. Төпчеге, Габдулласы хакында уйлый. Йосыфҗан бу дөньяда юк. Ул мәңгелеккә күчкән. Урыны җәннәттә булсын. Авыр туфрагын җиңел ит, я Рабби. Тамук газаплары белән интектермә. Габдулладан ул картлык бәхете көтә иде. Ул яшәсә, бик озак еллар көчендә яшәр кебек тоела иде. Төпчеге Сөләйманның якты өмете, киләчәге, тормышының моңлы матурлыгы, горур мәгънәсе иде. Худайның күзе якты булсын, шулай икән безне ташламас дия иде ул кайчакларда. Сиңа әйтәм, Габдуллабыз исән-имин кайтып өйләнсә, балаларны да күбрәк алып кайтсалар, дип үзмәс хыяллана иде Сөләйман. Мондый чакларда да Зөләйха картына сиңа әйтәм дип кенә әйтә ала иде. Шушы ике гап-гади сүздә Зөләйханың бөеклеге, инануы, иманы, өмете, фәлсәфәсе, җаны сыеп бетә торган иде. Шушы сүзләр ярдәмендә алар тулысынча аңлаша алалар иде. Ике сүз бер-берсе өчен яратылган җаннарны тоташтырырга җитмим әллә? Сиңа әйтәм, Габдулланың киләчәге дә, алар капкасын ачып керәчәк килененең киләчәге дә, аннан туачак таза, сәламәт балалар да сыйды шушы ике сүзгә. Якты өметләрне алыштырган кара сагышлар да шуңа сыеп бетте. Киленнең әлбәттә Зәйтүнә буласына һичбер шик-шөбһә тотмый иде алар. Габдулла белән Зәйтүнә кушылсалар, картлар киләчәккә карап, әҗәл, үлем хакында түгел, балалар, бәбиләр, үлемсезлек турында гына уйлар иде. Шулай итеп, Зөләйханың күңеленә үлем сүзе дә үтеп керде. Әйе, көннәрдән бер көнне Тәңредән әмер җитеп Зөләйха җаныннан айрылса,
Бүгіннән аның газиз карты терәксез калачак. Көндіз кояшы, төнлә айы сүнәчәк. Шундый хәлгә җиткереп, ничек аны ташлап китәргә? Шамадан тыш шәфкатьсезлек, рәхимсезлек була түгелме бу? Иренә иң олы хыянәт, иң кара явызлык кыла түгелме Зөләйха? Я Рабби, Тәңрем Аллам дип ыңгырашып ялварды, буй-буй тышлы мендәргә башын куеп чалкан яткан хәлсез Зөләйха. Бер үк тигез гомер бир, я Рабби. Күчергәндә беребездән зинһар калдырма. Газраилгә ныгытып әйт, икебезне дә чакырсын. Югалган улыбыз Габдулла рухы белән сорыйм синнән. Картымны әҗәлемнән соң ятим итеп йөртмә, я Рабби. Шундый уйлар рөхсәтсез нисез күңелен яулап алгач, Зөләйха әҗәлдән курка, сагая башлады. Бер көн күкләр күкрәтеп, яшен камчылары белән болытларны дерелдәтеп, өерләп кара кучкын җилләр исәргә тотынгач, толыпка төренеп чоланга кереп утырды. Тиргә батса да чыдады. Яшенең күзе юк, тәрәзә аша кереп, бәреп тәйгар. Мурҗат ишеген тутырып килеп керүдә бар ул хәерсезнең. Аны да иске меңдәр белән томалады Зөләйха. Чишмәгә суга төшсә, басма аша адымнарын үлчәп атлап кына чыкты. Су алганда иелеп агач кая бышты. Суык су йотмады, чабынырга яратса да ләүкәгә менмәде. Үткер мөгезле үгез, кәҗә тәкәләре белән кара каршы килгәндә аларга юл сапты. Ата казларга, усал этләргә, ата күркәләргә елмаеп сәлам биреп үтте. Яшәргә кирәк аңа, яшәргә, бары тик шул гына. Сөләйманын яшәтер өчен яшәргә, үз көчендә булырга кирәк. Аның күңеле буйыкмасын өчен яшәргә кирәк. Аның суык уялап маташкан күкрәгенә әзмәс җылылык китерер өчен яшәргә. Үзе турында берни уйламады Зөләйха. Уйларга теләмәде дә. Тормышыннан канәгать иде карчык. Яшәлгәнчә яшәлгән, ул хәзер карты һәм Габдулласы хакында гына уйлый ала иде. Элек Габдулланы исән дип исәпләгәндә ул аларның икесен аерып уйлый ала иде. Хәзер ата белән ул бергә кушылып бер җанга әйләнделәр. Кайда Сөләйман бетеп, Габдулланың кайда башлануын Зөләйха хәзер айыра да алмый иде. Аталы-уллы бер алар хәзер. Бер якты кояш булып күңелгә иңәләр, кара хәсрәт булып бәгырне телгәлиләр. Әгәр Зөләйханы сугышка җибәргән булсалар, ул анда Габдулланы саклап алып калыр иде. Явыз әҗәлгә бирмәс иде ул аны. Әмма Габдулланы бик еракка җибәрделәр шул. Моннан күренми торган салкын уфыклар артына, ялварып илереп кычкырсаң да ишетә торган түгел, бер йотым суга тилмереп ятса да барып җитә алмассың. Габдулласын саклап кала алмады. Шөкер, Сөләйманын явыз үлемгә бирмәс, аның хакына үзе дә Газраилгә бирешмәс. Агай, ничә еллар җан кыя-кыя Газраил арып биткәндер инде. Илләр өстенә ак канатларын җилфердәтеп, Җабраил гына йөри торгандыр. Үлмәс Зөләйха. Йөрәге кап урталай ярылса да картына сиздермәс. Кулына үткер балта кереп, каны шәшрәп чыкса да, ул аны беркемгә дә сиздермәде. 21 ел байтак артта калгач, 30 ел башында Бәдри Камалы аның каршысына тезләнеп елады. Рәхмәт, Зөләйха түти, коткардың мине. 5 балам ач утыра иде бит, 5 җан. Юк, судка биреп тилмертмәгән өчен генә түгел. Зөләйханың мәрхәмәте өчен дә укыды рәхмәтне Кытлык Бәдри улы Камал. 5 кеше дигәндә уй бер, 5 җан дигәндә бөтенләй бүтән нәрсәләрне күз алдына китерәсең. Больницадан кайткан көнне үк яралы кулын муенына асып, утын ярганда очлы йомышка шыртлап кисеп кирде. Ындыр артлатып кына ул кытлыкларга китте. Сау кулы белән бер шүлмәк сөт кыскан иде. Аннан соң да йомарламы белән ак май, кадагы белән тары уны, катык әйрән илткәләп турды. Кулыннан килгәнчә ярдәмләште, булышып яшәде. Бу хакта әллә белде Сөләйман, әллә юк, ачлык елда хәбәрләр кыңгыраулы белеп тә йөргәндер. Мәгәр төсен чыгармады, әрләп авызда ачмады. Ничек сакламыйсың шундый асыл затны? Андый улпат ил агасын кайгы җиленә утырып килгән әҗәлгә ничек тапшырасың? Үзең үлеп китеп, өметсезләр, туллар арасында аны ничек калдырасың? Юк, Ходай, күкләр, тарлавыкта боегып утырган йомры таш, адәмнәрнең гомер бизәге изге чишмә шаһид булсын. Зөләйха картын чит кулларга калдырмас. Карар, саклар, әмәлен табар, яшәтер.
Менә хәзер турыр да, атылып янына чыгар, икәүләп тотынсалар, имән кискәләрне дә шиеп көнәр гытырлар. Менә чак кына хәле кайтсын да, шигәләрдә чукып торган шу кешеләр ялга туктасын. Менә хәзер җиңнәрен терсәккә кадәр сызганып, озын күлмәк итәген ыштан бөрмәсенә кыстырып, картына булышырга дип лапаска барып кирсә, Сөләйманы анда юк. Ул җимерек капка баганасы чокырына карап тора. Урам яктан аңа каршы Мөхәммәд килеп баскан. Кайчан бастырып килеп җиткән диген. Капка уганы ишеткәндер дә мөгаен булышырга килгәндер дип яхшыга юрады Зөләйха. Амбарга кергән булып ишек алдын аркылыга кисеп үтте, бөрмәгә кыстырган күлмәкне җәһәт кенә төшереп җибәрде. Алай да эченә пушаман йөгерде. Капка җимерелгәндә генә килмәссә ярамаганмы бу бәндәгә? Һәм ул бәпкәсен саклаган тәҗрибәле ана каз шикелле җилкенеп капка төбенә барып басты. Юк, бу юлы Мөхәммәдкә ирек бирмәс. Очып кунып булса да картының кәефен саклар, рухын сындыртмас. Кырдашлар хәл-әхвал сорашкач, капкадан бераз читкәрәк эскәмиягә утырышканнар иде. Зөләйха сүз дилбегәсен үзе кайырып тотты. Кунак бар икән, исән-сау гына йөрисеңме, Мөхәммәд? Диде. Җир җимертеп, диде кунак. Син җимерткәнгә удым икән ни безнең капка? Мөхәммәд яшьләрчә тавыш белән көлеп алды. Төпчегеңнең бәби үсәме? Диде Зөләйха әдәп өчен генә. Тиресен текмәгән, үсми нишләсен? Мөхәммәднең йырык авызы җыела белмәде. Җылак түлке, көянтәләнә җылый. Ай Аллам, нигә икән? Диде Зөләйха ихлас көяләнеп. Белгән юк инде, аптыраган. Мөхәммәднең гыргылдык тавышына да хафа шөбһә керде. Теле булса әйтер иде дә, тере малай үзе, шүпрәкләрен замат арасына тибеп тарата. Җылак бала әнкәсенә читен инде, диде Зөләйха чын күңеленнән Зәйтүнәне җәлләп. Сиңа әйтәм, Зөләйха картының ярым кырыс әмереннән соң да сүзсез, эшсез китеп баруны яхшысынмады, ачык капкадан урамга чыгарга җыенган тавыкларга дәшә-дәшә лапаска кирип китте. Ти. Йомыш кисәге дә бар иде, Сөләйман кырдаш, әйтим микән, юк микән дип утырам. Мөхәммәд кыяр кыймасырак шундый сүз башлады. Сезнекеләр йомышсыз йөрмәс, дип җайлыгына чиметтерде Сөләйман. Йомыш бар анысы. Күрәм, синең капкадан ужарган икән, баганалары бөтенләй чиргән. Без бит төпчек малайны башка чыгарырга ниятлибез. Баласы үсә, малайы пүш җылак булса да үсә. Җамал карчыкны беләсең, йорт җире ару гына, үзе тол, ире сугыштан кайтмады, ерак булса да безгә кудача тиешле кеше. Моңарчы бер-беребезне какмадык. Шул Җамал кудачаның йортын Кәримҗанга килешендек. Җамал кая бара? Биби Гайша белән өйдәш булмакчылар. 2 тол, 2 карчык. Гайшаның кызы кияү бар. Калага сеңгән ичалар. Кала шашап кына яталар. Ә монда икесе тиң алабутага калган. Әзбәз онын да бирербез, мал сойганда да буш итмәбез. Алай дип сузды хуҗа сызланып кына. Мөхәммәднең төк тулы борын тишекләре киңәйде. Шуннан искә төште, диде ул җайланып. Ачыграк әйт, бутама башны. Хан заманыннан бирле капка баганалары ята исендә. Ятса, барыбер муртайып яталар 5 багана. Сиңа җил капкаңны элеп куярга 2 багана җитеп ашкан. 5-сендә сорармын дип менгән идем, күрәм, казалангансың. Минем малайлар җыйнаулашып менеп 2сен замат арасына сиңа көйләп бирер. Калган 3 баганаңны миңа сатасың. Хәзер имән багана табу бик читен икән. Башыңа төшмичә белмисең. Малайлар Леснич Стуага барып кайттылар. Районга кагылганнар юк, имәннәрне кисеп буй-буй турап Донбасска җибәрергә дигән фәрман бар дигәннәр. Безгә тиз генә чират тимәс. Ә Җамалның капкасы таш күлчим. Яшь кияү, яшь хуҗа керергә уялырлык. Капка бит ул йортның, хуҗаның йөзе. Сөләйман эндәшмәде. Агарынды, калак сөякләр өстенә ут йөгерде. Ут муенга кадәр кызып менде дә аска төшеп китте. Ул ак киез эшләпәсен колагы күмелгәнче батырып киде. Тонык, әмма шактый нык тавыш белән: "Мине күмәргә булдыгыз инде алайса?" дип сорады. "Нишләп алай дим?" Мөхәммәд аптырап китте. "Муртаеп яталар диюем. Беләмиш, заим акчаңда түләнеп бетмәгән. Күпме бирергә чамагыз бар?" дип сорады хуҗа мыскыллап. "Хакын үзең әйтерсең", диде Мөхәммәд сүрән генә. "Бай булсаң да, як-ягыңда терәкләрең ишле булса да, мин куйган бәһане түләрлек чамаң юк синең кырдаш. Күмәргә булдыгыз алайса. Бала чагасыз яши, үзенең дә көне санаулы калды дип беләсез. Үзегез генә уйлаштыгызмы, әллә Җамал карчык белән дә киңәштегезме? Икенче тапкыр баш очымда кара козгын булып каркылдыйсың. Габдулла кайтмас дип белдеңме?
Капка хуҗаның йөзе дисәң дә, минем чыраемны, йөземне умырып алмакчы буласың инде. Мөхәммәд ник килгәненә үкенеп, җирән сакал каймалаган калын итләч иреннәрен бүрештереп, каргапмы, яманлапмы чуал күпере өстенә барып менде. Аста малайлар балык сүзәләр икән, алар «Майма, майма!» дип шатланып кычкырып җибәргәч, култыксасыз күпер читеннән шүт кенә суга очып төшмәде. Аның киткәнен көтеп, кар базы тирәсендә уралган Зөләйха йомшак кына әйтеп, «Сиңа әйтәм», дип эндәшеп карады да тынды. Сөләйманы ак киез эшләпәсе астыннан күренми дә иде аның. Капка күпме еллар ачылып ябылып, ничә еллар кешеләрне, мал-туарны үткәреп, ихатаның тынычлыгын саклаган тугры капка хәзер хәле бетеп коймага сөялеп ял итә. Капка. Сөләйман бу капкага ничә орынгандыр. Әмма бүген генә уйлады. Ул әнкәсенең карынында чагында капка нинди булды икән? 9 ай дәвамында аны әнкәсе алып чыгып, алып кайтып йөргән. Һәм бер көн килер, ул шушы капкадан чыгар гына. Алып чыгарлар аны. Зөләйхасы да соңгы кат, иң соңгы мәртәбә шушы капка аша узар. Икәүләшеп, бер артлы шушы капка аша еракка, томанлы һәм серле мәңгелеккә, караңгы һәм шомлы ләхеткә чыгып китәрләр. Капка шыгырдап узатып калыр, саубуллашыр. Алардан соң бу йортка, ындыр бакчасындагы шыршын аратлар янына керүче, аларны сагынып яшь коючы гына булмас. Капка. Күрер күзгә гап-гади корылма. Мөхәммәд тә шулай уйлап килгәндер. Аның капкасыннан үтеп сүтеп йөрүчеләр үзелмәс. Озакламый Зәйтүнәнең улы да шап-шап атлап керер. Сөләйманның әнкәсе әҗәл чире килеп җиткәч күзен шушы капкадан алмады. Бер иртәдә ярты чынаяк чәй эчкәч, чынаягын каплады, озак итеп амин тотты, кинәт. 3 көннән мин үләм, улым. Капканы ачыбрак тотыгыз. Мин аның килгәнен күрергә телим, диде. 3 көн якты күздә кат-кат өелгән мендәргә арык гәүдәсен терәп ятып, капкадан күзен алмады. Ышанмасалар да, аның ихтиярын үтәп капканы гел ачык тоттылар. 3нче көнне, өйләдән соң кояшлы яңгыр явып торганда, урамга тары өйрәсе исе таралганда, ул өй арасында уралган Сөләйманга дәште. «Килде, улым, мин аны күрәм», диде. Сөләйман да тәрәзәгә ташланды, ишек алдында беркем дә юк, кыйыклап кына кояшлы яңгыр сибәли, җил дә юк, ачык капка нигәдер бер яктан икенче якка тирбәлә иде. Борылып караганда әнкәсе башын мендәргә ташлаган, куллары озынайган. Сөләйман куркып күзәтеп торганда, әнкәсенең тәне буйлап бер дулкын йөгереп үтте дә тынды. Каян белгән ул үзенең үләр сәгатен? Капкадан кемнең керүен көтеп торган? Кем кергән? Тагын шунысы сәер иде. Әнкәсенең гәүдәсе суынмады. Җеп-җылы килеш калды. Кул-аяк буыннары тартышып катмады. Кабер казучыларга ашыкмагыз дип барып әйттеләр. Мәрхүмәнең ирененә көзге тидереп карадылар. Тыны юк иде. Күз кабаклары өстенә бурчак куйдылар. Керфекләре селкенмәде. Зиратка казысыннар дигән хәбәр китте. Мәрхүмәнең җылы йомшак тәнен кәфенгә төргән карчыклар курка-курка бер-берсенә караштылар. Шул көннән Сөләйман капкага бүтән шәрәк карый башлады. Үзгә итеп, сәерләнеп, янына якындашса колагын куеп тыңлап торды. Юкмы аңа да бер хәбәр, юкмы шунда берәр Ауган капка үзе бер ишарә түгел микән? Кемнең соңы хакында хәбәр итте соң ауган капка? Синең әнкәң изге җаннардан иде. Мөгаен җан кыярга килгән кара канатлы фәрештәләрне иярткән Газраилне күрә алгандыр, дип аңлатты ул чакта 100 яшәгән күрше Латыйп абзый. Ничә тапкыр капка баганаларын, такталарын алыштырдылар. Тимер биге шул килеш калды. Берсеннән икенчесенә күчә-күчә бүгенгәчә килеп җитте. Дөнья ага, нидер үзгәрә, нидер алмашына, нәрсәдер яши, кулдан кулга, буыннан буынга күчә. Сөләйман да китәр. Ризыгы киселгән көннәренең берсендә кемдер аның артыннан җил капканы ябачак. Кем? Аяз Гыйләҗев. Яра.
Зәйтүнә. Кәримҗан Мөхәммәднең төпче улы. Зәйтүнә табигый рәвештә кеше килен. Мөхәммәд йортында кануннар каты, искечә. Төпчек Кәримҗан ишле гаиләдә абыйларыннан соң гына сүзгә катнаша ала. Зәйтүнәгә әле сүз хокукы бирелмәгән. Амбар ачкычы, чоландагы зур агач сандык Сафура кулында. Акчаны, тузны, онны ул саклап тота. Токмачлык он айрым күзәтү астында саклана. Азык-төлеккә аннан башка кул ягарга ярамый. Йортта кемнәр яшәгәнен, ничек көн күргәннәрен белеп төште Зәйтүнә. Шуңа күрә эш күплеккә дә, катылыкка да зарланмады. Алайда Кәримҗанның артык юашлыгы, абыйлары әйткәнгә һәрчак ләббәйкә дип әзер туруы аның буйсынырга өйрәнмәгән җанын әрнетә иде. Ярый, әтисе алдында төпчек бала булып калсын да ди. Нигә абыйларына шул тиклем баш бирә? Сугышта командир булган, чины белән абыйларыннан үстен, лейтенант. Азмы күпме укымышы бар, сөйләшә башласалар абыйларыннан узып ник бер сүз ышкындырсын. Тегеләр шара-бара гел жүләр сүз куәтләп утырсалар да, әйе, шулай дип пишәт сугып ияк кага. Кәримҗанны бригадир итеп билгеләделәр. Иртән иң беренче булып ул уяна, идарәгә китә. Аннан өй борынча йөреп эшкә әйтә, йөгереп өйгә кайта, аяк үрәгенә капкалый, бәрәңгене ике урты белән генә сыта, яңаклары бүлтәйеп чыга. Яңагы бүлтәя башласа, Зәйтүнәнең кычкырып көләсе килә. Тик ярамый. Бу йортта ирнең хакы нык хаклана. Ул Кәримҗанны яратып чыкмады. Мөхәммәдләрдән яучы килгәч, кире борырга теләп авызын ачарга да өлгермәде, әнисе уртага төште, сүз әйтергә ирек бирмәде, ятимә карчык япа-ялгызы утын ташып, пешән әзерләп, бакча казып, бәрәңге тәпкеләп, елның елына җык күргән кеше яучы алдында ук кызын пешекләргә ябышты. Син кияүгә чыксаң, диде ул ярсып тузынып, бу шиләнүләрдән әз булса да баш котылыр иде. Сугыштан соң ирләрнең бәясен белмисеңме әллә син? Күрмисеңме шундый йорттан сине олылап сорыйлар икән, кар өстеннән ялан аяк чабарсың. Ашлы-сулы йортка хәзерге заманда һәр кем кызын җырлый бирер. Сүз дә юк. Мөхәммәдләр тукымы югары авылда иң абруйлы, атлы тунлы йорт. Ират саныннан да аларга тиңдәш нигез юк. Кәримҗан таза егет, егәрле, бөтен җире төзек. Дөрес кайткан мәлдә сугыш кызулыгы чыгып бетмәгәндә тул хатыннар белән әзмәс ширттерә икән, түбән очның уймак авыз Зөлхиҗҗәнең каймагына төшкән икән дигән имеш-мимешләр кое тирәсендә хәтәр йөрде. Гомерләре буе туры яшәгән Зәйтүнә дә, әнкәсе дә бу гайбәткә ышанмадылар. Сүзен кире кайтарып, әнкәсенең өметен кисү яхшы түгел иде. Чыннан да кемне көтә тагын Зәйтүнә? Ничә кешене бусагадан бурып чыгарды. Кичке уеннарга чыкмады, аулак өйләргә бармады, казымәләреннән баш тартты. Аның киләсен белгән мут егетләр өмә ашы өлгергәнче кызлар каз юлыкканда ук килеп кергәлиләр иде. Габдулланы көтәме? Көтмәде түгел, көтте. Җыламады, сыктанмады, зарланмады, күңелен ятларга ачмады, уен моңын уртаклашмады. Йомылып иштән генә үзе янды. Ялгыз кичергән сагыш тирәнрәк тә, кадерлерәк тә була. Ялгыз яна алганнар үз кадерләрен ныграк беләләр. Ялгыз кичергән хәсрәт таралмый, ул ансат кына онытылмый. Җиңү көненнән соң ничә тапкыр клубтан ялынып килделәр. Бер булса да чык инде сәхнәгә, бер генә җырла дип ялындылар. Бармады Зәйтүнә. Тантаналарга катнашмады, җырласа аулакта, еракта, аклан ширамендә әнис җыйганда, кышкы бәсле урманда иңе белән көмеш карлар коя-коя тар юллардан бәләкәй чанада утын алып кайтканда, шишмә анасы белән серләшеп, бер башы йомры ташка таянып торганда, үзе һәм изгеләр ишетерлек итеп кенә җырлады. Айрата сагышлы мизгелләрендә кеше бары тик үзе өчен генә җырлый ала. Ул моң белән ялгыз калырга тели. Моңны канат итеп, бу тирәләрне мәңгегә калдырып билгесезлеккә, үзе белмәгән якларга китәргә талпына. Әйе, сугыш елларында Габдулласын üzülеп һәм өметләнеп көткәндә ул концертларда катнашкалы иде. Ара-тирә югары авыллар спектакльләрдә куйгаладылар, Галиябануны да уйнадылар. Тик бу юлы Зәйтүнә Галиябану түгел иде инде. Аны күрше авыл мәктәбендә 10-чыда укып йөргән Гөлйөземгә бирделәр. Илаһым чабак күзле генә кыз иде, былтыр ул да кияүгә чыкты. Зәйтүнә Хәлил булып уйнады. Клуб ачылган мәлләрдә хатын-кыз ролен уйнарга кеше тапмаганнар. Ирләр кыз булып та әби-сәбине дә уйнаган. Хәзер заманалар үзгәрде. Егет роленә кеше юк. Көтмәгәндә Зәйтүнә Хәлил булды да куйды.
Габдулласына акшатып уйнарга тырышты Зәйтүнә. Ул булып җырлады. Егет киемисеңә шундый килешә, диләр авыл тутырык кызлар. Безнең дә күз рәхәтләнсен. 1-2 көн буе киемнәреңне салмыйча йөр. Сугыш биткән елны Зәйтүнә сәхнә белән арасын үзде, кырт кисте. Кәримҗан белән Сабыр тынлыкта яши башладылар. Кыю, чая, тапкыр телле Зәйтүнә иренең тугры күләгәсе булып, Мөхәммәдләрнең дәү зур, 6 почмаклы йортында әкрен генә яшәп ята. Бәбигә узгач ул тагын да сүзсезләнде. Зәйтүнә, миңа бер сүзең дә юкмыни синең дип, хаклы борчылды Кәримҗан. Күз күтәреп караганың да юк. Сүз кайтармый Зәйтүнә. Сыйык тут төшкән озынча яңакларына сирпелеп, кызыллык йөгерә дә, йөзе тагын сүрәнләнә. Әле сөйләшеп тә кеше җанын аңлау кыен, инде газиз хатының тел яшерә икән. Аның җанын кемнәр җылытканын, кемнәр суытканын ир кайдан анык белә алсын? Аптырады Кәримҗан. Үзе гомергә гап-гади булды. Тормыш агышын гел бер җайга дип аңлады. Хатын-кыз әнкәсе Сафура кебек булырга тиеш дип уйлады. Шулай яшәргә әзерләнде. Зәйтүнәсе аңа хезмәт итсен, туры булсын, яратсын. Хатын алып, аның белән шөкердәшеп гомер итмәгәч, ни кызыгы бар? Бала чага үстерәсе иде. Йорт нигезне ныгытасы иде. Туганнар белән тыгызрак аралашасы, кунактан кунакка йөрешәсе иде. Яратып, әмма эченнән нык ук кыенсынып өйләнде ул Зәйтүнәгә. Сугышта да шактый дәрәҗәле егеткә авылның гүзек кашы кебек кызына өйләнү зур мәртәбә иде. Өйләнеп ай тордылар микән, күңелдәге кыенсыну шиккә әйләнде, йөрәгенә шом керде. Ул теләп алган, өметләнгән Зәйтүнә юк иде егетнең янында. Шул сәбәпле Кәримҗан тиз үк башка чыгу хакында сүз кузгатты. Борынгыдан калган гадәт буенча төпчек бала нәсел һәм нигез сакчысы. Баш балалар үз руларын төзеп җибәрсәләр, төпчек ул аруның турыдан-туры законлы дәвамчысы. Башка чыксалар, абыйлары дәртсенергә тиеш иде, әмма телгә кыюланып китеп, беренче мәртәбә Кәримҗан әти-әнисендә абыйларын да ризалаштырды. Җиңгиләр дә карышмады. Без башка чыксак, көйлерәк булмасмы, диде Кәримҗан. Зәйтүнәгә бу хәбәрне сөенеп җиткерде. Бөтенесе ризалар. Үзебезчә яшәрбез. Үз казаныңны асып, үз төтенеңне чыгару, үз капкаңны ачып, ябып йөрү минем сугыш елларындагы хыялым иде. Дөньясын шаккатырып яшигә әле Зәйтүнә. Әллә Зәйтүнә дә шашып сөенер дип көтсә дә, хатыны ул кадәрле ачылып китмәде. Ник икәнен Зәйтүнә башта аңлап та бетермәде. Вакыты җитеп кенә бәби туды, нәни Хәлил. Чормадан каз оясы итеп үргән бишекне алып төштеләр. Бишек төбенә чиста пөхтә сырма оялады, сырма өстенә Хәлил кунаклады. Аның баласы, аларның улы. Шул көннән аларның мөнәсәбәте сизелерлек үзгәрде, ачыкланды. Ул иренә, улының әтисенә икенче күз белән, юк, мәхәббәт белән түгел, һич, бары тик олы хөрмәт белән карады. Кырдан кайтуына җылы сулы җиз тас тотып каршысына чыкты. Ихластан аякларын юды, иңеннән аппак сөлгә алып иренең арган аякларын корытты. Мунчага да бергә йөри башладылар. Ул анда Кәримҗанның аяк тырнакларын кисте, бөтен барлыгы, бөтен хәрәкәте белән ярарга тырышты. Бер генә урында аларның мөнәсәбәте үзгәрмәде, ятакта. Ире янында, улының әтисе янында ятса да, Зәйтүнәнең тәне шит кеше тәненә тиеп киткән кебек туңып куырылып ала иде. Кәримҗан дәртләнеп хатынын кайнар кочагына алырга сузылганда да ул сиздермәскә тырышып карават читенә тартылды. Сүзсез көрәш белән читенсенеп, оялып, куырылып, җыерылып иренең куенына керде. Үптермәде, үзе дә үпмәде. Тәне тартыша иде яшь хатынның. Тәне, хатынлык билгеләре ирен кабул итә алмый иде. Бәби тугач та шул рәвешле калды. Кәримҗан хатынына үпкәләргә курка да иде. Алай да үз хатыныңны теләгәнчә коча да алма инде дип зарлангалады. Ир бала тугач Зәйтүнәнең йортка, йортның Зәйтүнәгә мөнәсәбәте яхшы якка үзгәрде. Төпчек малайның улы, аруның дәвамчысы, мирасны алып калырга тиешле олы зат. Бием анасы Сафура карчык туй үткәч киленнәренә карап бәйет әйткән иде. Ике килендәш, уртак йортка ят кардәш. Сездән туган балалар булыр инде кан кардәш. Йортта 4 килен, 4-сенә хәзер ничә бала ишәяләр. Ишәйсәләр дә Зәйтүнәнең улы тугач, аралар якынайды. Киленнәрнең балалары хәзер үзара кан кардәш булдылар ләбаса. Бер җайсыз як бар иде. Хәлил елап туды, елап үсте. Көндез дә елады, кичен дә, төнлә дә кимен куймады. Тынар әле.
Dünyаны ятсына булыр, диде олы киленнәр. Читләр арасына килмәдең, балам. Нигә әзгәләнәсең, дип юатты Зәйтүнә Хәлилен. Әнә бабаң, менә әбиең, бөтенесе сине көтеп торган туганнарың, әнә әтиең дә кайтты. Бала елады да елады. Мөхәммәд карчыгын ияртеп төнгә йокларга амбарга күченде. Килендәшләр ирләрен кайсы кая алып пешәнлеккә, мунча өй алдына, лапас астына таралдылар. Имшегә алып барып өшкертеп карадылар, бала туктамады. Фельдшер кызга күрсәттеләр. Бар җире төзек, бала сәламәт, үскән чакта әзмәз еламый булмас инде, диде кияүгә чыкмаган, бала табу турында хыялланып озын төннәрнең гырашып чыккан ап-пак беләкле, йомшак буынлы фельдшер кыз Хафаза. Бала әзмәз генә еласа түзәрләр иде. Еламыйча кем үскән? Әмма Хәлил шаманы узды. Зәйтүнәнең тынычлыгы югалды, йокысы качты, сөтем бетәр дип борчылды. Кемдер мәк кабыгы кайнатып пешертегез сез аңа дип акыллы киңәш бирде. Кемдә мәк кабыгы бар икән дип сораштырып йөргән арада аңа укытучы Мәрхәбә апа очрады. Зәйтүнәнең нәрсә эзләгәнен ишеткәч, укытучы киндер кебек агарынып кулларын шәбәкләде. Җүләрләр, таш гасыры мәллә, мәк кабыгы агу, бәбәйне үтерәсегез килсә, ишертегез. Күп сөйләргә ярата иде Мәрхәбә. Хәзердә тарихта очраган имчеләр, атаклы табиблар хакында сөйләп, Зәйтүнәнең җилегенә төште. Ахыр чиктә Сафура әбисе Хәлилне эссе яккан мунчага алып китте. Көнбагыш майы катнашкан ачы катык белән бәбинең аркасын сылап, умыртка, калак сөякләре турын бик ныгытып узаклап уды Сафура. Югары авыллар әйткәнчә, кәшерткәсен чыгарды. Имеш елак баланың арка сөяге ягыннан вак-вак кара кыл бөртекләре чыгарга тиеш. Шул кыллар тәнен кычыттырганга йылы икән сабый. Хәлилне үрле-кырлы сикертеп, беләктән беләккә йөртә-йөртә кәшерткәсен чыгардылар. Чыкты, чыкты дигән сөенечле тавышка Зәйтүнә мунчага атылып кирсә, Хәлилнең йылы-йылы борыныннан куыклар чыккан. Ул эссе мунчада тәне камырга әйләнгән улын би анасыннан тартып алып өйгә чапты. Мунчадан кайткач, бала бер ара изелеп йоклады да разбой салып уянды. Командир булыр бу бала. Бу шаклы тавышы белән солдат булып кына калмас, дип шаяртырга теләде Кәримҗан. Зәйтүнәнең пушаманы таралмады. Хәлилнең елаклыгы авылда дан булды. Күз дигәндер сабыйга, күз тия торган моңлы җан булыр дип балага иске мускадан типшеп тиккән күлмәк кигерттеләр. Күлмәк җиңнәре шукланып шашакланып торганга Зәйтүнә улын шуклы күлмәк дип сөяргә кереште. Малайның маңгайына куе кырым тидереп тамга салдылар. Сугыш чуклары булмасын дип бабасы аның колак артын бал белән ышкыды. Әбисе баланың күлмәк җиңе очына борынгыдан калган кемгәдер ияреп ерактан кайткан диңгез кабырчыгы текте. Өй арасында тик торыр 1 минут вакыты калмады Зәйтүнәнең. Хәлил тавыш бирүгә сикереп торды, астын алыштырды, вакытында имезде, кайнаган шишмә суы белән генә юындырды, суы таза булсын дип йомры таш шишмәсенә барып йөрде. Суы сарыксын, үзе калыксын. Суда чакта балык кебек тып-тын яткан малай тәнен короткан чүпрәкне тибеп ушырып дуларга тотынды. Сытык күкәй, диде олы килен. Авызыннан гына түгел, күтеннән дә чагадыр моның тавышы. Олы абыйлары хатынын, бала чагасын тиеп Әлмәткә, нефткә чыгып китте. Икенче малай колагына сарык йоны тыгып йөри башлады. Өй чак кына иркенәйде, әмма Кәримҗан үзә куймый башка чыгуны ашыктырды. Зәйтүнәгә нигәдер барыбер иде. Күчәсе дә килә кебек, күчәргә дә курка. Җаны бер дә тыныч түгел иде Хәлил әнисенең. Балага 4 ай тулды дигән иртәдә, көн иртәдән үк ямсыз булып, күк саран гына пыскаклап торды. Илә алдыннан һава ачылып китте, соры итәкле йыртык тун болытлар ашыгып-ашыгып агып биттеләр. Ялтырап көлеп чыккан кояш сулышны киңәйтеп, тәнгә җиңеллек алып килде. Зәйтүнә бер кат өйне җыештырып, идәнне сөртеп чыгарды да, бала кирләрен кайнатып алды, кир чайкарга, йомры таш шишмәсенә үк барырга булды. Ераграк, мәгәр күңеле шул якка тартты. Хәлилнең чүпрәкләрен шунда чайкап, кояш күзендә көндә киптереп аласы килде. Җитмәсә бүген Хәлил дә артыгын тузынмый, иртәдән ими ашады да мистәп йоклады, бер кат уянып тамагын ялгады да, тагын изрәп йокыга китте. Әнкәй, син уланны караштыр инде, мин кир чайкап меним дигәч, Сафура да карышып маташмады, бер сүздән ризалашты. Кояш төшә башлаган бишекне ак чүпрәк төреп томалады да Зәйтүнә, көянтә башларына кирле чиләкләрен элеп, ипләп кенә капкага атлады. Бу арада йортта яңа капка баганалары дигән сүзләр кабатланып торган кама, капка янында тукталып торды.
Тавыш кара юкмы дип тыңлады. Ни өчендер ныклы бер ышаныч белән мин бу капкадан соңгы мәртәбә чыгам дип уйлады. Сискәнеп янәшәсендә улы йоклаган тәрәзәгә борылып карады. Кем әйтте бу сүзләрне? Нигә? Ишек алды буш. Тәрәзәдә юка батист пәрдә сизелер-сизелбәс кенә җилферди. Син бу капкадан соңгы кат чыгып барасың, диде баягы эчке тавыш. Зәйтүнә урамга чыкты. Бүтән тирә-як урам тыкрыклар элеккечә, гадәттәгечә, колак төбендә яңгыраган сәер сүзләр дә аны куркытмады, гәүдәсе җиңеләеп, адымнары шәбәеп китте. Урам уртасыннан бара-бара тыелып кына җыр башлап җибәргәнен сизенми дә калды Хәлилнең әнисе. Керен аста беренче тугайда ук чайкарга була иде. Күр тарлавыкның уртасына ук менеп җиткән. Әнә йомры ташның күләгәсе үк күренә башлаган. Җиргә баскан урыннары күгелҗем тыгыз мүк белән капланган шадыра йомры таш. Менә 4-5 урыннан кайнап бәреп торган шишмә. Ул чиләкләрен басмага куя-куя кычкырып сәлам бирде. Исәнме, изге шишмә анасы? Иелеп гашыкларча онытылып, тәмам сихерләнеп шишмә авызына озак кына карап торды Зәйтүнә. Иелә торгач борыны суга тиеп китте. Сәер хәл, мугҗиза. Шишмә ашыгыбрак агарга тотынды. Су көмеш тавышлар чыгарып ашыгып кабаланып шелтери иде. Кем, ничек итеп кайната бу суны? Нинди көч? Җирнең үзәгендә тоташ таш та ут диләр. Нигә соң бу шишмәнең суы җәен кышын һаман салкын? Тау башында, тарлавык уртасында кояш нурлары укмашып төйнәлгән урында нигә үзгәрми аның салкыны? Ул сискәнеп башын калкытты. Йомры таш аңа таба иелгән кебек булды. Зәйтүнә тирә ягында кеше юклыгына ышангач, калтыранган тавыш белән "Исәнме, йомры таш" дип сәлам бирде. Боегып утырган салкын таш та аны сәламләгәндәй иелде. Тарлавык тынлык белән, кояш нурлары һәм хуш исләр белән тулган иде. Зәйтүнә чөеп бәйләгән ал яулыгын чишеп җибәрде. Икегә үргән калын толымнары өчен сүтте. Кайнарланган яңакларын талгын җил иркенә куйды. Сыңар кулы белән шишмә улагы астындагы калын тактага таянды, уң кулы белән су шумырып алды. Судан нәни улының тыны тәме килә иде. Ул турайды, чәчләрен чайкап җибәрде, борылып кояшка карады. Кояш бер мәлгә аны сукырайтты. Ул күзләрен ушы белән каплап йомры таш янына барып басты. Ипләп кенә өскә, тарлавык шитенә, тауның биегрәк киртләшенә менә башлады. Моннан югары оч, өй түбәләре, чалыш-чылыш киртә читәннәр, аклы чуарлы морҗалар, чуал күпере төбендәге өянкеләр аерым ачык күренеп тора иде. Кояшлы көн диләр. Көн белән көн арасында да аерма бик зур була. Җәйнең иң асыл, яктылык мул көннәрендә аерым бер мизгилләр була. Офык ерагая, ачыла, күк биегәя, күзнең күрү куәте бермә-бер арта. Бүтән чакта чак кына шәйләнгән вак төякләр дә уч төбендәге кебек ап-ачык һәм нык шәрехләнеп күренәләр. Көн шундый буламы? Әллә күзнең күрү куәте гадәттән тыш артып китәме? Бүген шундый сирәк очрый торган көннәрнең берсе иде. Ул сугыш биткән көннән бирле бер тапкыр да Габдулланың исемен кычкырып атамады. Уйлары аңа барып кагылса, үткәннәрне ят итеп киләчәгенә илтеп ялгаса, егет тере адәми зат булып түгел, зәп-зәңгәр күк булып, шишмә юлындагы такыр сукмак булып, я пырхылдап очып киткән сары песнәк булып күңеленә иңә иде. Кояш та, яңа туган гөнаһсыз ай да, язгы тыгыз күктә мәмрәп дерелдәп торган йолдызлар да ул иде. Ул Габдулланы күзе белән генә түгел, бөтен барлыгы, бар дөньясы, тыгыз күзәнәкләре белән дә күрә ала иде. Сизә, туя, аңлый, кабул итә иде. Габдулланың аңлавын да тоя иде кыз. Сәер иде бу көн. Сөенечле сәер иде. Капка янында кемдер аны узатып саубуллашып калды. Яктылык та бермә-бер арткан, күз карашын еракларга илтерлек ачылган иде. Бүтән чак булса ул тиз генә керен чайкап алыр иде дә тыз-быз чабып өенә ашыгыр иде. Бүген аның бүтән җаны тәне рәхәтлектән уйган, гәүдәсе шушы тиңсез табигатьнең аерылмас өлешенә әверелгән. Ул үз ихтыярын җуеп, иреп, көн иркенә, кояш иркенә, шишмә чылтырауы иркенә бирелгән иде. Күптән ял итмәгән җаны бүген рәхәтлек дәрьясында тирбәлеп ял итә иде. Югары оч, гаҗәп, бүген ул югары очны бер итеп, бүтән ваклыклары белән бергә кушып күрә ала. Менә аларның ындыр артын юып, олы су үтә.
Олы суга теге яктан чуал, бу яктан изге шишмә суы килеп кушыла. Инеш, елга, шишмә, нигә алар бүтән бер урында түгел, нәкъ аларның ихатасы артында кушылдылар икән? Кем аларны тартып китергән дә, капчык авызын бәйләгән кебек бергә кушып бәйләгән? Юккамы бу? Түгелме? Нигә шулай якты бу дөнья? Әнә зәй юлынан бәләкәй арба тартып ике хатын кайта. Кәкере-бөкере урамнарда ара-тирә кешеләр, бурлыкка чыккан кәҗәләр күренә. Аның сөенеч, куаныч белән балкыган юмарт күзе тагын бер йорт янында озакка тукталды. Бу түбә астында аның нәни кушчыгы Хәлил йоклап ята. Уланы Хәлил. Нинди йомшак, телгә ятышлы, әйтергә ансат, колакка ягымлы исем Хәлил. Елап уянмады микән? Елак-елак, җылкы колак, матуры, тәмле исе, песнәге, кызыл түше иш уланың. Кинәт хәтеренә төште. Хәлилне алып кайтып атна тордылар микән? Иртә яз, көн үтә җылы, тәрәзә пыяласына зәңгәр күбәләк килеп агыла. Ул баласын имезде дә, кадерләп бишегенә салды. Тирбәтеп йоклатты да түр тәрәзәне ачып җибәрде. Үзе сак кына атлап, өй арасында җыештырынып йөрде. Бер вакыт бия анасының усал пышылдаганы ишетелде. Алла кайгынам, теге нәрсәләр килеп җиткән. Кемнәр ул әнкәй? Көр инде затсызларны. Караса, олы якның ачык тәрәзәсе төбендә саргайып кына пар кызыл түш утыралар. Шулармы? Дип пышылдады ул. Тәрәзә төбен пычратып йөриләр шунда. Зәйтүнәнең җаны җылынып китте. Бия анасына рәнҗиде. Бәбәй малайны үз иптәшләре санап килеп кергән, янып торган кызыл түшле кошларны нәбәрсәләр дип кимсетте бит. Бәбәй малайны тиң санап кергән җан ияләрен. Кинәт аның баш очында гына тургай сайрый башлады. Ул күккә күтәрелеп тургайны эзләргә тотынды. Күк зәңгәрле салмак кына куйрып ага, ни караса да гүзәл кошчыкны таба алмый. Ул эзләп тапмаса да тургай Зәйтүнәне эзләп тапкан әле, рәхмәт. Ул йөгереп диярлек такыр калкулыктан йомры таш ягына төште. Аска, шишмә юлы белән янәшә уралып менгән сукмакка карады. Акрын гына җырлап җибәрде. Сайрый тургай, баласын җуйган бугай, баласын җуйган тургайдай, ник моңаябыз булай. Сөйнәсе иделә бүген. Барышат җырлар белән генә дөньяны күмәсе иде. Тургайның да моңлы чаклары буладыр, әмма ул бер чакта да буйыкмый, буйыкканын күрсәтми, адәм балаларына гел куаныч кына ташый. Бардыр аның оясын да җимереп ташлыйлардыр, давыл тузынып килеп аның уч төбе хәтлегенә оясын җәһәннәм чокырларына илтеп ыргытадыр. Явыз төлкеләр, әшәке этләр урлап аның балаларын да ашыйлардыр. Ә ул һаман сайрый. Җир ана өстенә, авыллар өстенә, кешеләрнең китек күңелләрен җылытып бары тик якты моң гына түгә. Шатланасы иделә бүген. Тирәннән уйлансаң тормышы түгәрәк. Нинди авыр сугыш үтеп китте. Ил имин калды. Дошманга кол булмады. Ире бар Зәйтүнәнең. Аны сыендырган төпле гаилә бар. Гомергә ятим ялпы булып кеше арасына керә алмаган Зәйтүнә теләсә кемнең түренә үтә ала. Иң куанычлысы улы бар Зәйтүнәнең. Хәлиле. Алайда. Шишмә суын битенә бер-ике тапкыр чәчрәтте дә Зәйтүнә тагын өскәрәк коры калкулыкка менде. Күзе тагын югары чыга, сулар белән төйнәлгән нәни ноктага төшеп, шунда озакка тукталып калды. Дөньяны бар иткән якты кояш, әйт, шушы нокта гомере буе аңа дәшеп, гел үзенә тартып торырмы? 47нче ел гына ләбаса. Алда аны озын, мәшәкатьле гомер көтә. Ничек яшәр ул? Ничек? Менә өй килешенеп йөриләр. Кәримҗан аны моны эзләп табактан калды. Көн-төн чаба ул. Үз нигезләрен кырып җибәргәч, Зәйтүнә үзгәрер. Тормышы көткән эзгә керер дип хыяллана. Чыгарлар анысы. Нидер җайланыр, көндәлек тормыш төрләнер, үзгәрер, әмма күңелне алмаштырып буламыни? Җан бер генә, аны алыштыра алмассың. Җирдә андый кудрәт юк. Менә бу иксез-чиксез төпсез күк, чиксезлек, тарлавыкта салкынча күләгә ойтып утырган зирек куаклары, тәбәнәк, киңшә бутаклы наратлар, тере рухлы изге шишмә. Ничә еллардан бирле кешеләрнең язмышын җыйган йомры таш, сукбаклар, юллар, урам тыкрыклар, микиләр тыкрыгы,
тугашлар тыкырыгы, кәҗә башы урамы, югары оч, түбән оч. Кайсы йортка күчсәң дә, алар үз урыннарында үзгәрешсез калачак. Аларның һәр кайсы Габдулла күзләре белән әрләп карамасмы яшь хатынга? Әгәр Габдулланы онытырга дисең икән, буларның барысын да күңелдән чыгарып ташларга, үткәннәрне сызып атарга кирәк. Үткәннәрне сызып ташласаң, әгәм баласының нинди байлыгы кала? Хәтердән дә бөек байлыгы бармы сизгер күңелле Зәйтүнәнең? Хәтере бушагач, күңеле ярлылангач, ана үз хәлилен, башка балаларын, йөрәк парәләрен ничек тәрбияләр? Аларны ничек чын кеше итәр? Аның сабые янына гүзәл кызыл түшләр юккана килеп кундымыни? Алар беренче мәртәбә Хәлилне алып кайткач тәрәзә төбенә килеп кундылар да, Сафура карчык теге нәрсәләр дип җәберләгәч, бер чакта да йорт арасына күренмәделәр. Әрсез күгәрченнәр кыектан кыекка пырпыр очты, шомырт агачларында тирбәлеп, аш күзле чыпчыклар шыркылдашты, ә Хәлилнең сабыйча иптәшләре кызыл түшләр килмәделәр. Яңа куышка күчеп кенә юаныч табылмас. Иң дөресе, моннан бөтенләйгә күчеп китү булыр. Аяз Гыйләҗев. Яра. Күрше син аны. Кай арада өстән төшкән дә, кирләрен чайкап, сыгып, шишмә тирәсендәге зирек куакларына берәм-берәм таратып элеп тә чыккан. Бер төслерәк утырган куакларга бүтәнчә ям кергән. Нигә өенә ашыкмый бүген Зәйтүнә? Нигә кайтасы килми? Ни тота аны? Бала тыныч йоклап калды, әзрәк еласа да түзәр. Әбисе имезлек каптырыр, ашатыр. Юеш кир төяп моннан кайтканчы, коры керен түреп алыр. 2 чиләк су алып кайтыр. Бала әйберләре арасына үзенең ак күлмәге белән ак яулыгы да яргән икән. Аларын икенче агачка җәеп илде. Шундый рәхәт, тын. Бала елавыннан колагы тонган Зәйтүнә тынлыкның кадерен белеп, әледән-әле сукмакка карарга да өлгерә. Беркем юк. Сукмак буш. Ара-тирә таш арасыннан кәлтә еланнары гына чуштырдап килеп чыккалыйлар. Изгеләр куышына кемдер кагылдымы? Тарлауык буйлап астан өскә җил йөгереп менде. Сөләйман нар мурҗасыннан сузылып кына чыккан зәңгәр су төтен чак кына бу якка авышты. Зәйтүнәнең киң ачылган күзләре Сарман ягыннан килә торган юлга төште. Авылга җитәрәк сузылган сүзәк үрдән бер ир кеше килә иде. Аркасына 5 тәр капчык аскан, таякка таянган. Әкрен генә атлап килүче юлаучыны күргәч, Зәйтүнә нигәдер гаҗәпләнде. Сарман ягыннан югары авыл ягына бары тик хәерчеләр генә килгәли торган иде. Бала-чага гына түгел, өлкәннәр дә йөри. Ипи кыерчыгы бирсәң сөенәләр, бәрәңгегә дә шатланалар, онны да чит итмиләр. Теләнче балалар бирмәсәң дә ала торган чая хатыннар хакында уйлап торган арада Мусафир авыл ишенә җитте. Урамга керде. Теләнче балалар бирмәсәң дә ала торган чая хатыннар хакында уйлап торган арада Мусафир авыл ишенә җитте. Урамга керде. Башында солдат картузы түгелме моның? Солдат башы белән хәер сорашырга чыкканмы лә бичара? Мусафир күздән югалды. Тау астыннан баягы сыман уйнаклап менгән җил кипкән яфракларны кузгатты. Зәйтүнәнең күзенә шүп кирде. Яңа юылган яулык ише белән күз төбен арчыган арада ниләр булгандыр, күз ачылганда югары урам буп-буш, баягыча кешесез иде. Ул бәбәй кирләре эленгән зирек төбенә килеп утырды. Тыныч рәхәтлеккә кинәнеп аякларын сузды да, күккә карап чалкан ятты. Талчыккан канатлардай кулларын баш эченә куйды һәм тар сулышының киңәйгәнен тоеп, сүзләрен кадерләп юта-юта җырлап җибәрде. Моңлы бала түгел идем, миңа ниләр булды икән. Җырлавы елауга кушылып китте. Чалкан яткан җиреннән йөзтүбән әйләнде. Тәмле итеп бала анасына сирәк эләгә торган ялгызлыктан сөенеп, татлы итеп күзе арганчы үкси-үкси елады. Елак бала янында елаганы юк иде Зәйтүнәнең. Бәхете суйлы һаман буш иде.
Эш вакыты, кемнәрдер астагы тугайдан су алып кайтып киттеләр. Өскә, йомры таш янына җан ияләреннән берәү дә менмәде. Беркем аның елаганын күрмәде, комачауламады. Юаш, тәбәнәк тау түбәләре байышка борылган кояшка карап ял итәләр. Тирән йырмакларга, чукыр битләренә сыек кына күләгә төште. Күк һаман биек-биек, күк аның шатлыгы төсле үк чиксез, аның кайгысы кебек төпсез дә иде. Менә ул уң ягына борылып ятты. Талган башын йомшак беләгенә салды да йокыга китте. Күптәннән рәхәт йокы күрмәгән тыгыз керфекләр авырайды. Тәне хәтере, мазалары сак кына чылтыраган чишмә сулары белән әллә кая агып китте. Зәйтүнәнең җаны төпсез упкынга чумды. Ул төш күрде. Төше төсле төш иде. Сап-сары каз бибиләре кирде аның төшенә. Ефәк койрыклы нәни колыннар кирде. Колыннар кирләнмәгән тояклары белән тау битеннән кыйыклап чаба-чаба дөпелдәшеп аның яныннан үттеләр. Берсе аппак чүпрәк әләмнәр белән бизәлгән зирек янына килде дә: "Үпкәләмә, җилне без чыгардык. Җил безнең ялларга ияреп йөри" дип аңлатты. Шунда Зәйтүнә аңа таба бара башлады. Нәзек бәкәлле, йолдыз кашка колын курыкмады. Зәйтүнә чүпрәкләренең иң агын аның күпереп торган чирәм төсле ялына бәйләде. "Әй, куанды колын, әй куанды!" Кешни-кешни койрыгын ялкын ук итеп әллә кая чабып китте. Ул чаба, Зәйтүнә елый, куанычыннан көлә-көлә үкереп елый. Колын чабып кире килде. "Улыңа, Хәлилеңә чүпрәк кыламысың? Бүген аның көне, аның бәйрәме", диде. Елмайып йокыга киткән иде, беләге тәмам юешләнгәч елап уянды. Шактый озак йоклаган ахрысы. Өйдә югалтканнардыр. Хәлиле үкереп өйдәгеләрнең кутын алгандыр. Зәйтүнә сикереп торды, шашын тиз-тиз үрде. Шул чагында аның күзе чишмә авызына төште. Суның иң кайнаган төшендә мәмрәп пешкән кайын җиләге салмак кына тирбәлә иде. Сәерсенеп куркып күзәтте Зәйтүнә җиләкне. Җиләк агып китәргә ашыкмады. Тирбәлә-тирбәлә һаман чишмә авызында бөтерелде. Бая юк иде ич, каян килгән? Чишмә авызына җиләк каян эләккән? Кем ташлаган аны? Әллә Ходаем чишмә анасы Хәлиленә бүләк итеп җибәрәме җиләкне? Шуны каптырсаң елагыннан котылыр дияме? Ул коты чыгып, җыя башлаган кирләрен ике кулы белән күкрәгенә ныгытып кысып, йомры ташка карады. Күрде, теге якта шундый ук кушкылланып куерган зирек агачы төбендә әллә кая таба күзен текәп, бер кеше утыра иде. Ир кеше. Габдулла. Авыр сугыш елларында ул әҗәл белән ничә тапкыр күзгә күз очрашты. Ничә мәртәбә үлем белән якынлашты. Кайнар күкрәгенә әҗәлнең салкын кулы тия язып калганда, инде биттем дигәндә дә озак вакытлар бирешмәде, кутылып калды. Әнкәң сине терек суы эчертеп узатмагандырла, дип сорыйлар иде аның шаккаткан иптәшләре. Елга кичкәндә 2 тапкыр бата язды. Берсендә алар утырган көймәнең койрыгына снаряд килеп төште. Снаряд ярчыгы аның каскасын 3 рәт тишеп узды. Берсендә чәче арасына кирип сингән тимер кыйпылчыгын үз кулы белән алып ыргытты. Ничә тапкыр дошман тылына разведкага барып исән аман кайтты. Бер заман дөнья аңа арты белән борылды. Утлар сулар кичеп, язмышның сынауларын татып яшәсә дә, Габдулла буларны өйгә хәбәр итмәде. Хат яза белми иде егет. Хатны ничек язарга кирәклеген аңа берәү дә өйрәтмәде. Язарга утырса тиргә бата, бу аның өчен иң зур газап иде. Сугыштан ни язасың? Кунакта түгеллегеңне беләләр булыр. Аны-моны язарга ярыймы? Язардан элек шунысын уйлыйсың. Рөхсәт ителәме, юкмы? Кайдалыгыңны белдерергә ярамый бу бер. Корал-фәлән турында авыз ачарга да рөхсәт юк. Күреп тора Габдулла, хат букчаларына куе шәмәхә пишәтләр сугылган, хәрби цензура тикшерде диелгән. Ул күргәннәрне яза башласа, кырылыш, кан коеш, көндә кабатланып торган үлем хәбәрләре кемгә кирәк? Булайда әллә никадәр имеш-мимешләр барып җитеп, картларның кутын аладыр әле. Шулай фикер йөртте Габдулла. Нәтиҗәдә хатларны сирәк кенә, анда да сүзләрне сыгып кына язды. Хат башы языгыз каршы дип куя. Туганнарының, күрше-күләннең һәр барчасына аермаенча сәлам тапшырыгыз, үзем күргәнегезчә исән сау диюгә сүзе бетә дә куя. Кайда йөри ул? Кайсы фронтта? Ничек сугыша? Янәшәсендә кемнәр бар? Буларның берсендә хәбәр итеп тормый.
Зәйтүнәгә язмады да диярлек. Килгән шәпкә бер артлы 2 хат юллады да, озак кына тукталып торды. Тагын берне язды. Разведкадан ыгыган егетне 42 елның җәендә заводлар ашыгып танклар чыгарырга тотынгач, кыска сроклы курсларга җибәреп укытып кайтардылар. Укуыннан ул танклар төялгән эшелон белән кайтты. Бу хакта язарга да ярагандыр, юкла, мактана дип белерләр. Шулай уйлады Габдулла. Аз сүзле егет иде. Башта русчасы да такы-тукырак иде. Казак үзбәк егетләре янына тартылды. Алар барсы да чурдашлар, беренче тапкыр киң дөньяга чыгып, тормышта әллә ни күрергә өйрәнмәгән, мәгәр сугыш эшенә хайран устарган егетләр иде. Сугышта кичергәннәрен Габдулла шулай итеп бер хатка да теркәмәде. Медаль алуын да язмады. Исән саумын, сезгә дә шуны телим, вәссәлам. Хак анысы. Ата-ана өчен баланың исәнлек хатыннан да олы нәрсә бармыни? Ризык киселмәсә, туган үскән якларга исән-сау кайтып илгәшсә, тукта. Анда да бу җәһәннәм газапларын сөйлисе килер микән? Сугыш егетне сүзгә тагын да саранландырды. Бүтәннәр кебек, окопташ иптәшләре белән адреслар алышмады. Сугыш бетүгә үк кунакка йөрешергә вәгъдәләшмәде. Айлар буе рәттән сугышсалар да, иптәшләре югары ул егете Габдулла Сөләймановның кем икәнен белми дә калдылар. Бер вакыт фронт газетасыннан яшь кенә татар лейтенанты килеп төште. Ярты сәгать буена җафалады лейтенант Габдулланы. Теленә шайтан төкергән мишәр әллә нинди астыртын сораулар биреп бетерде. Анда да Габдулла авызыннан әйе, шулайрак булды дигән сүзләрдән артыгын тартып ала алмады. Ну, парень, диде корреспондент азактан. Батыр диләр үзеңне. Фрицлар траншеясына беренче булып барып кирде. Дотларын изде диләр. Мәгәр тешләк икәнсең, телең юк икән, тарихта изең калмас. Гел-гел тел яшереп яшәмә, диде ярым әрләп, ярым шаярып. Үзе турында газетада басылганнарны укыгач, Габдулла бут чабып көлеп җибәрде. Ярты сүз әйткәннән ярты бит әвәләгән шома мишәр. Ниләр генә шыттырмаганында, исең китәр. Ул танклар үкереп чаба, туплар төп-төз ата. Аткан сайын немецларны кырып сала. Фрицлар арлы-бирле сикергән бурчалар кебек төрле якка куркып чабалар. Читтән караганда бәлки шулай күренәдер дә, дип шигәйде Габдулла. Кичен газетаны түшенә куеп, шактый уйланып ятты. Син буларын бөтенләй күрмисең. Сугышта кеше бүтән шәрәк була. Кулга корал керүгә син бүтән кешегә әйләнәсең. Танкка киреп утыргач, танк, экипаж, иптәшләрең бер тән, бер җан булып уйыша. Шул тоташу, бердәмлек юк икән. Беренче бәрелештә үк әрәм буласың. Габдулла лейтенант дәрәҗәсе алды. Аны танк взводы командиры итеп билгеләделәр. 43-нең март айы. Я лейтенант, диде аңа пехота полкының замполиты, карлыккан өшәнгән тавышлы өлкән яшьләрдәге майор. Безгә юл аша алсаң, җаның ни тели шуны сора. Бүләкнең иң кәттәсе булыр. Вәгъдә, юл аша гына күр. Вакытлыча шушы полк карамагына беркетелгән танк взводындагы 3 машина әче төтен бөркеп кузгалдылар. Урман авызында кояш нурларыннан әле ачылып кына килгән үзле балчыкны тирән буразналар белән йырмачлап борылдылар. Габдулланың урынбасары, ачык башнядан ярты гәүдәсе чыгып торган Миша Поваляев, "Лейтенант, тиз бул!" дип кычкырды. Ашыгырга кирәклеген белә Габдулла. Майор яныннан китә алмыйчарак тора. Бердән бер үтенечен әйтергә һаман кыймый. Миша тагын кул булгады. "Ашык, лейтенант!" Габдулла каударланып майорга якынрак килде. Әгәр ул бу булса, зинһар, ашыгып өйгә хәбәр итмәгез, дияргә теләде. Күпме сугышларга киреп бу фикернең аның акылына килгәне юк иде моңарчы. Майорның өлкән, өшәнгән булуы, аның хәрби түгеллеге, кыяфәтенең авылчалыгы тәэсир иттеме, Габдулланың шушы кешегә сыенып үтенечен тапшырасы килде. Кыймады. Я куркак икән бу егет дип уйлар майор. Пехота полкының 3 көн рәттән һөҗүмгә күтәрелеп тә бер карыш алга китә алмавын, 3 көн дәвамында байтак солдатларын югалтканнан соң, майорның танкларга шамасыз өметләнүен белә иде Габдулла. Бәрелеш аяусыз булыр. Кырылышның монысыннан да исән чыгар мөгаен, алай да, нигә тукталып калды ул майор янында? Нигә аның белән бәхилләшергә теләде? Исән калырмын дип өметләнсә дә, бер бәрелеш икенчесенә охшамый. Габдулланың ризыгы киселер көн җиткән булса, авылдашлар теленнән, ата-анасының хәтереннән, Зәйтүнәнең җылы күңеленнән югаласы килми иде егетнең. Тире саналып яшисе килә иде.
Әйтә алмады майорга үтенешен. Қолын жәлт кенә шигәсенә тидереп алды да танкка сикереп менде. Танк урманның бормалы юлларын кайрып изеп алга ыргылды. Майор янында басып торганда күкрәкне тыгызлаган каушау онытылды, югалды. Тәннең бөтен әгъзалары бер йодрык булып, танк хәрәкәтенә кушылып киренке бер хәләткә килделәр. Колак 10 тапкыр саграк ишетте, күз 10 тапкыр артыграк күрә башлады. Танклар артыннан чак өлгереп пехота бара. Алар автоматларын үскәрәк калкытып атарга кирештеләр. Димәк, 3 көн дәвамында полкны талкыган траншеяларда ерак түгел инде. Менә Габдуллалар танкы ухылдап алды, ут төкерде, тагын, тирә-якта ура авазлары яңгырады. Яңгырады да бер мәлгә дөнья тып-тын булып калды. Шул чак тәмук ишеге ачылган төсле булды. Җир артта да, алда да тирәнгә убылды. Танк эчендә җирән атның куе ялы булып, ялкын үрмәләде. Механик йөртүче шат күңелле җырчы Ковальчук илереп бер кычкырды да тынды. Поваляев бурыны белән рациягә авып төште. Ялкын шашып гүләп аны да камап алды. Габдулланың тәне кабырчык булып бүртеп чыга да, шытырдап йыртыла, ярыла иде. Эссе, тын кысыла, һава җитми. Тын белән бугазга ялкын телләре үтеп кергән кебек. Ул танк чылбыр астында аңына килде. Күзе ачылса да уттан бүтәнне күрә алмады, комбинезоны тоташтан пыскып яна иде. Ул исәнгерәп карга ауды, уңга, сулга тәгәрәде, авызына учлап комлы кар тутырды. Аягына басып алга атлады. Алга барамы, арткамы кем белсен. Барган хәлдә комбинезонының утлы шүпрәкләрен умырып ыргытырга тотынды. Гаҗәп, авырту да, курку да сизмәде Габдулла. Авыртуы да, куркуы да соңрак госпитальдә килеп җитте. Алары яралы солдатны шунда көтеп торган икән. Сул колны кисәргә, сөяк шәрдәкләнгән, диде хирург. Аппак чәчле юнлаш таза беләген сызганган бу кеше баягы өшәнгән майорга үтә дә охшаган иде. Нигә пехота майорына ак халат кидергәннәр дип бутады башта Габдулла. Аның кисәргә дигән буйрыгын ишеткәч кенә үзенең кайда ятуын чамалады. Яткан җиренә сикереп төшәргә омтылып, җан авазы белән "Колны бирмим" дип акырды. Мондый тавышлы солдат чыдар, диде хирург. Габдулла тәненә, битләренә ясалган операцияләрне тешен кысып чыдап үткәрде. Аңгырашмады. Исән калдым, исән дип кабатлады ул үз-үзенә. Куркыныч үтте. Куркыныч артта калды. Шушы фикер аңа көч гайрәт өстәде. Түзәргә кушты, чыдарга мәҗбүр итте. Әйе, артта калды. Поваляев та, Ковальчук та янып беткәннәрдер. Авырту артыннан курку килде. Ул операциядән соң 2 төн һушсыз ятты. 2 көннән 2 солдат палаталар буйлап белешеп йөрделәр. Танкистлар юкмы? Танкистлар! Габдулла исенә килде. Тыгыз бәйләнгән марлилар арасыннан сыңар күзен ялтыратып, тавыш килгән якка карады. Эзләүченең берсен таныды. Зөфәр Маннапов, якташ. Сарман егете, Гүрше районнан, тик Зөфәр аны танымады. Габдулланың танкист икәнен палатадагы авыр яралылар да белми иде. Кич, эңгер-меңгер. Пышмак якта иң кырыйдагы караватта ятучы яралы шырт иттереп шырпысызды. Шунда ук палатага шашып бөркелеп ут ялкын кирип тулды. Ялкын усалланып, ялмавыз карчык шикелле тән тиресен чытырдатып, Габдулланың бүтән гәүдәсенә үрмәләде. Сөякләр шытырдады, ул иреннәрен канатып тешләп, бирмим дип үкерде. Тән авыртуын көчәйтеп яткан җирендә бәргәләнде. Аны караватка кайыш белән бәйләп яткырдылар. Тәмәке тартырга өйрәнгән иде. Шул көннән тартуны ташлады. Кеше кулында янган шырпы күрсә дә дер-дер калтырарга тотынды. Бик озак тынычлана, ипкә килә алмады. Кичен палатада ут яндыру аның өчен тоташ газап минутларына әйләнде. Утка карый алмый, 2 кулы тоташтан бик озакка дерелдәргә тотына иде. Ул бер чакта да көзгегә карамады. Уттан чыкканнан бирле егеткә сакал чыкмады, аста бугаз төере өстендә генә 1-2 төк тырпайып торды. Аларны Габдулла кеше юкта капшап табып, кайчы белән кисә иде. Дәвалана күчә ул хәллерәкләр палатасына барып җитте. Шул кичтә иптәшләре концерт карарга чыгып беткәч, берәүнең тумбышкысы өстеннән көзге кыйпылчыгы алып йөзенә якынрак китерде һәм кычкырып җибәрде. Габдулла үз-үзен танымады. Шунда гына үзе белән беренче тапкыр очрашкан солдатларның ни өчен күзләрен ялт итеп түбәнгә тәгәрәтүнең сирен аңлады. Җәрәхәт кутырларын, кигән яңакларын, янган ияген капшап ул үзендәге үзгәрешләрне азрак чамалы иде. Көзгегә карагач үз чырайыннан имәнеп китте. Кашта,
кірфек тә калмаган. Күз төпләре җыерылып укмашкан да сул күз акаеп үскәрәк менгән, колак очлары көеп кителгәннәр, ияк тә, яңаклар да, маңгай да тиресе туналып алынган кебек ялтырап, шомарып кипкәннәр. Ул көзге кыйпылчыгын идәнгә китереп сылады да, танык эчендә чытырдап янып калган Паваляев белән Ковальчуктан көнләште. Тимер караватка башын бәрә-бәрә озак кына елады. Иптәшләре шактый торып кайтты. Ут яндырмадылар. Көзге ватыклары палата идәнендә анда-санда адашкан нәни йолдызлар булып елтырашып яталар иде. Алар берни сорашмадылар, төпшенмәделәр. Габдулланың хәлен аңлыйлар иде алар. Кичә генә врач кирип, "Сезгә яңа кеше күчерәбез" дип саграк булырга, артыгын төпшенмәскә өндәп кисәтеп чыккан иде. Госпитальдә солдат нәрсә хакында күбрәк уйлый дип сорасалар, Габдулла бер сүз белән җавап бирер иде. Туган йорт хакында уйлый. Өен, йортын сагынган сайын дошманга ачуы арта бара. Нәфрәт аның бүтән күзәнәкләрен биләп өлгергән иде. Сугышның беренче көннәрендә күп нәрсәне аңламаган, аңларга әзерләнмәгән егет бүген күп юллар узган. Шул чагында йөзләрчә коралдашларын җирләгән. Тапталган кыр болыннарны, ярым җимерек шәһәрләрне калдырып чыккан Габдулланың йөрәгендә үч нәфрәте көчәйгәннән көчәя генә иде. Көзгегә карап, үзе белән үзе өр-яңадан танышканнан соң, бу хис тагын да усалланып, төне буе йокыга бирешмичә уйланып ятты. Әйе, яңадан сугышка барырга кирәк аңа. Әле 43нче елгыда. Әле дошманнан илне тазартасы, Берлинга барып җитәсе, дошманны үз җирендә тукмыйсы бар. Өлгерә әле Габдулла. Үч ярсуын түгәргә вакыт җитәрлек. Тизрәк савыгырга, аякка басырга гына кирәк. Савыгырга. Яраланганын илгә хәбәр итеп тормады Габдулла. Хат язымчы дип 2-3 тапкыр кулына каләм алды. Сүзләре әле ачулы, әле ярсулы иде. Дәфтәр битендә аларга урын табылмады. Фронтка, яңадан фронтка дип талпынды аның күңеле. Сул кул әкренләп кенә ялганды. Шүт кенә кыйгайып калса да, тырыша торгач аңа яңа егәр көч кайтты. Махсус мотоукчы дивизияның лейтенанты Габдулла Сөләйманов кат-кат ялынып, командующий исеменә язылган байтак рапортлардан соң гына яңадан фронтка эләкте. 9 госпиталь үтеп, 90 җирдән ямалган, фуражкасын күз өстенә үк төшереп кигән егет уттан курыкмый иде хәзер. Киресенчә, утны сагынган, аның бердән бер теләген дошманны кырып, җиңеп үлү теләген тормышка ашырырга җай чыккан иде. Җиңәргә һәм һәлак булырга. Аның тәвәккәллегенең, кыюлыгының, кискенлегенең чиге чамасы юк иде. Аны бәхетле дип атадылар. Фронт буйлап Габдулланың даны китте. Ул сугыш сызыгының теләсә кайсы төшеннән, теләгән вакытында үтеп-сүтеп кичеп йөрде. Иң катлаулы операцияләрне шикләнмичә аңа тапшырдылар. Иң читен, иң өметсез саналган хәлләрдә дә ул исән калды. Янында гына миналар шартлады. Снарядлар ярылды, җир янды, күк томаланды. Адәм улларына җирдә урын бетте дигәндә дә ул исән калды. Җаны тагын да авыррак сынауларны теләп, ярсып алга аргылды. Ниһаять дөнья тагын артын күрсәтте. Язмышы урталай киселде. 45нченең гыйнвары иде. Польша җире. Алар бик күп көч куеп Н шәһәрен алдылар да, Габдулла 2 иптәше белән разведкага китте. Немецлар аяусыз кутырынып, теш тырнаклары белән позицияләренә ябышып, уңайлы плацдарм Польшаны бирмәскә тырышалар иде. Бүтән җирдә гаскәр, шыплап корал тутырган машиналар, танклар. Шуларны ачыкларга тиеш иде алар. Беренче пуля ук аның җанын алырга тиеш иде. Нейтраль полосада Габдулланы немец снайперы шүкеп алды. Яндыргыч пуля уңнан кирде дә сул яктан ит умырып үтеп чыкты. Мондый зәһәр, шәфкатьсез авыртуны аның моңарчы татыганы юк иде. Пуля тигәч ул бер тапкыр сикереп куйды да, 2 куллап салкын җир каткагына ябышты. Иреннәренә елмаю сирпелде. Бетте, тамам, дип тынычланып уйлады Габдулла. Ашанычлырак булсын дип снайпер тагын бер тапкыр мылтык тәтесенә басты. 2 пуля да шул ук юлны узды, көче кимеп зәгыйфләнә башлаган йөрәк яныннан гына үтте. Икенче тапкырында да уч төбе хәтле ит умырып чыгарды. Аның тәненең 4 тишегеннән җиңелчә генә пар күтәрелә, кан саркы иде. Габдулла 2 арада нейтраль җирдә ятып калды. Ул иптәшләреннән алгарак чыгып, аларга үзен көтеп торырга буйырган иде. Әгәр үтә алсам, артыннан барырсыз. Юк икән бүтән җирдән үтәргә тырышыгыз диде. Үтә алмады.
Габдулла җиргә сеңгәч, иптәшләре бу сукмакның үтә хәвефле икәнен аңладылар. Алар үзебезнең якка бүтән юнәлештән үтеп, төне буе тырышып җыйган мәгълүматларны таңга кадәр командир кулына тапшырдылар. Тапшырырлар, дип уйлады Габдулла. Иренеп кенә таң сызылды. Габдулла хәрәкәтсез, ушсыз килеш, каткан җир өстендә, тырнак асларына кан кереп каткан куллары белән каткакны кочаклап ятып калды. Бираздан ул аңына килде. Үзен снайпер яралаганын аңлады. Дошман аны күздән ычкындырмагандыр, мөгаен аның кымшанганын гына көтәдер. Хәзер чак кына кыймылдаса да, 3нче пуля аның көчсез тәненә килеп керәчәк. Снайперны алдарлык, аны күздән яздырырлык көче дә, җае да калмаган иде Габдулланың. Көче җиткәнчә сыланып җиргә сеңде егет. Тәнендәге 4 ярадан аккан канны тунын тарткалап туктатырга тырышты. Моңарчы ул минем өчен хәзер иң зур бәхет сугыш кырында ятып калу дип инанып йөрсә, үзе шуңа омтылса да, хәзер аның исән каласы, яшисе килде. Яшәргә, яшәргә, яшәргә дип ыңгырашты аның кан качкан күк иреннәре. Бәхете баш турында нәни генә калкулык бар икән. Пулялардан шул саклап калган. Ята торгач ул уң ягына әйләнде. Яраларын киеме белән тумалады. Көн яктырган сайын аның аңы ачыла барды. Әгәр көне буе монда ятса, харап булачагын аңлады. Суык әкрен-әкрен аның хәрәкәтсез аякларына йөгерде. Аяусыз бер мыштымлык белән тән буйлап югарыга үрләде. Моннан кузгалып ышкына алса, якында гына сай канау барлыгын хәтерли Габдулла. Дошман тылына чыкканда канаудан шуышып үткән иде ул. Шуңа барып җитә алса, исән калачак. Җирдән ышкытып ул бер аягын күчереп карады. Аякның бер сартта калгач күчәнеп, бүтән җигәрен туплап акырын гына анысын да алгарак шудырды. Бара булай булгач, бара. Башта күчергән аякны кузгатам дигәндә аның янында гына снаряд шартлады. Үткер утлы ярчыклар иләктән кыйлган төсле аның өстенә сибелделәр. Сул як кабыргалары арасына кирип тулдылар. Ул дугаланып сикереп торды һәм эрерәк, соңгы ярчыклар яңгыр астында канауга барып капланды. Тагын хуштан язды. Безнең гаскәрләр 2нче көнне генә һөҗүмгә күчтеләр һәм бик каты яраланган, теткәләнеп биткән, ярым üşегән лейтенантны табып алып, кыр госпиталенә узаттылар. Нинди көч, кудрәт саклап калды аның җанын. Үз өстенә йөкләнгән бурычны ахырына үти алмавын тою гәрлегеме? Әллә туган ягын, йортын тиңдәшсез сагынуы чыдамлык өстәдеме егеткә? Һәм ул байтак көннәр үткәч кенә, 17 гыйнварда Варшава азат ителеп, безнең гаскәрләр фашистларны тоташтан куа барганда, февраль башында гына аңына килде. Аны бүтән яктан гипска төрделәр һәм сөйләшүдән катгый рәвештә тыйдылар. Ул үзенең ничек монда килеп эләккәнен дә, селкенмәслек итеп ник чылганганын да, гомумән госпиталь караватында нилектән ятуын да аңламый иде. Үз исемен дә, телен дә оныткан иде. Яралары кытычкыч иде. 4 кабыргасы умырылган. Пуля 2 җирдән кирип тәнне үтеп чыккан. Тәнен тишкәләгән ярчыкларның саны исәбе юк. Ярчыкларның кайберләре арка сөягенә кагылып киткән иде. Исән калды дип авыз тутырып әйтергә дә кыен. Яралының сулышы чак-чак сизелеп тора иде. Тагын 2 айдан ул иҗекләп русча сөйләшә башлады. Сүздән аның кем икәнен дә, милләтен дә белерлек түгел иде. Аның янына украин яралысын китереп карадылар. Үзбәк, казак егетләре дә үз телләрендә эндәшеп бактылар. Габдулла аларның берсенә дә җавап бирмәде. Ул үзенең көнлек сөйләшү нормасын ярты-йорты русча 5-6 сүз белән тутырып куя иде. Егет 32 кило авырлыгын югалтып, чырага охшап калды. 20 яшын тутырып чыгып киткән тап-таза егет, гипс биләүдән гәүдәсе бөкрәйгән, муены кыйгайган, бүтән җире яра эзләре белән чуарланган, ярым телсез, хәтерсез, исемсез, милләтсез җаниясенә әйләнеп килеп чыкты. Рухы һәм кайнар җаны исән иде чылам татарның. Аның яшисе килә иде. 6 ай тоткынлыкта тилмергән тән дава хәрәкәт кирәклеген кайдан төшенгәндер. Габдулла йокыдан уянып, йокыга киткәнче хәрәкәтләнде. Мамыкка әйләнгән мускулларын бер катырып, бер йомшартып, кул аягын йөртергә әзерләнде. 46-ның язында, сугыш биткәнгә нәкъ 1 ел дигәндә, ул беренче тапкыр урыныннан кузгалды. Турып утырды һәм үзен ишек алдына алып чыгуларын үтенде. Шәфкать туташлары аны 2 яктан кочып тутып, һавага алып чыктылар.
Ям-яшел куе яфракларын күңелле лепердәтеп утырган карт тирәкләрне күргәч, аның туманлы башы әйләнеп китте. Ул үзен кычып тоткан туташларны этәреп агачка тотынды. Бармаклары җылы кайрыны сытып керергә тырышкандай агачка сыландылар, ләкин әле аның ябышып ук торырлык көче юк икән. Ул шайкалып түбәнгә иңә башлагач, кызлар ахылдашып аңа ташландылар. Габдулланың берсе өстә, берсе аста елтыраган күмер күзләреннән күз яшьләре кысылышып чыкты. Ул көчсезлегеннән, гариплегеннән гәрләнеп агачка капланып, сүзсез үкседе. Аңа ияреп, тыйыла алмыйча кызлар да елаштылар. Алар егетне ике яктан иркәләп кучалар, сөяләр һәм дөньядагы иң матур, иң кадерле иркә сүзләре белән аны юатырга тырышалар иде. Миленький ты наш, миленький. Хороший ты наш, умненький. Ничә айлар, еллар дәвамында кан һәм күз яше, үлем һәм хәлакәт кенә күреп гадәтләнгән Габдулланың күңеле тыйыла алмыйча ыргый, сикерә, әллә кайларга барып җитәргә тели. Аның койма янындагы яшел чирәмлеккә ятып аунысы, ялан аяк йөгереп китәсе килә, ә үзе биләүдәге көчсез сабый булып, ике кыз кочып эскәмиядә чарасыз утыра. Берничә көн һавага чыгарга шүрләп, кызлардан читенсенеп ятты Габдулла. Тагын уятка калырмын дип уйлады. Шуннан соң гына бераз тернәкләнгән кебек тоелгач, ишек алдына алып чыгуларын үтенде. Бу юлы аны бер туташ кына кычып алып чыкты һәм үзеннән читкә җибәрмәде. Карт тирәк төбендә чайкалып торуына 3 атна булды дигәндә, ул беренче мәртәбә ялгызы, култык таякларына гына ышанып чыгарга тәвәккәлләде. Башта озак кына баскыч тирәсендә басып торды. Аннан ярым бөкрәеп, уңга-сулга чайкалып, таныш тирәк янында теркелдәде. Җаны шушы агач тарта иде егетнең. Тирәк, аның йырмаш-йырмаш җыерчыклары бик тә таныш кебек иде егеткә. Кайда күрде соң ул нәкъ шушындый тирәкләрне? Төшендәме, өнендәме? Габдулла озак-озак күзләрен талдырып тирәкнең бутакларын, яфракларын өйрәнсә дә, үткәннәренең бер көнендә хәтерләмәде. Гомумән, үткәннәре булдымы икән аның? Хәтере юк. Ул сүнгән. Аның урынына шомлы туман киреп тулган иде. Агач кайрысын сыпырып торганда, аның кырыннан шактый өлкән яшьләрдәге солдат узып китте. Ул «Нихәл, батя!» дип эндәште. Габдулла тирә-ягына әйләнгәләп карады. Үзеннән башка берәү дә юк, димәк, карт солдат батя дип аңа эндәшкән. Шул көннән Габдулла ялгызы гына ишек алдына чыккалый башлады. Аның үҗәтләнеп, тешләрен кысып, ныклап, аякка басарга тырышканын күзәтеп торган врачлар куанышып бер-берсенә караштылар. Габдулла госпитальдә иң күп авыр яралар алган өметсез диярлек авыр хәлдәге булып исәпләнә иде. Аның бер кеме дә юк дип санала. Аңа хатлар да килми, үзе дә бер кемгә язмый иде. Аның исем-фамилиясе билгесез, тарихы караңгы. Аның тормышы, биографиясе шушы госпиталь бусагасын атлап кергән көннән генә башлана иде. Бу сәер, сүзсез солдатның яшәргә омтылышы, яшәргә, терелергә теләве бүтән яралыларга, ялгыз калган бичараларга бик тә шифалы йогынты ясаганын күреп, врачлар авыр яралылар белән сөйләшкәндә, аларны юатканда, дәртләндергәндә Габдулланы, аның язмышын мисалга китерәләр иде. Күрегез, сынмаган сөяге юк. Тәнендә тимер ярчыклары күпме калган, ә ул йөрергә өйрәнә, тырыша, диләр иде. Ипләп интектереп күз тирәләре җыелды егетнең. Җәрәхәт эзләре арасыннан күзләре элеккедәй балкып, янып карыйлар. Аны зиһенсез санап врачлар да, шәфкать туташлары да дөреслекне күз алдында яшермичә сөйләшәләр, аның исе китми. Ни әйтсәләр, шуны китек иреннәре белән ихлас көлемсерәп тыңлый, сүзгә катышмый, берәүне дә бүлдерми, кичә сөйләшкәннәрне бүгенгә ялгый алмый иде. Башта бүлмәдә радио юк иде, үткәрделәр. Хәзер һәммәсе дә соңгы хәбәрләрне йомылып тыңлыйлар. Илләрен сагыналар. Тизрәк терелеп йөрерлек хәлгә килгәч, өйләренә кайтырга ашкыналар иде. Үтә дә нык яраланганнар ята иде бу госпитальдә. Ара-тирә кемдер үлеп китә. Сабыр һәм күз яшьсез аны озаталар да оныталар. Мондагыларның хисләре тупасланган, зиһеннәре һәм аңлары катыланган иде. Монда ятучылар үз гомерендә әллә ничә тапкыр үлеп терелгән, чакма ташыдай каты җанлы батырлар иде. Бер көнне радиодан Польша турында нидер сөйләделәр. Варшава дип кат-кат кабатладылар. Түшәмгә карап чалкан яткан Габдуллага бу сүз бик таныш кебек тоелды. Ул үзенең Варшава юлында яраланганын томанлы гына исенә төшерде. Әнә ул карлы бозлы кырда ята, күктән кап-каты боз кисәкләре шыбырдап ява.
Шул ук кичтә, һич уйламаганда радиодан татарча концерт тапшырдылар. Матур моңлы тавыш Галиябану көйен җырлады. Габдулла башта көйнең сүзнең татарча булуында аңламады. Аңының туманлы болытында аппак нәзик бер сызык уянды. Тәнендә нидер кымшанды. Ак сызык кызышкан тәне буйлап аска-өскә йөгерә башлады да тынды. Җырны да, үзенең әсәрләнүен дә онытты Габдулла. Аң арасындагы ак сызык кына исән калды. Сызык көннән-көн зурайды, ачылды, аңа төс керде. Төсләр башта киселешеп чуалып йөдәттеләр, ниһаять алар бергә укмашты, төнәлде, түгәрәккә әйләнде. Бер көнне йокылы уяулы ятканда ул түгәрәк уртасында ата-анасын, җандай якын югары авылның биек-биек тирәкләрен, сугышка кадәрге мәчет манарасындагы тонык айны, зәйтүнәсен күрде һәм үзенең кем булуын искә төшерде. Сөендеме Габдулла? Моны раслау кыен. Сөенмәде бугай. Ул үзенең төзәлмәслек гарип, кыяфәтсез зат икәнен хәтере кайтканчы ук аңлап өлгергән иде инде. Дөрес ул шактый төз басып йөри башлады. Сулышалу иркенәйде, тәненә әзмәзләп ит кунды. Ләкин кунган итләр дә тәннең һәр ноктасындагы тирән уелган җөйләрне, шыксыз буразаларны яшерә алмыйлар иде. Яралар юылмый, бетми, бетәчәк тә түгел. Ул госпиталь мунчасына кеше юграк чакны чамалап, бер үзе генә барып йөри иде. Нигә яңадан туып маташырга? Нигә Габдулла исемен кабат алырга? Билгесез солдат булып калса яхшырак түгелме? Алда күз күрер тагын. Яшьлек үзенекен итте. Ул тамакка тазарды. Баш врач буйрыгы белән ашны-суны икешәр өлеш бирә башладылар. Егетнең хәтере кайтуы госпиталь хадимнәренә бәйрәм булды. Өеңә хәбәр итәргә кирәк. Өеңә дип сикерештеләр шәфкать туташлары. Баш врач Леонид Аронович җентекләп сак кына сорашты. Ата-анам бар дисең алайса, Габдулла. Хатының бар идеме? Хатын юк. Ә сөйгән кызың? Йөрәге тырпылдап куйды егетнең. Ничек дип әйтим икән? Аңлашылды, бар икән. Анысы әйбәт. Тик дөресен әйтим. Хатыным бар дисәң куанычлырак булыр иде. Ни куанычлы аның? Уртак тормышың әзер булыр иде, балаларың. Сөйгән кыз уртаклык түгелме? Леонид Аронович җавап бирергә ашыкмады. Бармакларын бүкләп саный башлады. Аякларын йөри, гәүдәң хәрәкәтләнә, көч җигәрен әкрен генә кайта. Хәлең тагын да яхшырыр дип ышанам, Габдулла. Күпме вакытлар үз исемен ишетмәгән егет чак кына елап җибәрмәде. Габдулласын Габдулла. Леонид Аронович юкка гына сорамады, хатының бармы дип. Ул гомерлек гарип гораба, күз киеге, ким кеше. Бу кыяфәт белән сөйгән кызың каршына ничек кайтмак кирәк? Кутсыз имгәк авылда кемгә кирәк? Кайтмаска. Рөхсәт итсәләр шушы госпитальдә хезмәткә калырга, үлгәнче шунда яшәргә. Гомере дә куян койрыгы кебек кыска калгандыр инде аның. Леонид Аронович, мин гомерем буе ширле булырмынмы? Дип сорады ул баш врачтан. 60-ларга кадәр сәламәт яшәрсең, Габдулла. Аннан соң ширеңнең кире кайту ихтималы бар, диде врач. Ни уйлаганын яшермичә әйтеп бирде. 60-ка? Көлүен оныткан Габдулла көлемсерәде. Мин 60-ка кадәр барып җитә аламмы? Җитәсең, диде акыллы яһүд. Җитәсең, егетем. Бүтән кешегә булай ышанып әйтмәс идем, аны әйтәм. Тамырың ныклыгын беләм. Тукымың таза синең, егәрле. Сиңа язмыш 100 еллык гомер биргән булган да, бер өлешен сугыш кисеп алган. Яшә. Ышанып яшә. Кстати, өеңә хат яздыңмы әле? Язам. Һәм Габдулла инде оныттым, инде кайтмыйм дигән югары авылга кайтырга җыенды. Ул бик ныгытып әзерләнде. Кемнәрне кайткач та күрергә икәнлеген күңеленнән кичерде. Ата-анасын ничегрәк юатырга кирәк буласын кат-кат зиһен иләге аша үткәреп сүзләр эзләде. Ахыр чиктә язмыштан узмыш юк. Ата-ана егетне кабул итәр, сыендырыр, бергә дә яшәрләр. Әмма туган илгә кайтуның үтә четерекле, моннан торып хәл итә алмаслык бер ягы бар иде. Ул Зәйтүнә. Дөрес, ул инде әллә кайчан кияүгә чыккандыр. Бәлки бүтән авылга төшеп югары авылдан күчкәндер дә. Андый чибәр кызны егетләргә кытлык заманда да ялгыз калдырмаслар. Үзе дә көтеп чыдамас. Сугыш тынганга еллар үтеп тә хәбәр хәтере килмәгән, эссез югалган кешегә өмет баглап, кем инде гомерен суга салсын? Шулай да Габдулла кайтып китәргә булды.
Леонид Аронович та күргән сайын «Кайт, сәламәтлегең ышанычлы» дип үгетләде. Аны госпиталь белән узатып калдылар. Сугышта ике аягын, бер кулын һәм сыңар күзен югалткан украин егете Гавриил Пакуль сыңар кулы белән аның аягын кочаклады. Күрсеннәр, Абдулка, алтын егет син. Әгәр синнән 100 чиерсәләр, иманнарын укыт. Беләм, көтәләр анда сине, беләм. Менә минем хәл генә, шитен. Пакульның хатыны моннан 1 ел элек алырга килгән иде. Ирен күргәч, карашы караңгыланды. 3нче тәүлектә билет юлларга барам дип чыгып китте дә югалды. Эзләттеләр, өенә кайтмаган, илнең берәр ягына качкандыр дип юрадылар. Габдулла сауыгып яткан госпиталь нәни шәһәргә урнашкан булса да, тимер юл буена вокзалга кадәр аны йөк машинасы белән төшереп куйдылар. Саубуллашып, ят юлчылар арасында бер үзе калгач, ул үз хәленнән үзе сәерсенеп, кайтып бараммы? Стеналарга ябыштырылган сары кәгазьләрне укып бетерде. Идәндә тып-тын чабышкан нәни балаларны күзәтте. Поезд килергә аз гына вакыт калгач, бер читтәрәк укмашкан солдатлар янына, үзе шикелле инвалидлар катына барып басты. Кем кая кайта, кайсы фронтта сугышкан, кайчан, ничек яраланган, гәп гел шул тирәдә бара иде. Агач аяклы, сыңар куллы, зәңгәр күзле кылчык кына бер әдәм Габдулланың үрә каткан гәүдәсенә карап нигәдер аны яратмады. Сорау арты сорау яудырып интектерергә тотынды. Габдулла теләр-теләмәсрәк җавап бирде. Варшава юлында каты яраланып, бүген генә госпитальдән чыгып, иленә кайтып баруын сөйләде. Кылчык солдат та, аның тирәсендәгеләр дә чак кына кәгеп алганнар. Битләре тимгел-тимгел кызарып чыккан, кәефләре шәбәйгән иде. Кабатлап сорадылар. Кайсы госпитальдән дидең син? Үзе яткан госпитальнең исемен атагач, кылчык солдат янындагыларга күз кысты. Анда гарип гураба ята ич, алдама, дип кычкырды. Нишләп алдым ди? Габдулла якынайып килгән поезд тавышын ишетеп, аркасындагы биштәр бавын тарткалады. Анда тома гарипләр ята, ә син күр, үгез кебек тап-таза, диде дә кылчык үткер йодрыгы белән Габдулланың касыгына китереп төртте. Ни булганын аңышмый калды Габдулла. Киселгән агач кебек идәнгә ауды, авызыннан күбек агып чыкты, күзләре калайланды. Ул арада буларны читтән күзәтеп торган, ике аягы да төптән үк киселгән матрос, 4 тәгәрмәчле нәни арбасын җәһәт-җәһәт тәгәрәтеп, Габдулла янына килеп җитте һәм илереп, "Солдат умирает!" дип кычкырды. Аның яшел тавышына читтәрәк торган гарипләр, сукырлар, аяксызлар, соңгы сулышында яткан Габдулланы урап алдылар. "Браток, не умирай! Шушы көнгә килеп җиткәч, ради бога, не умирай! Шыда, үлмә!" дип ялвардылар. Кылчык солдат күкрәген кулы белән түйгән аяксыз матроска кушылып елый. Алар бер туктаусыз "Не умирай, браток! Не умирай!" дип такмаклыйлар иде. Бу хәлне тамаша итеп торган пассажирлар, хатын-кызлар, бала-чага аларга кушылып төрле тавышларга елашырга керештеләр. Поезд килде һәм Габдулласыз гына китеп тә барды. Аны тиз-тиз хәстәрләп, озак атна айлар яткан госпиталенә кире кайтардылар. Тагын госпиталь. Тагын тынмас җан Леонид Аронович карамагында. Тагын бер артлы авырдан авыр 3 операция. Солдат тәненнән атна буе тимер ярчыклар чүпләделәр. Атна буена ул һушсыз ыңгырашып ятты. Әле поездлар ел дәвамында аннан башка гына үтеп торды. Төгәл 1 ел караватта аунады югары авыл егете Габдулла Сөләйманов. Аяусызланды, кырысланды. Нәк ел үткәч, билен тимер корсет белән ныгытып буып, аны иленә кайтарып җибәрделәр. Госпиталь ярым буш иде инде. Терелгәннәр таралышкан, үләселәр үлгән. Вокзалда да солдатлар азайган иде. Аның каравы бөтен почмакларны, пәке изеннән шадараланган эскәмияләрне, диваннарны балалы хатыннар баскан иде. Бала-чаганың ишлелеген күреп, Габдулла тирән һәм авыр итеп көрсенде. Аяз Гыйләҗев. Яра. Үзем. Кеше гомере үтә кыска. Сайыскан гомерен биргән дөнья адәм баласына. Кеше туа, исәя башлауга ук ул үлем,
әҗәл дигән хәтәр сүзләрнең серенә төшенә. Якыннарының, белешләренең бу дөньяны ташлап китүләрен күреп, ишетеп яши. Гомеренең шикләнгән икәнен, көннәрдән бер көнне үзенең юлы киселәсендә аңлый. Үләсен белсә дә, кеше бер чакта да үлем турында уйлап яшәми. Кеше җир йөзендә үлемсез мәгънәләр, мәңгелек барын белә, шулар белән юана, яшәешен бизи, онытыла. Кеше җир йөзендә үлемсез мәгънәләр, мәңгелек барын белә, шулар белән юана, яшәешен бизи, онытыла. Мәңгелек безнең изге җиребез, зәңгәр планетабыз. Мәңгелек безнең зәңгәр күгебез, мәңгелек нурлы кояш, ягымлы ай, гомеребезне бизәп, бәйрәм ясап балкыган сансыз исәпсез йолдызлар. Иделебез, сыгылмалы матур телебез, моңыбыз, Тукай, Сәйдәш. Безнең күңелләргә Бетховен, Шаляпин, Гриклар да иркен керә. Океан диңгезләр, елга дәрьялар, Кавказ, Кырым таулары да сыя. Алар да синеке, син кеше. Синең күңелең күпне тели, күпне үз итә ала. Жан диләр, йөрәк диләр. Татар халкы шулар уртасына күңел дигән серле дәрья урнаштырган. Кеше күңеле күзгә күренми, барлыгы беленми, әмма ул бар. Күңел кеше белән бергә туа, бергә ярала. Әле ул буш була. Тора-бара тормыш тәҗрибәсе, хисләр, тәэсирләр, мәхәббәт белән байый. Күңелнең буш калу ихтималы да бар. Бусы кеше өчен иң зур фаҗига. Кеше табигатендә мәңгелеккә омтылу хисе туганда ук салынган инде. Бала туа, йөрергә, йөгерергә өйрәнә, беркем әйтмәсә дә сурәт ясарга тотына. Кулына ни эләксә, күмер кисәгеме, ак бурмы, чыбык кисәгеме, стенага, мич акшарына, урам комына, яр балчыгына, ак кәгазьгә иң әүвәл кеше сурәтен сызгалый. Йорт рәсемен төшерә. Кыеш-мыеш була аның йорты. Тәрәзәләре авыш-авыш, морҗасы кыек, морҗадан чыккан төтен ат койрыгы сыман таралып китә, мәгәр инде бу чын йорт. Йорт янында үзе. Бу йорт баланың яшәргә, тормыш итәргә, бәхет эзләргә омтылышы дигән сүз. Кеше яшәргә тели икән, мәңгелеккә омтылмыйча, чын тормышын кора да алмый. Мәңгелеккә омтылу аның канына, күзәнәкләренә сеңгән. Яши-яши шушы омтылыш аның күңеленә дә иңә. 4-5 яшьлек малайлар үзләреннән кичкенәләрне кыерсытырга гадәтләнәләр. Кызларның чәчен тарталар. Нәниләр ясаган ком тауларын ишәләр. Уенчыкларын тартып алып ваталар, кыралар. Тудыру, ясау, кыру, төзү белән янәшә үк кешедә җимерү, вату, җиңү инстинкты да туа. 7-8дә малайлар танк рәсеме ясый. Зәңгәр канатлы, кызыл йолдызлы самолетлар белән дәфтәр битләрен тутыра. Бу кинолардан күреп, китаплардан укып кара түгел. Кеше җаны җиңү дәгъвалый. Өстенлеген расларга омтыла. Өстенлекне алга куеп яши башлау да мәңгелеккә омтылу. Баланың кайсы инстинкты алгарак китәр, анысы тирә-якка бала яшәгән мөхиткә бәйләнгән. Хәреф таныганчы ук күп балалар исемнәрен язарга өйрәнәләр. Хәрефләрне кирле-мурлы куя-куя, тигезле-тигезсез юлга үз исемен сыйдыра бала һәм шуннан китә. Өй стенасына, урам тузанына, акшарланган мич кабыргасына, үсеп күкрәп утырган агач кайрыларына, кулына ни эләксә шуның белән исемен беркетә. Әле ул бу дөньядан кайчанда булса китәсен уйламый, әмма уянган күңел үз вазифасын төп-төгәл үти. Кеше, адәм баласы мәңгелеккә омтылганын белми дә кала. Әлегә бу омтылыш бердән-бер һәм дөрес чагылыш таба. Кайда да исемен беркетү юлы белән кеше үзенең барлыгын раслап, гомерен озайтырга тырыша. Шәһәр йортларына күз салыгыз. Бүтән йортларда диярлек Фәрид плюс Әминә тигез мәхәббәт дип сырланган. Бу ике җанның мәңгелеккә беренче талпынуы, чөнки Фәрид Әминәсез, Әминә Фәридсез тукымын дәвам итә алмаячак. Бала җаннары да инде бер-берсен эзлиләр. Күңел монда да акыллы киңәшен бирә. Уян, эзлә, тап, кушыл. Әлегә әнә шулай стеналарга исемеңне янәшә куеп та кушылырга мөмкин. Астарак, нык, эре хәрефләр белән Булат дурак дип язып куелган. Бу да мәңгелеккә омтылуның бер төре. Моны әлбәттә кыз бала язган. Ул: "Әгәр син мине вакытында эзләп тапмасаң, минем белән булмасаң, мине иш итеп нәсел тукымыбызны калдырмасаң, син юләр." Ямсыз яңгыраган ике сүзнең асылында нинди мәгънә һәм алдан күрүчәнлек ята.
Пәке ұшы белән исемнәрен теләсә кая сеңдергән егет җиләннәргә без ләгънәт укыйбыз. Шаян журналы андыйларны әледән-әле пешекләп тора. Әмма бу ярым кыргыйлыкның нигезендә яшәү омтылышы мәңгелеккә ашкыну яшерелгән. Кавказ, Кырым тауларында йөргәндә мин биек-биек текә таш кыяларның маңгаена майлы буяулар белән, ат буты хәрефләр белән язылган, әллә кайлардан кычкырып торган исемнәрне күреп шаккатам. Шунда менеп җитәргә кирәк бит. Буявын юнәтергә кирәк. Әле монда идән буярга таба алмыйча тинтерисең. Шунда бауга бәйләнеп, асылынып торып кыяга исемеңне теркәргә кирәк. Бүтәнчә менү юлы юк. Күпме мәшәкать чигеп, ничаклы интегеп, акча түгеп йөргән ул Паша-Машалар, Петя-Митяләрне дә әнә шул мәңгелеккә йөз тоту дәртләндергән. Алар шушы мизгелдә үз бурычлары үтәлде дип сөенгәннәр һәм күмәк бәхетне татаганнар. Күрегез, безнең исемнәр таш кыяның күкрәгендә калды, мәңгелеккә. Дөрес, буяулы кулларын тау чирәменә сөртә-сөртә чистарынганда, буяу үзләрен юарга керосин эзләп чапканда алар мондый сүзләрне әйтмәгәннәрдер. Әмма күңел төпкелендә канәгатьләнү, сөенеч һәм горурлык уянмый калмагандыр. Мәңгелеккә омтылыш нәтиҗәсендә адәм баласының күңеленә мәхәббәт иңә. Егет белән кыз бер-берсен эзләп табалар. Ир белән хатын дигән югары дәрәҗәне алалар. Мәхәббәт җимеше булып, мәңгелекнең иң ышанычлы дәлиле бала туа. Бала. Балага мәхәббәт. Аннан да бөек, аннан да татлы, аннан да рәхәт якты хис бармы бу дөньяда? Белмим, юктыр. Бала кеше яшәешенең якты, тирән мәгънәсе. Гади генә яшәгән, гади яшәргә әзерләнгән татар егете Габдулла күңелендә дәһшәтле нәфрәт беренче канлы сугышлардан соң ук уянды. Дошманга нәфрәт, үч алу хисе, дошманны күрә алмау мәңгелеккә омтылышның бер тармагы ул. Әле ышанучан гади акылы белән сугышның һәлакәт китерүенә йомгак ясап бирә алмаса да, Габдулла сугышның бик күп иратларының, адәм улларының мәңгелеккә барыр юлларын вакытсыз кисә торган афәт, гайре табигый хәл икәнлеген күңеленең бүтән дулкыннары белән тойды. Туган ил, идел йорт, туган халкың мәңгелек икән, фашист дәҗҗал әнә шуларны кырырга, көл итәргә килә. Синең нәсел-нәсәбеңнең, гомер агачыңның тамырына балта чабарга килә. Мәңгелеккә омтылышы көчле булган егетнең. Караңгы төн, өстә авыр шинель, аякта калын табанлы кирза итек, кулда автомат, аркада капчык, дөм кара елга өстендә көймә койрыгына снаряд төшеп ярылгач, ул салкын суга чалкан барып төште. Аушаудан мие томаланды, судан калкынды һәм дәү генә такта кисәгенең нәкъ уң кул якта булырга тиешлеген үзен мәңгелеккә турылаган күңел күзе белән күрде. Автоматын сул иңенә күчергән иде, уң кулы буш иде һәм шул кул такта башына чытырдап ябышты. Күңел күзе. Нинди өметле, якты сүз тапкан татар халкы. Күңел күзен күрмәсә маңгай күзең ботак тишеге дигән. Маңгай күзе дә нинди үткен, нинди җитез. Күңел күзе янында ул гап-гади ботак тишеге генә икән. Күңел күзе мәңгелеккә омтылыш күзе ул. Шинель манмасу булып аны аска сөйрәде, төпкә тартты. Як-якта снарядлар ярыла, елга кайный, кемнәрдер илереп-илереп дөнья белән саубуллашалар. Кайда уң, кайда сул белерлек түгел. Су кутырынып бөтерелә, йолка батыра, Габдулланың күңел күзе туры юл сайлый алды. Ул берәр потлы итекләрен чак сөйрәп, ярга чыгып егылды. Әллә ничә снаряд бер юлы тиеп танкны бүтән яктан ут камалаганда, иптәшләре үлеп калганда, дөрләп янган килеш ул танктан чыга алды. Күзең ничек янып пешмәде икән дип шаккатты соңыннан врачлар. Таң калды. Күз. Малай чакта дустым әтәч Ибан белән мунча ишеген мәрә ясап, бакыр көпшәле наганга шырпы күкерте һәм дары тутырып, атыш ярышлар үткәргән идек. Ибанның күз астына наган көпшәсенең кыйпылчыгы китереп бәргән иде. Күзне фәрештәләр саклый дип аңлатканнар иде әпши карчыклар бу хикмәтле хәлне. Фәрештәләр түгел, маңгай күзендә күңел күзе саклый. Таныкны ничек ача алганын, ничек чыкканын Габдулла белми, хәтерләми. Иссез үнсез иде ул хәтәр мизгелдә егетебез, әмма бу мизгелдә дә аның күңеле җитәкчелек иткән. Тимер чыдамыйча иреп акканда, курыш кайнаганда ул аны өскә чыгарга өндәгән, көч биргән.
Башня капкачының снаряд шартлауынан ашык икәнен белдергән, сул җиңе белән күзен томаларга боерган, чыгуга атып йыкмасыннар өчен чылбыр тирәсенә йылышырга кушкан. Дөрләп янган гәүдәне шунда ук калкытып, кар тулы тирән канауга илтеп ташлаган. Кеше логик акылы белән буларның берсен дә аңламый, аңлата да алмый. Гайры табигый очракларда кеше ихтыярына күңел тулаем хуҗа булып ала. Мәңгелеккә ифрат тугры күңел адәм балаларын бик күп бәләләрдән куткара, бәлә-казалардан йолып ала. Сөләйман бабайның капка турындагы уйларын хәтерлисезме? Аның күңеле дә шушы капкадан узакламый чыгып китәсен сизенә иде. Ул чыгып китә икән, кемдер кайтып керергә дә тиеш. Шулай булмаганда изге мәңгелек чылбыр үзелә. Әгәр берәүнең дә кайтып керәсенә ышанмаса, ул яңа капка турында уйлый алыр идемени? Бәлки разыясы акылга килер, көтмәгәндә авылга кайтыр. Сөләйманның күзе мәңгегә йомылганда, якты дөньяга, югары авыл тирәләренә, изге чишмәгә, йомры ташка аның акылы белән, аның күңел яктысы белән карар. Зөләйха әби ак майын язып битерде дә, ялгышып аны сары май итеп иретеп алды. Гаҗәпләнде, үзен тинтәк дип сүкте. Асылда монда да ис китәрлек эш юк иде. Зөләйха да иртәгәге көне белән яши иде. Тормышы бүген белән шикләнмәс, иртәгә дә көн булыр. Шул иртәгә аны да ипләп кенә мәңгелеккә илтер дип ышана иде. Сулы кыймагы пешереп, сары май белән мул майлап Габдулласын сыйлыйсы килә иде аның. Акылы белән ул моны күз алдына да китерә алмады, әмма күңел түренә мәңге китмәскә урнашкан Габдулла әнә өстәл янында утырган да, майга манчый-манчый кыймак ашап утыра. Сөләйман карт җиз төймәләр белән бизәлгән дигәнен берәүгә дә бирми, һаман саклый. Ат чабышларында катнаша алмады Сөләйман. Чабышка атлары булмады. Ул һаман үзе башкара алмаганнарны да Габдулласы үтәр, башкарып чыгар, ул өметләнгәннәрне тормышка ашырыр дип көтә иде. Әдипләр күбрәк аналарның балага булган мәхәббәте хакында язалар. Әти кешеләр янәсе кырыс була. Алар дөньяга менә чумып яшәп, гаиләдә тәрбия эшләренә катнашмыйлар, бөтен авырлык аналар җилкәсенә төшә дип раслыйлар. Алаймы икән? Алаймы? Буш күңелләр була, таш күңелләр очрый. Ләкин кайнар җанлы аталарның балага мәхәббәтен сөйли алырлык, аңлатырлык кодрәт тә, сүз дә юк. Сөләйман картның Оланым дип калкып ныгып килгән ак каенны назлаганын гына бер күрсәтергә иде сезгә. Сөләйман балаларының өчесен дә тигез күрде. Керсез мәхәббәт белән яратты. Зөләйха моны белә иде. Ул картын балаларын сөйгән өчен дә яратты бугай. Сөләйман аңа бер мәлне: "Бар да булды, сиңа әйтәм. Ачлык, ялангачлыкны да, бәхетне дә татыдык. Бала сөеп кенә туеп булмады", дигән иде. Ил агасының унык көтә башлаган мизгеле җиткәнен белдерүче уй иде бу. Олы уй, чын уй, матур уй иде. Нишләсен Зөләйха? Ни әйтсен дә, ни дип картының күңелен юатсын? Килен булып төшкәч, шактый вакыт бәбәйгә уза алмады. Бәбәй ярты бәбәй ташырчагы кысыр үтте дип әйтергә ярый. Тапканнарының да икесе дөрес булмады. Өченчесе, уланнары канлы кырларда югалып калды. Габдулла. Дәвамы. Ул ашыкмыйча гына озын үрдән төшеп килә. Петровка спирт заводыннан Сарсазга торфка баручылар аны 2 юл чатына кадәр утыртып кайттылар. Ул чатта төшеп калды. Аның арбадан көч-хәл белән ябыша төшүен күргән олаучы: "Абзый, бик гөнчыгансың, карт кешегә юл авырдыр, әллә югары авылга кадәр генә илтеп куйыммы?" дип сорады. "Ипләп кенә барып җитәрмен, аннан күз күрер", диде Габдулла сиздермичә генә корсетын рәтләп куеп. Петровкага кадәр Габдулланы бөгелмәгә спирт илтергә барган атлылар утыртып кайткан иде. Үзенең кайдан, кая кайтуы турында олаучыларның берсенә дә белдермәде ул. Сөйләшмәскә гадәтләнгән солдат сорауларга елмайды, әмма җавап бирмәде. Ул ачылып китмәгәч, юлдашлары да төпшенергә яхшысынмадылар. Чырае бигрәк куркыныч иде сәер солдатның. Атлар борылып караганда Габдулла пушынып фикер йөртте. Әллә алар да курка инде миннән? Менә ул кузаклары тугайып килгән бурчак басуын урталай ярган туры юл белән төшеп килә. Монда җирнең һәр карышы аңа таныш. Авылга җитәрәк чакрым баганасы бар иде.
Ул юк, чиреп аугандыр. Уң якта таулар, Кызыл Яр, арырак, аларның ындыр турларында тауда киң авызлы тарлавык, изге шишмә, йомыры таш. Шуал күпере ягасындагы ике ярдагы тупыллар, таныш яклар. Ул шушы таныш якларга ят кеше булып кайтып килә. Күкрәп торган егет булып чыгып киткән иде. Әкиятләрдәге дию пәрие каргап бузган ямсыз бер карт кайта. Бала юныннан гына торган аппак мамык чәчле бабай кайта. Госпитальдә чакта да, кайтканда да аны бер туры сорау газаплады. Кемлеген белдерергәме, юкмы? Хайран вакыт узды. Өйдә дә, авылда да аны үлгән дип санарга күнеккәннәрдер. Кайгы ил белән килде дип юаныч та тапканнардыр. Һәм шул чакта кайгы яралары әзмәз ялганганда гомерлек гарип имгәк булып кайтып кирсен әле. Чыдармы ата-ананың йөрәге? Картларның калган кыска гомерләренә өстәмә газап китермәсме Габдулла? Габдулланың күңел күзгесе хәзер айрата сак, сизгер, бер ялгыш караш та аны шәлпәрәмә китерәчәк. Кайтыргамы? Кайтмаскамы? Авылларының урамына кергәндә, бу сорауларга җавабы әзер түгел иде әле Габдулланың. Иң очтагы йорттан, Сунарчы Айтуган йортыннан өйрө белән бурзайлар өреп чыкты. Алар ярсып һау-һаулап аны бераз озата бардылар. Танымадылар, дип сыкранды күңел. Һәм аңа яңа уй иңде. Әгәр әти белән әни таныса, калам. Юк икән, китәм дә барам. Капка яңа, әле тактасы каралмаган, кадак башлары күгәрмәгән, тап-таза имән баганаларга иленгән өр яңа урыс капка иде. Өйдә хуҗа бар икән, әллә разыялар кала икмәген тарсынып кайтып төшкәннәрме дип уйлады Габдулла. Капка тимере дә, баганага кагылган ат бәйли торган боҗра да таныш, йортта ат җигәрлек яшь кеше бар икән, һәм бу яңа уй, йортта яшь кеше булуы аны үркеткәндәй булды. Ул адымнарын тагын да агырынайтып, ишек алдына керде. Баскычта таралып сузылып яткан ялкау песи сыңар күзен чүт-чүт кенә ачып карады да, колакларын селкеткәч тагын йокыга китте. Тануымы бу, танымавымы? Баскычтан менгәндә корсет күкрәк читлеген изеп кергән кебек булды. Бусаганы атлап чыккач, ул туктап калды, тынычланды. Исәннәрмесез? Диде ул аңкавына ябышкан коры телен чак-чак әйләндереп. Икесе дә өйдәләр икән. Әтисе ян сәкегә утырып тезенә кайрак куеп пычак үткенли, әнисе тастыбал тотып кеше якка кереп барган җиреннән шып тукталып, керүчегә карадылар. Саумы, солдат? Әтисенең ак кашлары өскә күтәрелеп алды. Ул кара кәләпүшен төзәтеп, пычагын сәкегә куйды. Уз әйдә, түрдән уз. Күн итекләрне салыргамы, әллә шул килеш узаргамы? Карт белән карчык бусага янына басып тынып, йомылып калган сәер юлаучыга карадылар. Кем булыр бу? Хәерче дисәң, өстендә солдат киемнәре, гимнастерка, чалбар, башында кояшта уңып агарып беткән фуражка, капчыгы җилкәдә. Ни көтә ул, ник дәшми? Уз мусафир, утыр, диде Зөләйха, танырга теләгәндәй якынрак килеп. Керүченең гариплеген, кот очарлык ямсызлыгын күреп, ул чак кычкырып җибәрмәде, тыелып калды. Рәхмәт, рәхмәт. Габдулла биштәрендә салмыйча, ян сәкенең ишек катына килеп җиткән башына барып утырды. Каякларга юл тотуың, солдат, диде Сөләйман. Берәр яры барышмы, кайтышмы? Кайтыш, дип көрсенде Габдулла. Әллә кайтам, һич өйгә эләгеп булмый. Сугыш беткәннән бирле кайтып җитә алмыйсыңмы шулай? Шулай. Әйләнештән юл туры диләр. Һәм мин әйләнеп кермәгән госпиталь калмады. Җәһәннәмне күрдек, тәмуктә булдык. Инде җитешеп, өйгә кайтып барыш. Хуҗалар колакларын тыргыздылар. Әллә Сөләйманның эше җылынып китте. Кайтып җитә алмаганнар да бар диген агай. Дөнья бит, диде Габдулла туры сүздән тайшынып. Сөләйман аннан төплерәк җавап көтеп ала алмагач, ата-анаң бармысың, исәннәрме? Дип сорады. Зөләйха сизгер җан, юлаучы солдатның алар бусагасын тиктәскә атлап кермәсен чамалап, алгарак иелеп колагын ачып куйды, яулыгын тартыбрак бәйләде. Исәннәр дип беләм. Илгә кайту куаныч, көтеп турулары читен. Сөләйманның әңгәмәне һаман читкә кайыруы, турдан-туры Габдулла хакында сорашмавы
Зөләйханың жанын талқыды. Ул кат-кат тамагын кырып, "Син әйтәм!" дип эндәште. Көтүп тә арганнардыр инде, юкка чыкты дип тә беләләрдер. Ә безнең улыбыз югалды, хәбәрсез югалды. Изләтеп карадыгызмы соң? Изләтеп ни файда? Исән булса бер хәбәре килеп җитәр иде дә. Өй иче иссе дип әйтерлек иде. Килгән шәпкә аркасына дым йөгергән, хәзер тимер корсет эчендә тир агып, Габдулланың тәнен кычыттырды, авызы көйде. "Кая булай ашыгып кузгаласың, мусафир?" диде Зөләйха. "Барыр юлым байтак. Әнә әйтәсез ич, көтәләрдер." "Син әйтәм!" дип кабатлады Зөләйха üzülеп. "Пычагымны үткенлим, нигә икәнен аңышмыйм. Син кайтасыга икән, солдат. Хәзер тавык суям, аш салырбыз, ашыкма син. Әзмәс хәл җый. Күрәм талчыккансың. Моңа чаклы госпитальдә яткач, ай, саулыгыңны какшаткандыр сугыш. Исрәк шул, тамак янды." "Чәем хәзер кайнап чыга", диде Зөләйха. Габдулла тиз-тиз генә карашын аларга юнәлтте. Танымадылар. "Булса, салкын шишмә суы эчәр идем, бик салкынын." "Анысында хәзер ап кайтабыз", диде Сөләйман. "Шишмә ерак түгелмени? Монда, ындыр артында, тауда гына." "Рәнҗемәгез, үзем барып ичсәм дим. Сусадым. Шишмәләр сагындырды." "Нинди рәнҗү ди? Тик нигә интегеп йөрергә, карчык замат арасында алып кайта аны." Габдулла әнкәсенең нык бөрешкән гәүдәсенә карады. Карашын түбәнгә төшерде. "Мин үзем." Сөләйман белән Зөләйха ни әйтергә белмичә аптырап калдылар. Солдатның капкадан чыккач та уңга борылып туп-туры чуал яры буйлап, олы суга ышанычлы адымнар белән төшеп китүе хуҗаларның аңын бөтенләй югалтты. "Ата-анаңда танырлыгың калмагач, син монда инде ят кеше. Артык кеше, артык кашык", дип кыйналды Габдулланың җаны. "Көтәләр икән, алар үз улларын, Габдулланы көтәләр. Синең ише гарип гурабаны түгел." Йөнтәс яшел мүк белән тышланган сөйкемле вак ташлар арасыннан элекке кебек үк челтерәп гөрләп чуал ага. Тавышланып килә дә, олы су белән кушылгач сабырланып тынып кала. Өч яктан убылган уй кебек өч су бергә кушыла. Олы су булганчык. Чуал чипчиста. Таудан, йомры таш янынан тагын да чистарак, күз яшедәй саф су төшә. Басмага кергәч, ул гимнастерка якасын ычкындырып җибәрде. Агачлар нык үзгәргән, танырлык түгел, ешланган, куйырган. Ындыр артындагы агачлар да шактый исәйгән. Җиткәндер. Шушы урыннарны күргәч борылып кайтса да ярыйдыр. Ул басма аша чыгып, көч-хәл белән иелеп сыңар учына су тутырып озак кына ичте. Борылырга кирәк. Әткән кәсе әллә ни уйлар, куркып калырлар. Өтеп барышлый кирдә, иркенләп аңлашмастан шишмә суы эчәргә чыгып кит. Кызулык белән Габдулла саклыкны югалткан иде. Хәзер үкенде. Нигә дип су буйларына төшеп йөрергә иде? Хәзер нинди йөз белән кайтып кермәк кирәк? Әллә килгән үскәрәк тәменәргәме? Әллә яңадан кайта бу якларга, әллә юк? Чак кына җил иркенә бирелгән юаш тауларга әзрәк менәр дә төшәр. Ул ипләп кенә бер авырлыгын кулындагы шома таякка салып, сукмактан менә башлады. Менгән саен офыклар ерагайды, киңәйде, кызган һава хуш ис, җиләк исе белән тыгызланып тулган иде. Тәвәккәлләгән таш йоткан. Сулышы кысылып, йөрәге кагарга тотынса да, ул бер башлагач шишмә янына ук менеп җитте. Бөгелеп йомры ташка сәлам бирде. Бар икән әле, утыра икән. Шишмә башына барым дигәч, шып тукталды. Нәкъ аның каршысында яңа ел чыршысы кебек мул бизәлгән салпы яфраклы дәү зирек басып тора иде. Дөрес уенчыклар элмәгәннәр зиреккә, бутагы сайын шүпрәк элгәннәр. Гаҗәп, әле дә бар икән борынгы йолалар югары авылда. Элегелектән Габдулла үзен үзе белгәннән бирле сабан туе буласы көнгә каршы кичке ярауда, кояш нәкъ байып барганда җиткән кызлар йомры таш янына менәләр иде. Алар таш тирәсендәге агачларга ал, зәңгәр тасмалар бәйлиләр, чиккән кул яулык эләләр һәм җан сөйгәннәренең исемен атап, Тәңредән якын араларда шуның белән кавыштыруны үтенәләр. Сөйгәнеңнең исемен янәшәдәге кызлар ишетеп калмасын, әмма аны кычкырып та әйтергә кирәк. Хикмәт хәлләр була иде тарлавыкның азагында. 1 ел килгән кызлар була, 2 ел йөргәннәр очрый.
3-4 елга китсә, кызлар йомры ташны кочып елыйлар, сөйгәннәренең исемнәрен иптәш кызлары гына түгел, күкләр ишетерлек итеп кабатлыйлар. Бәби табалмаганнар да бу юлны буш итми. Каза күргәннәр дә баш урып килә, әйбер кара югалганда да йомры ташка баш уралар, вак-төяк акча ташлыйлар, ыбыр-чыбыр бала-чага шыпырт кына көмеш бакырны җыештырып китә. Габдулла бизәлгән агачка якынрак килде. Һәм эленгән нәрсә караларның бәбәй күлмәкләре икәнен аңлап арткарак чигенде. Бусы тагын нинди йола икән? Хатын-кыз күлмәге дә эленгән түгелме? Яулык та. Ул күз йөгертеп тирә-ягын караштырды. Һәм зирек төбендәге юка күләгәдә җәйрәп йоклап яткан хатын-кызны абайлады. Аяз Гыйләҗев. Яра. Габдулла белән Зәйтүнә. Йоклап яткан хатын-кызны күреп, кемнеңдер яшерен эшенә шаһит булгандай читенсенде Габдулла. Һәм шишмә суының аргы ягына үтте, куелыкка керде. Моннан йоклаучы үзе күренми, баш очындагы аппак юка чүпрәкләре генә нидер сөйләп җилфердиләр иде. Су эчәсе килү онытылды, ул маңгаен җыерып уйланырга тотынды. Шишмә башында йоклап яту түгел, хатын-кызлар япа-ялгыз йөрергә дә куркалар иде. Ни булган бу хатынга? Шишмә анасыннан ни сорап менгән? Үзе авырумы, баласымы? Сорарга менгән икән, ни дип ятып йоклаган? Мөгаен ширледер ул бичара. 4 ай буе баласы елаган, 4 ай дәвамында йокы күрмәгән. Биянага ярым дип, ирне карыйм дип җафа чиккән ананың кинәт шулай онытылып китүен Габдулла күңеленә китерә алмады. Бераз көтеп торды. Хатын кузгалмады. Бусы үкенечле иде. Габдулланың йомры таш белән, шишмә анасы белән бүтәнчәрәк сабыллашасы килгән иде. Күңеленең иң тирән, иң ерак почмагында, моңарчы аның авыр язмышын хәл иткәндә әле катнашмаган аулакта яшертен генә, нәни генә өмете бар иде әле аның. Хатын уяныр да кайтып китәр, көтимче бераз дип нәтиҗә ясады солдат. Арган иде. Бик читенлек белән генә тезләнде, таягы ярдәмендә утырды, талып гүләгән аякларын сузып җибәрде. Тәненә күптән татымаган рәхәтлек йөгерде. 1 минутка гына ул үзен биләүсез, төзек тәнле, йөгерек хәрәкәтле япь-яшь егет дип хис итте. Әллә бу изге урыннарның сихерле көче чыннан да бар инде? Өмет дигәннән өмете бар иде Габдулланың. Инде ул адәм чыдамаслык бәла казалардан, гарасатлардан башын исән алып чыгып, туган төбәгенә кайткан икән. Йомры таш белән шишмә анасы, аны танып бер мөгъҗиза, кирамәт эшләмәсләрмени? Аның баш очыннан гына су шәпчеге очып үтте. Якында гына су буена кунды. Сиртмә койрыгын тибрәтеп, күзләрен аңа төбәп, муенын боргалады, аңа карап торды. Габдулла, танысыңмы әллә кушкай дип эндәшергә теләде, күңеле тулган иде, елап җибәрермен дип курыкты. Мәмрәп йоклаган хатынны елап куркытырга ярамый. Шәпчек үзе адәм телендә сөйләшә башласа да, гаҗәпләнмәс иде Габдулла. Я ни булган инде аңа? Таныйм. Син үзебезнең Габдулла абзый иш, дип бер эндәшсә. Кош егетнең өметен көчәйтеп тиз генә очып китмәде. Узын койрыгы белән ярга суккалап һаман аңа якынайды. И шишмә анасы, и йомры таш, сездә шундый да кудрәт юкмыни соң? Я кайтарыгыз егет чагын аның, я җанын алыгыз. Сүндер җанымны дип инәлде егет шәпчеккә карап. Дәш ичмасам берәр сүз. Зирек төбен сарган үләннәр арасында мәмрәп пешкән кайын җиләге күренде. Ул җиләкнең иң пешкәнен, иң иресен үзеп алды да кошка ыргытты. Кул хәрәкәтеннән кош очып китте, җиләк шишмә авызына барып төште. Ар яктагы хатын да торып утырды. Ул да Габдулланы күрде, ләкин үз күзләренә ышанмады. Кеше кыяфәтендәге өрәк көпә көндез изге урыннарда нишләп йөрсен? Хатын йодрыклары белән күзен уа-уа каранды да үз җаена җырлап куйды. Габдулла аны шундук таныды. Һәм тану аңа көч, җитезлек бирде. Егет яшен тизлеге агачлар куелыгы арасына шуышты, яшеренде, юк булды. Әйе, бу ул иде. Монда кояш күзендә утырган тарлавыкта
Бүтін яктан җиргә кочак-кочак нур ишелгәндә түгел, дөм караңгы төндә, сөремле томан баскан юлларда, ялкын эчендә, су төбендә бер күз сирпүдә таныр иде аны Габдулла. Бик сагынган чакларда Зәйтүнәнең шәүләсе асыл чигеш кебек аның күз алдында җанлана торган иде. Чак кына да үзгәрмәгән. Бер генә күз төшерергә өлгерсә дә, ул Зәйтүнәнең тагында чибәрләнгәнен, тулышып киткәнен чамалады. Моңарчы бихисап мәртәбәләр дошман күзеннән яшеренә белгән, елның теләсә кайсы фасылында, җирнең теләсә ни нуктасында дошманны аш күзеннән яшеренергә өйрәнгән атаклы разведчик Габдулла бүген туган төягенә аяк баскач, җан сөйгәне, дөнья йөзендәге иң газиз, иң кадерле кешесеннән бердән-береннән посып утырырга тиеш. Юк, күренергә, Зәйтүнәне өркетергә ярамый. Бая күренеп абайлап өлгермәде кыз. Шәүләсен күрсә дә күзләренә ышанмады. Габдулла тавышсыз, шуыша һаман читкәрәк куелыкка керде. Тимер биләве күкрәген авыртырып кысса да ыңгырашмады. Зәйтүнәнең карашы чишмә авызына төште. Суның иң кайнаган җирендә акрын гына, кабаланмыйча гына эре бер җиләк тирбәлә иде. Җиләк агып китәргә ашыкмады. Әйләнеп тирбәлеп һаман йөзде. Җиләкнең һаман китмичә торуы аңа кызык тоелды. Зәйтүнә авызын тыя алмыйча күңелле көйли-көйли ботакларга эленгән чүпрәкләрен, бәбәй күлмәкләрен җыярга киреште. Җиләк тә пешкән икән, өзелеп төшкән икән. Әйдә, дустым, җиләккә, башта кызыл сандыкка, аннан тулыр чиләк тә. Җыярбыз, бер такта как куярбыз. Ул бер көйне дә җырлап бетерми. Икенче көй ялганып ага, өченчесен башлый, ә сүзләр үзенеке. Күңеленә ни килсә шуны җырга сала. Аның тирә-ягы бала чүпрәкләре, чишмәнең сабыр гына челтерәве, бөтен дөнья бүген моңнан гына тора иде. Бала керләре тупланган, кипкән, алардан тоташ хуш ис, җиләк исе, тарлавыкның ике ягына мул чәчелгән чәчәкләр исе, су исе аңкый. Шушы пак күлмәкләрне кигәч, сабыемның елагы узмас мәле дип, Зәйтүнә ялт кына ташка карады. Таш өстенә чуар канатлы күбәләкләр җыелып кунган. Йомыры таш чәчәк аткан кебек бизәлгән, җанланган иде. Елагы узмасмы? Зәйтүнәнең яшерен өмете шул иде. Шул теләкне белдереп ботакларга бәбәй чүпрәкләрен таратып илде, бер арада хәл җыярга да өлгерде, һәммәсе ул теләгәнчә булып чыкты. Беркем аның ниятен белмәде, берәү дә комачауламады, шаят теләге дә кабул булгандыр. Хәзер сабые янына ашыкса да була. Чишмә авызына иелеп карады. Җиләк һаман агып китмәгән. Һаман әйләнә йөзә. Зәйтүнәнең зиһене ачылды. Кемдер нидер ялварып чишмә анасына татлы ризык бүләк иткән. Бая Габдулла күргән чәчрәп торган җиләк тәлгәшләрен ул да күрде. Тарлавыкны сискәндереп көлеп җибәрде. Менә тиле, нигә көлде диген, монда көләргә ярамаганын беләйш. Хәер, кем күрә аның көлгәнен? Кем ишетә? Койрыгы белән җиргә нидер сөйләп, су читендә шәпшик йөри. Якын тирәдә хәвеф, кеше мазар булса булай кинәлеп йөрмәс иде кош. Ә кошларның үзеннән, бәбәй әнисеннән курыкмаганын Зәйтүнә белә иде. Ул уч тутырып җиләк җыеп алды да чишмә авызына килде. Аркылы тактага басып, вак ком бөртекләре уйнашкан төпкә карады. Җиләкләрне берәм-берәм суга ташлады. Йомры таш, бусы сиңа. Чишмә анасы, бусы мәмрәп пешкәне сиңа. Изгеләр куышына атапта җиләк салам. Тыныч булсын, авызын беркем ачмасын, җирдә давыл чыкмасын. Бусы Хәлилемә, улыма 1, 2, 3. Тәңрем, гомерен озын ит баламның. Илләр имин, дөньялар тыныч булсын бүрек. Улымның баш очында яшен кылыч уйнатма, аны туган җиреннән аерма. Тын тарлавыкта яшь хатынның һәр хәрәкәтен, ымын, сүзен ап-ачык ишетеп торган Габдулла бармакларын үзле дымлы балчыкка батырып, үрсәләнеп йылый иде. Йылаганы тышка чыкмый, тамырлары буйлап ичкә, күңелгә таба йөгерә иде. Бала чүпрәкләре, бала күлмәкләре. Разведканың югары математикасын тапкырлау җәдвәле кебек үзләштергән, һәрбер вак төяктән нәтиҗә ясарга гадәтләнгән Габдулла мондагы хәлләрне дөп-дөрес аңлады. Әйе, Зәйтүнә кияүдә. Аның Хәлил атлы улы бар. Улына яхшылык сорап монда кадәр килгән. Бу исем хәлсезләнгән йөрәкне бераз кузгатып алды да, таралырга өлгермәгән хәтәр уйлар тагын әйләнеп кайттылар. Хәзер монда чыннан да озак юанырга, мавыгырга ярамый.
Белергә теләгәннәренең һәммәсен дә белде, әти-әнисе исән, Зәйтүнә кияүдә. Тик бер нәрсә үтә дә сәер иде. Нигә менеп китте ул йомры таш янына? Зәйтүнәнең монда икәнен аңа кем белдерде? Аның тауга менәсен белеп килгәнме Зәйтүнә йомры таш янына? Уйлар йомгагын сүтә-сүтә, Габдулла бер мизгелгә генә сизгерлеген югалтты. Ул Зәйтүнәне соңгы кабат күреп калырга теләп сузылып карады. Казмамыгыдай аппак чәчен күрсәтмәс өчен фуражкасын батырып киде. Чырайына да күләгә төште. Зәйтүнә эшен тәмамлап кайтырга әзерләнгән иде. Кыштырдау ишетеп артына борылып карады. Алар күзгә күз очраштылар. Габдулла үз кыяфәтен Зәйтүнәнең күзләрендә күреп, артына тайшанса да, үтә күренмәле гаҗәеп көн яктысында яшь хатын Габдулланы аерым ачык күрде. Куркуы тән тутышына күчте. Күзләре шар булып ачылды да ябылмады. Ярым ачык иреннәреннән, тешләреннән кысылып чыккан "Ходаем" дигән үзәк үзгеч бер сүз ишетелде. Габдулла ягымлы да әрнеткеч тә бу сүзне ишеткәч, сикереп торырга теләде. Чайкалып китте, таягы кулыннан төште. Зәйтүнә бөтен көчен җыеп аның янына барып җитте. Ике кулын сузып аңа турырга булышты, иелеп җирдән таягын алып тоттырды. "Рәхмәт, сеңелем", дип пышылдады егет. "Сез кем буласыз соң?" "Мусафир мин, солдат. Авылыма кайтып барам. Су эчәсем килде дә." "Безгә керегез, абый, чәй куярмын." "Сезгәме?" "Олы Мөхәммәд дигән кешенең килене булам мин. Безнең өй әнә тегендә." Ул кулын сузып авыл уртасындагы бер түбәне күрсәтте. Хәтеренә Хәлиле төшеп, күкрәге чәнчешә башлады. Сөт тулган имиләре сулкылды иде. "Юк, юк, рәхмәт. Мине көтәләрдер. Булай да озаграк юандым." Габдулла маңгаена бәреп чыккан бөрчек-бөрчек тирләрен кул аркасы белән сыпырып, моңаеп кына сукмакка таба карады. "Булышыйммы, абый? Менүен менгәч төшәрмен дә әле. Рәхмәт, сеңлем." Зәйтүнә берсенә бала керләре тутырып, икенче чиләгенә су алырга да онытып сукмакка керде. Алга-артка карамаска тырышып, вак шуер ташларны тәгәрәтә-тәгәрәтә төшә башлады. Күк әлегәчә чалт аяз иде. Әллә кайдан тау артыннан адашып килеп чыккан иләмсез булут хәерченең алама чикмәне кебек җилфердәп агып килде дә, кара күләгә булып тау өстеннән тиз-тиз шуышып узды. Җил исте. Зирәк әрәмәсе саңгырау гына гүләп аны узатып калды. Ул ялт кына борылып карады. Теге гарип ике кулын канат итеп алга ташланган. Очып китәрдәй булып аңа таба сөрлеккән иде. Зәйтүнәнең бу урыннан тизрәк качасы, тизрәк тау астына бушлыкка төшеп җитәсе килде. Өйдә тәмам югалтканнардыр инде аны. Биянасы елак баланы тәпәләп алмасын тагын. Кичен Кәримҗан эштән кайткач, кичке табын янында тагын сүз булачак. Баш бирмәгән киленгә бер-ике угын җибәрер Сафура карчык. Юлына аркылы таяк салдылармы ни? Ул кинәт туктады. Көянтәгә эленгән чиләкләр шылтырады. Аның яныннан гына чишмә агымында бәргәләнә-бәргәләнә мәмрәп пешкән җиләк ага иде. Таш араларыннан акса да бөтен, имгәнмәгән, төсендә ташламаган. Ул җиләккә карап бара башлады. Җиләк нәни тугайчыкка җиткәч, туктады. Әнә тагын берәү ага, икәү, өчәү булдылар, бишәү. Яшь хатынның күңелен иләсләндереп, көмеш суны кызартып канатып, йомры таш яныннан җиләк ага иде. Теге бичара мусафир үзеп-үзеп суга ташлыйдыр аларны. Теләкләре шул кадәр күпме аның? Әллә мәмрәп пешкән җиләкләрне каргышның илчеләре итеп аска озатып каламы? Кем ул? Нигә әйбәтләп сорашмады икән Зәйтүнә? Белешмәде, кая кайта, кайдан? Кемнәрне күргәндә, ниләр ишеткән? Аска төшкән саен су ныграк челтери. Салмак суга ияреп кып-кызыл җиләкләр ага. Җиләкләргә ияреп Зәйтүнәнең мең сорау белән чиләнгән уе ага. Тагын ни булды инде? Зәйтүнә туктауга, җиләкләр дә агудан туктыйлар. Я Рабби, юкла! Җиләк тукталганга гына туктала икән Зәйтүнә. Алар кузгалгач ияреп төшеп китә. Ул кабаланды. Басманы йөгереп кенә үтте, өенә кайтып кергәнче күтәрелеп карамады. Чабып мышнап кайтып керде. Өй алды җиләсендә гүнҗәлә таратып биянасы юн яза икән. Кырыс кына "Кояш төшлекне кайчан үткәнен беләсеңме?" дип сүз катты. "Хәлил уяндымы?" диде Зәйтүнә кичкә тынын алып. "Ни хикмәттер бүген йоклый да йоклый әле." Зәйтүнә урыныннан кубарылып, бишек янына ташланды. Ул кагылганга силә тирбәлеп алды. Ана иелеп тыңлап торды. Тыны бар.
Бала иреннәрен күңелле шәпелдәтеп аны каршылады. Шөкер һәм гаҗәп, Хәлил месни-месни йоклый икән. Юл буе аны озата килгән уйлар хәзер бер җепкә тезелеп сузылдылар да, Зәйтүнә бишек янына урындык китереп куеп, озак кына шаккатып исе китеп утырды. Төп сорау бер: кем булды ул сәер кеше? Узып баручы мусафир гына икән, нигә йомры таш янына ук менгән? Кайсы авылдан килгән? Сорауга җавап булып, бүген иртәдән бирле башыннан кичергәннәрне бер ноктага туплап җыярга кереште. Капкадан чыкканда кем дәшеп калды аңа? Нигә кир чайкарга шишмә узына ук менеп китте? Нигә бүген? Ник аны көпә-көндез йокы басты? Мәркә киткәндә йоклады. Теге кутсыз кешене ник очратты? Абау, күзләре. Юк. Бәлтерәгән хәлсез кеше күзләре түгел. Картныкы түгел. Нишләп йөрисең ул аларның йомры ташы янында? Зәйтүнәнең киләсен белгәнме? Әллә бер тылсым белән изге шишмә анасы ярдәмендә үзе чакырып китергәнме? Иртәдән бирле аның җаны нилектән ашкынды? Ахыр чиктә Хәлиленә ни булды? Ничек түзеп ята? Асты кыры, тавыш-тыны юк. Зәйтүнәнең теләге кабул булып, елагын шишмә анасы белән йомры таш алдымы? Хәлил кинәт шәшерә буянды. Өйне тутырып тавыш бирде дә тынды. Төш күрде дияр идең, 4 айлык сабыйга төш иңәмени? Баланың баш астын рәтләргә дип калкынса, Зәйтүнәнең исе китте. 2 кызыл туш нәкъ элекке кебек гөл чүлмәкләр арасына кунганнар да, сөенеш китергән сыман икәүләшеп Зәйтүнәгә туп-туры карап торалар. Ул улының юрганын рәтләп, мендәрен ипләп, бишек чүпрәген каплады да кошларга таба атлады. Кызыл түшләр курыкмадылар, китмәделәр. Кышкы шиллә суыкларда гына каралты кура арасында ялт-йолт җим эзләп килә торган кошлар ник килгәннәр бүген? Ул кошлар күрсен дип, баланың бишеген томалаган юка пәрдәне ачып ташлады. Күз алдында яшен яшнәгәндәй булды. Теге кеше, теге гарип, теге бишара Габдулла бит! Ул атылып ишек алдына чыкса, кызыл түшләр аның баш тирәсендә очарга тотындылар. Зәйтүнә үзен-үзе белештермичә, олы капканы кайрып ачып ташлады. Бианасы нык күтәрелгән итәген төшерергә дә онытып, аның артыннан чыкты. Ни кыланасың, килен? Урамга яланбаш чыгасың түгелме? Дип сорады. Кая барасың булай? Дип капыл сорарга кыймады Сафура. Ир бала тапканнан бирле Мөхәммәтләр йортында яшь киленең абруе күзгә күренеп ныгыды. Олы уллар, олы киленнәр аларга аерым бер хөрмәт күрсәттеләр. Нигә алай икәнен Сафура үзе дә төшендереп бирә алмас иде. Алай да кире борылып керергә, яулык бәйләргә туры килде. Шиксез ашкынса да улына күз салырга өлгерде. Хәлиле һаман йоклый, тигез генә тынала. Зәйтүнә каударланып капкага килде һәм шып итеп туктап калды. Бая үзе элеп кергән капка киң итеп ачылды. Ул сикереп чыккач та үзеннән үзе ябылды. Ул кая барасын бик яхшы белгән төсле туп-туры югары чыкка менеп китте. Капка баганасына чыгып сөялгән Сафура телсез калды. Сөләйман белән Зөләйха. Шәкүр кайтып, күңеленә шөбһә тутырганчы, соңгы өметен кисеп, Зәйтүнә кияүгә чыкканчы, ят мусафир килеп керсә, Сөләйман аңа бүтәнчәрәк карар иде мөгаен. Улының сүрән байгыш кыяфәтен үтеп кирип, Габдулласын таныган да булыр иде. Шушы 2 вакыйганан соң ул Габдулланы югалды, гаип булды дип санады. Күз нуры сүнде. Карашының җителеге бетте, аннары солдат киеме кигән кешеләргә туры карарга да кыймый иде шикелле. Карап ни файда? Сәер юлаучының интегеп кенә капчыгын салганын, таягының тук-тук өйалды идәнен тукмавын алар икәү, Зөләйха белән янәшә, колакларын торгызып тыңлап тордылар. Зөләйха аңа дәште. Сиңа әйтәм. Ни дигән ымы булды Зөләйханың? Карт, синең тавыгың кайчан казанга төшәр әле? Мусафир аны көтеп тормас. Тиз-тиз генә бәрәңге әршеп сөтле токмашкына пешерик мәллә дигән әрнүле сорауы иде бу аның. Соңгы вакытта Зөләйха таушалды. Сөләйманның ризалык авазын, үзең кара, сиңа әйтәм дигәнен көтеп тормады, күлмәк җиңнәрен тиз-тиз сызганып, 3-4 бәрәңге әршеде, казанга шау кайнар самавырдан су агызып, кече учакка ут тергезде. Капка ясагында калган коры имән йомычкалар авыр гына кабындылар. Зөләйха мич авызына ябышып учакны байтак күзәтеп торды. Ут арасыннан мусафирның янганнан калган шума зәңгәр су яңагы чагылып китте. Бу кыяфәте белән ничек гомер итәр? Сөләйман да тәмам аптырашта иде.
Аның аптырашы бір-ике генә сорауга сыйып бетмәгәнгә, ул ни уйларга, ни сорарга, Зөләйхасы белән ни киңәшләшергә дә кыймыйча, томана саңгырау аптырашта калды. Сораулар күңелдә туалар да сүнәләр. Сораулар бер-берсен йыгалар, үтерәләр, бәрешәләр. Тормыш тәҗрибәсе белгәннәр бөтенесе аста калган, зиһен кайтмаска таралган иде. Тавык суярга үткенләнгән пычагын тотып, ул янбакчага чыкты. Күп итеп суган кыягы кисте, берсен жәлләмәде, төбе белән йолкып чыгарды. Тамырга ияргән балчыкны озак итеп учында әвәләде, укроп сабакларын йолкып, шүгәләгән җирендә уйга чумды. Уйлары болытлы көндәге урман күле кебек караңгы, йогышсыз иде. Ул бәхетсез солдат турында уйлады. Кайтмый калганнар хакында уйлады. Ничек итсәң итәргә, мусафирны куна калдырырга кирәк. Мөгаен Габдулла да мусафир белән бер тирәдә дәваланып яткандыр. Адресны ул биргәндер. Безнең ындыр артындагы йомры таш белән изге шишмәгә барып, көмеш тәнкә сал, миңа саулык җибәрсеннәр дип үтенгәндер. Кайда яталар икән ул соңгыраннылар? Кайсы шәһәрдә? Сиңа әйтәм. Тәрәзәне куркып кына ачып Зөләйха аңа эндәште. Бу аның буламы укроп суганнарың дип сорау иде. Суганнар бер учта, укроп сабаклары икенчесендә, ул баскычка менгәч тукталды. Чуал ягына карап көтеп торды. Салмаган аш пешеп өлгерде. Кайда шулай узак юаныр бу солдат? Габдулла таудан бик акырын төште. Таягы булмаса бөтенләй интегәсе икән. Башта ул өйләренә кирип тормаска ниятләде. Әнкәй ясаган чәйне эчим соң бер дип уйлады. Анары тиз-тиз генә китеп барасы булыр. Чуал ярыннан урамга менгәндә ул Зәйтүнә турында уйлады. Олы Мөхәммәдләрнең килене. Димәк, мөгаен ул Кәримҗанга чыккандыр. Нигәдер исенә хатыны куркып качкан Хахол Пакул төште. Үзе белән палатада озак кына интеккән сукыр кыргыз Төмән байны хәтерләде. Дөм сукыр иде кыргыз. Аяк-куллары төзек күренсә дә, бөтен буыннары, бар күзәнәкләре сызлаулы иде. Буыннарына суык үткәргән иде Чабан Төмән бай. Төне буе ыңгырашып улап ята иде. Бер Габдулла түзә иде аның тавышына. Кыргызны җитәкләп мунчага алып бара, аркасын кат-кат чабып юындыра, күлмәк ыштаннарын кигертә иде. Кыргыз Төмән бай аны дусты санап, бер заман ачылып китте. Хатыным әйбәт минем. Начар булса кайтыр идем. Ә бу шамасыз яхшы күңелле риясыз хатын. Шушы хәлдә кайтып төшеп, нигә әйбәт хатынны рәнҗетергә? Тиз үлеп булса ярый да соң, озын гомерле булсаң нишләрсең? Юк, кайтмыйм мин диде. Кемгә дә тел ачмаган Габдулла авылда калган Зәйтүнәсен, аның яхшылыгын, матурлыгын хәтерләп, Төмән байны куәтләде. Мин дә кайтмыйм авылга, диде. Кыргыз сөенеп куйды. Карагым, гарип әдәм кемгә хаҗәт гуй, кемгә сыя, дип үзгәләнде. Аптырашкан картлар аны сагайып, әмма ичке бер җылылык белән каршы алдылар. Әйдүк, солдат, диде Сөләйман. Бара торгач шактый юандың. Таягың да аргандыр, хәл җыйсын. Аш әзер, тамак ялгап ал. Кире уйлаган юк, тавык кичкә әзер булыр, ә хәзергә сөтле тукмаш өлгерде. Тиз пешсә дә туклыклаш, әйдүк. Капка яңартып җибәргәнсез икән, диде Габдулла сәке читенә утырып. Капка яңа анысы, дип җөпләде Сөләйман, ләкин куанмады. Шишмәгез дә бик гүзәл урыннан чыга икән, диде солдат. Юлын таба алдыңмы? Дип сорамыйча түзмәде хуҗа. Таптым, диде сузып мусафир. Алайса менә шул, дип ялгады Сөләйман. Бүген бездә кун. Мунча ягып җибәрербез, өч яктан су ага, рәхәтлән. Барасы җиреңә иртән иртүк ат җигеп үзем узатырмын. Габдулла дәшмәде. Ул арада агач табакка салып Зөләйха сөтле токмаш китереп утыртты. Сөләйман бакырашка тотынды, калай тәлинкәләргә аш бүлеп чыкты. Тәмле исләрдән аш казаны баядан бирле котырынып сулкылдап торганга, Габдулла артыгын кыстатмады. Хуҗа "Җитеш, солдат" дип эндәшкәч, кашыгына тотынды һәм тәлинкәсенең төбе күренгәнче бер дә туктамады. Теге каһәр суккан ачы су бар иде, диде Сөләйман, җыланда сандык астында яшерелгән шүллине хәтерләп. Нәрсә ул? Аракы? Юк, диде Габдулла кистереп. Андый нәрсәләр бөтенләй ярамый миңа. Куллар җәрәхәтле ахры синең. Җәрәхәтле. Ә анда син йөргән җирләрдә калучылар бардыр? Кайда, госпитальдәме? Бар. Күп булмаса да бар. Төзәлгәннәрдән дә өйгә кайтмаучылар бар. Андыйлар да бар диген. Сөләйман белән Зөләйха бергәләп бер сүзне кабатладылар. Бар. Әзмәз ямаштырып, аларын инвалидлар йортына озаталар.
Нигә кайтмыйлар инде алар ягъни мәсәлән? Габдулла туры җавап бирмәде. Һәр кемнең үз җае буладыр андый чакта, дип кенә куйды. Сиңа әйтәм, Зөләйха дәште дә яулык чите белән авызын каплады. Бу аның белешче солдаттан йөргән якларында безнең Габдулланы очратмады микән дип инәлү иде. Бу сорауны Сөләйман әллә кайчан бирмәкче булып теле кычытып утырса да, мусафирның һәр сорауга сискәнеп китүе, җавап бирердән элек маңгаен җыерып интегүе генә аны тыйлыктырды. Аның каравы Зөләйха чыдамады. Балам, йөргән юлларыңда Габдулла Сөләйманов дигән егетне очратмадыңмы? Безнең улыбызны, дип сорады. Габдулла? Мусафир каушап, кашыгын өстәлгә куйды. Габдуллалар очрагандыр, мәгәр Сөләйманов дигәнен күрмәдем. Әгәр Зөләйха табынга якынрак утырса, мусафирның кашык тотуыннан, терсәген артка шиеп куюыннан, тагын байтак вак төякләрдән шикләнер иде. Кунакның кутсызлыгы, ямсезлеге бала йонлы башы аны читкә таба бора, карамаска мәҗбүр итә. Күз төбенә тыгызланып тулган яшьләре тамам дип үзмәс куркытып тора иде. Юлаучы кыстатмады. Үз өендә утырган кебек, ни куйсалар шуны яратып ашады, баллап-майлап 3 чынаяк чәй ичеп, ашап-эчеп торгач, тәрәзә аша ишек алдын күзәтте. Шуннан соң текәлеп үзеннән нидер көткән Сөләйманга таба борылды. Сыйыгыз өчен 1000 рәхмәт. Узак яшәгез. Ходай биргәне булыр инде, диде Сөләйман. Ак юл сиңа, мусафир, диде бәләкәй яктан Зөләйха. Аның күңеле тыпырчынды. Мусафирның буе, тавышы, күзләре кемне хәтерләтә соң? Нигәдер алар юлаучыны озата чыкмадылар. Зөләйха өйдә үк калды. Сөләйман болдыр башына тиклем чыкты да тукталды. Габдулла аскы иренен тешләп, таягына 2 кулы белән таянып, яңа капкага барып җитте. Күпме кайгыларда аккан, үз өстенә дөньяның шамасыз ярсуларын алган солдатның күңеле тыныч дип әйтерлек тигез иде. Исәннәр икән. Саулар. Ихаталар да ул көткәнгә караганда бүтән төзек, капка дисәң, урамында бер югары очны балкытып бизәп тора. Әгәр тормышта үзенә язганны таба алса, кеше кулына калмаса, үз көнен үзе күреп яшәсә, көннәрнең берсендә әлбәттә ул бу капканы тагын кагар. Аның өчен ни барысы үзен җиңү, Габдулла Сөләйманов булуын расларга кирәк. Сөләйман юлаучы артыннан капканы ябып калмады. Киез башмаклары белән идән тактасын лыштырдатып өйгә керде. Карчыгы чынаяк сөртергә дип алган шакмаклы тастымалын тезенә салып, сәке читенә чак эләгеп утырган иде. Картын күрүгә ул 2 тапкыр "Сиңа әйтәм" дип кабатлады. Беренче ымысырау булса, икенчесе тоташ иңрәү, ялвару яки өндәү иде. Ник әйбәтләп төпшенмәдең, улыбыз Габдулла түгел идеме соң бу адәм? Ни әйтәсең син, Сантый? Юк. Сөләйман җикеренмәде, кычкырмады. Тавышы бик түбәннән, бас төбеннән чыккан кебек тонык, көчсез ишетелде. Габдулла күпер өстенә менәм дигәндә туктады. Борылып килеп капканы япты. Шулай мәшәләнгәндә Айтуганның карт бурзайы чабып килде. Аның итеген иснәде дә күзенә карап койрыгын булгады. Таныды дип куанды Габдулланың күңеле. Эткә рәхмәт йөзеннән берәр нәрсә бирәсе килде. Кулын шалбар кесәсенә тыкса, аннан изелеп сытылып биткән җиләк килеп чыкты. Кай арада кесәгә тыккан аны Габдулла? Ул этнең арык санын сыйпады. Шул чагында аның муенына кемдер килеп сарылды. Габдулла, бу син бит, бәгырем, син бит. Зәйтүнә! Зәйтүнә югары чыкка менгәч, Сөләйманнарга барып керергә басмады. Көпер төбендәге карт тирәк астына яшеренеп, сабырсызланып, атлыгып көтеп торды. Теге сәер кеше кемгә керде икән? Кемнәрдән чыгар? Урамнан үткәне күренмәде. Әгәр Сарман ягына кире китмәгән булса, китмәс. Тавышка Сөләйман белән Зөләйха каптыр-куптыр ава түнә йөгерешеп чыктылар. Юлаучыны кысып кочаклаган Зәйтүнәне күргәч, бөтенесен аңладылар. Габдулла, ник дәшмисең? Син бит бу, бәгырем, кайттыңмы? Кайтып җиттеңме? Дип Зәйтүнә бәргәләнә елый, сөеклесенә иң кадерле, иң җылы сүзләрен әйтә иде. Миңа сөенергә ярамый, Зәйтүнә. Сөендермә син мине, диде Габдулла ялварып. Бая Зәйтүнә күпер төбендә яңа капка ачылганны көтеп тилмереп торганда, югары оч тып-тын иде.
Менә күрше капкалар шыгырдап ачылды, чуалда балык сөзгән малайлар юеш балагычларын селкетеп, борыннарын тартып күпер өстенә менеп тулдылар. Тегеннән дә моннан олылар килеп җитте, өнсез Габдулланы иң башыннан сак кына кочып, Зәйтүнә ишек алдына алып керде. Аларның баш очыннан пыр карлыгачлар очып үтте, җил исте, изгеләр куышын тагын ачканнар. Давыл кыян чыкмаса гына ярар иде дип хафаланды Сөләйман. Зәйтүнә һәм башкалар. Куллар өстәлдә. Түрдә Мөхәммәд. 4 улы, икешәр өстәлнең ике ягында тезелгәннәр. Бик сәер төш күрдек дип, олы кызы белән олы кияүе кичкә кырынгына кайтып төшкәннәр. Куллар өстәлдә, йодрыклар йомарланган, өстәл тулы йодрык, күзләр аста. Кулга килеп кунган чебенне куып җибәрүче дә юк. Кеше якта бала елый, тик бүген аны берәү дә ишетми. Беркем игътибар бирми. Зәйтүнә дә бишек тирәсенә атылып бармый бүген. Ул Сафура карчык суккан палас өстенә басып, идән уртасында тора. Бияна керә чыга йөри, иратларның шушы гади мәсьәләне дә тиз генә хәл итә алмауларына рәнҗеп, ачуына буылып ямсезләнгән, ирен читләре дер-дер калтырыйлар. Илдә булмаганны, әдәм рисваяна каласыңны көттә тор икән. Аның сукрануын изеп, Мөхәммәд бер генә эндәште. Җитәр сиңа, мырлама. Булай да баш инкегән. Шым булды Сафура. Бәләкәй якка керде. Нидер җимерде, аударды, җиз иләк тәгәрәп чыгып Зәйтүнәнең аягына тиеп ауды. Я Кәримҗан, диде олы абзый. Хатын синеке, син ни дисең? Олы абыйларының тәкъдиме барысына да җан кертеп җибәрде. Ие, Кәримҗан әйтсен. Эш анда калды, диештеләр. Моңарчы бу йорт нигездә абруйлы, актыккы сүзне әйтеп, соңгы хөкемне биреп утырган Мөхәммәд картта бүген тын, аның да анык кына әйтер сүзе юк иде. Эш төпче кулга Кәримҗанга кайтып калды. Мөхәммәд тә әйт, улым, дип ияген какты. Кәримҗан йодрыкларын язып бер калкынды да лып итеп утырды. Хатынына карамыйча гына: "Зәйтүнә, безнең хәлне аңлыйсыңмы, юкмы?" дип сорады. Идән уртасында баядан бирле буйык кына басып торган Зәйтүнә тыштан сабыр күренсә дә, аның иче тулы ут иде. Утны тышка чыгарырга һич ярамаганын ул аңлый. Ялгыш кызып китеп, йогышсыз, урынсыз сүз ышкындырса, дөрләп кабынырга әзер туганнар күтәрелеп бәреләчәкләр. Аны юк итеп аста калдырачаклар. Моңарчы юаш бызау сымаграк йөргән Кәримҗан да абыйлары җизниләре алдында кутырып китәчәк. Хәзер сүзне үлчәп, әллә ничә тапкыр иләк аша үткәреп кенә сөйләргә ярый. Әти, Кәримҗан, абыйлар, җизниләр, сез минем хәлгә дә керегез. Кәримҗан акылсыз түгел. Кемгә өйләнгәнен белеп өйләнде. Сугышка озатканда Габдуллага вәгъдәм барын белә идегез. Сөйләп күрсәттем. Кәримҗан, рәнҗемә, син бик әйбәт егет идең. Тугры ир булдың. Гаиләгез мине иш итте, мәгәр мин сиңа әнкәй сүзен сүз итебрәк чыктым. Хак, гомерлек ишем син дип белдем. Бусын да беләсең. Риясыз, саф күңелем белән синеке булдым. Гаепләмә. Мин бүгеннән Габдулла янына китәргә тиешмен. Бүгеннән үк. Аның хәле барыбызныкыннан да читенрәк. Язмышы безгә караганда яманрак. Шул сәбәпле ул кайтмый торган. Шуңа күрә үзен белдермичә әти-әнисе катыннан китеп бара иде. Моңа нинди көч кирәклеген аңларсыз дип ышанам. Ата йортыннан качарга әзер кешенең хәлен аңлатырга сүзләр җитәрлек түгел. Аны бүгеннән ялгыз калдырырга ярамый дип исәплим. Сез ничек уйларсыз тагын? Кәримҗанга үз ихтиярым белән чыктым. Мине беркем көчләп китермәде. Әмма киткәндә дә сезнең тулы ризалыкны алып, хәер фатихагызны ишетеп чыгып китәсем килә. Ил көн бар, тирә күрше йола гадәт бар. Берсе каршында да яман булып күренергә теләмим. Кәримҗан, мин синнән риза бәхил. Какмадың, сукмадың, юк-бар белән көнләшеп җанымны кыйнамадың. Мәгәр көне килде, Габдулла кайтты. Яшермим. Әгәр ул сау сәламәт кайткан булса, мин бүтәнчә уйлар идем. Әмма ул гарип, бичара. Мондый хәлдә мин аны ташлый алмыйм. Вәгъдәмә туры икәнемне чакыра соңарып булса да раслыйсым килә. Бала, нечкә тавышлы кеше җизни, бала дип кабатлады. Күзләр Зәйтүнәгә күчтеләр. Бәләкәй якта нидер ауды. Син ирнең асылы, Кәримҗан. Сау сәламәтсең.
Үзеңә тиңне тиз табарсың. Бәхетле дә булырсыз. Яратып алып кайткан хатыны сине бәбәйсез калдырмас. Габдулланы кем белгән аны? Рәнҗемәгез. Бәбәйне дә үземнән калдырмыйм. Өстәлдә куллар. Кәкрәйгән, бирчәйгән бармаклар, сынган, яргаланган кара кунган тырнаклар. Ике кул җитми. Рәшәйнең юл кырларында җир тырнаган солдат куллары. Кәримҗанның куллары сизелерлек калтырый, калтырауны куар өчен ул барабан кагып та ала. Нәсел тамырга хурлыгы төшәр. Арага тагын кеше кияүнең безелдәгәне килеп кысылды. Үзгәләнде Зәйтүнә. Иң курыкканы шушы сүз иде. Мәгәр әйткәне авыр, җитди иде. Хәзер кире кайтырга, борылырга ярамый. Монда калган тәкъдирдә дә Кәримҗан белән яшәүнең тәме булмас. Һәммәсен уйлап алды Зәйтүнә. Аның көчле, абруйлы Мөхәммәднекеләр белән шәкәләшеп чыгып китәсе килмәде. Габдулла белән алар монда яшисе. Габдуллага да авылда душманнар түгел, терәк кирәк булачак. Әгәр мин гарипне читкә тибәрсәм, моның хурлыгын кая куярбыз, диде ул аптырагач. Габдулла үзе ничек? Беләме? Диде Мөхәммәд киленнең нык торганын күреп. Белә, мин әйттем. Бүген үк синең янга күчеп киләм, гомерлеккә дидем. Ризалыгын сорамадым. Ничек сорыйсың анысын? Кашып китеп барганда тотылган җаннан ни сорыйсың? Вәгъдәбез бар безгә, шул җиткән. Йодрыклар язылып, куллар берәм-берәм төз өстенә күчте. Улы абый тирләгән ачык түшен шытырдатып кашыды, һәммәсе дә җиңел суладылар. Кәримҗан йомгаклады. Язмыштан узмыш юк, диләр Зәйтүнә. Син акылсыз хатын түгел. Габдулла белән бәхетле яшә. Аңлыйм, тормышың җиңел булмас. Зәйтүнә аның каршысына чүкте. Кәримҗанның кулларын эзләп тапты, рәхмәт әйтеп кат-кат үбәргә тотынды. Китапчарак бу хәрәкәтне яратып бетермәсәләр дә дәшмәделәр. Зәйтүнә бит ул, Зәйтүнә. Өй эше үзгәрде. Бияна сыкранудан тыелды. Улы абый мунчага беренче җыенды, җиз кумган тотып хатыны аңа иярде. Моңарчы басымчарак кына утырган кияүләр шәлдер-шүлдер нидер сөйләшергә керештеләр. Зәйтүнә үзе белән бер нәрсә дә алмады. Йомырташ яныннан алып кайткан төенчеген тотып, сабыйын түшенә кысып урамның нәкъ уртасыннан югары чыкка менеп китте. Хәбәр тиз үрләде. Бөтен йортлардан капка төбенә чыгып яшь хатынны күз белән узата бардылар. Әйбер караларны Габдулла төшеп алыр, диде ул, капка төбенәчә узата чыккан иренә. Габдулланың Мөхәммәднекеләр белән арасы якын булуын тели иде Зәйтүнә. Тормыш булай да авыр, алда тагын да читенрәк булачак әле. Урта урамны бер җайга узды. Тугашлар тыкрыгыннан югары оч башланды. Алар өче, Габдуллалар өче. Урта урам йортлары озатып калса, югары оч өйләре Зәйтүнәне каршы алды. Анда санда күкне терәгән тал тирәкләр әкрен генә гөжли. Сөләйман хафаланса да җил көчәймәде, киресенчә басыла төште. Очраганнар бил бөгеп аңа сәлам бирде, беркем аннан төнгә каршы бәбәй күтәреп кая булай җыендың син дип сорамады. Ачык тәрәзәләрдән, капка төпләреннән бәбәйләр елаганы ишетелә, олырак малайлар каз-үрдәк куып кайталар, үсмерләр шаугыр килеп кәшәкәл уйный. Хәлил дә елый, әнкәсе сабыйны уң беләгеннән сулына күчереп карый, иркә сүзләр әйтә, бала тыелмый һаман елый да елый. Җә улым, җә, йортыңа елап кайтып кермә инде. Капка ачык. Капка өр-яңа. Кадак башлары да шәшрәп, ялтырап тора. Ачык капка алдына алар өчәү чыгып басканнар. Ул аларның өчесен бер итеп күрде. Бер итеп. Габдулла чак кына алгарак чыкты, ике кулын сузып, баланы үзенә алды. Ни хикмәттер, бала шул минутта ук елаудан туктады, моннан ары бер чакта да еламады. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkiniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2018 ел.